6 бүлек. Инде икенче тәүлек эш пошыргыч көзге вак яңгыр сибәли. Һава салкынча дымлы. Яңгырга җибегән күмер тузаны матросларның аякларына ияреп коридорларда ашхана идәненә буялып кала. Көз гайрәтләнгән сайын матросларның эшләре катлаулана бара. Яңгыр суына җибегән швартов баулары шул кадәр авырайды, хәзер аларны сөйрәү җәһәннәм газабы. Өстәвенә суга чыланган бау бөгелмичә теңкәне корыта. Шахзуарзадә Манил һәм Сизальдан ишелгән баулар турында хыяллана. Андый арканнарга су сеңми икән. Яңгырда эшләгәндә эс чылана, юеш кием ката, иркенләп хәрәкәтләнергә ирек бирми. Юеш палубада аяк тая, аврал вакытында бик сак йөрергә кирәк. Ләкин эш авыр дип зарланучы юк. Киресенчә, эш авырайган сайын бердәмлекнең ныгый барганы сизелә. Хәтта Деремедведь белән Белаштанның бәхәсләшүе сирәгрәк ишетелә башлады. Деремедведь белән Белаштан йөк төягәндә палубага чәчелгән күмерне шлангтан юдыртып йөриләр. Эшләрен тәмамлагач, алар юеш киемнәрен кочегаркага төшеп илделәр дә җылынырга ашханәгә керделәр. Егетләрнең юеш чәчләре моңгайларына ябышкан. Күз ясларында кара таплар барлыкка килгән. Арыганнар. Шәй ясап китеримме дидем мин, аларны кызганып. Шәйләп утырырга без карчыклармыни диде Деремедведь. Берәр төрле эшне җылыта торган нәрсә йотасы иде. Эшне җылыту өчен шәйдән дә әйбәт нәрсә юк инде дидем мин. Эчсәгез, компот китерә алам. Анысы ярый диде Белаштан. Мин камбуздан әйләнеп кергәнче, матрослар арасында бәхәс кызып өлгергән иде инде. Егетләр урыннарыннан күчеп капма каршы утырганнар, сугыш әтәче шикелле бер-берсенә очып кунарга торалар. Мин аларның алларына 2 стакан компот китереп куйдым. Дөньядагы иң кыйммәтле нәрсә дуслык, диде Деремедведь. Туганлык дуслыктан кыйммәтрәк, диде Белаштан. Өлкән штурман белән доктор чисталыкны тикшереп йөриләр иде. Алар ашханәгә кергәч, Деремедведь сорады. Карл Янович, дөньяда дуслыктан да кыйммәт нәрсә юк бит, әйеме? Дуслыкның төрлесе була, диде өлкән штурман. Ресторанда рюмка чәкештереп исерек баштан дуслашуның поты бер тиен. Борис Яковлевич, дөньядагы иң кыйммәт нәрсәне атагыз әле, диде Белаштан. Бу турыда Шәрыкның бер бик кызык риваяте бар, диде Левицкий. Шаһның узак көтеп алган бердән бер малае туу хөрмәтенә яраннары аңа дөньядагы иң кыйммәтле нәрсәне бүләк итәргә тиеш булганнар. Шаһка ат кадәр алтын, әллә нинди кыйммәтле асыл ташлар, инҗе мәрҗәннәр китергәннәр. Дөньядагы иң матур кызларны бүләк иткәннәр. Шаһның күңеле булмаган. Чөнки аның алтыннары да, асыл ташлары да, шибәр җарияләре дә күп икән. Бер ярлы кеше шушы хәбәрне ишетеп калган. Ул көнне аңа хатыны кырдан җыйган башак оныннан ипи пешереп биргән булган. Ярлы шул ипине алган да шаһ янына юл тоткан. Аш булганга ул тиз арыган. Бер шишмә буена җиткәч, ял итәргә утырган. Тамак ялгамасам барып җитә алмам. Бер генә кабым булса да ашыйм әле, дигән ярлы. Ипи аңа шул кадәр тәмле тоелган. Яртысына җиткәч ул әйткән, бүләккә ярты икмәк илтү әдәпсезлек саналыр. Аша битерим инде. Ашагач, ярлының су эчәсе килгән. Шишмәдән ятып су эчсә, су ипидән дә тәмлерәк тоелган. Тукта, дигән ярлы, мин шаһка дөньядагы иң тәмле нәрсәне бүләк итим әле. Ул түбәтәенә салып шаһка су илткән. Башта шаһны мыскыл итеп йөрисең дип, ярлыны асып куя язганнар. Җентекләп карагач,
хакимнәр ярлының бүләгенең дөньядагы иң кыйммәтле нәрсә дип тапканнар. Сез, егетләр, вакытыга кадәр ял итеп алыгыз, диде өлкән штурман. Ял итәсе урынга аяктан егылганчы бәхәсләшәсез дә, вакытыда торганда карапны юньләп курста тота алмыйсыз. Бу сөйләшүне Кызыл Почмак ягыннан штурман Лохмачев тыңлап тора иде. Аны күргәч, бригаз докторга: "Әйдәгез, артелканы карап чыгыйк инде. Мин хәзер тәэминат бүләгенә заявка язарга утырам", диде. Зеремедведь белән Белаштан да чыгып киттеләр. Без икенче штурман белән икәү генә калдык. "Күнегеп буламы соң, иптәш Рахманкулов", диде Лохмачев яныма килеп утыргач. "Күнегелә инде", дидем мин. Икенче штурман сөрмәле зәңгәр күзләрен миңа төбәде. Малайлар сөйлиләр, аны ни өчендер институттан куып чыгарганнар икән, диләр. Мин сине 7-не дә бетермәгәнсеңдер дип йөри идем. Бу кешенең күз карашы сабыйларныкы шикелле мөлаем һәм эчкерсез иде. Очраган сайын ул минем кәефем белән кызыксына. Ул миңа яхшылык телим икән. Нигәдер шибәр кешедән яхшылык кына көтәсең. "Кемнәр сөйли ул гайбәтне", дидем мин. "Нишләп алар минем үземнән сорамыйлар икән?" Боцман җылыту системасын тикшереп йөри иде. Ашханәдәге батареяның вентилен борып алды да, аңа яңа клапан куярга кереште. "Безнең Лохмачев киләчәктә бөек җитәкче буласы кеше, син белеп сөйләш", диде Шахзуарзадә. "Хокук тигез, укысагыз, сез күптән капитан булыр идегез инде", диде икенче штурман. "Сез Курбатов белән бергә ШМО бетергәнсез", дип сөйлиләр. "Аның ни сәбәпле каботажга эләккәнен белә торгансыздыр бит". Боцманга бу сорау ошамый иде. Ул теләр-теләмәс кенә әйтте: "Андый тәкъдирдән сез дә гарантияләнмәгән". "Әйтик, аның гаебе булмаган. Гаепсезлеге дөрес булса, нигә соң аны чит илгә йөри торган пароходка билгеләмиләр?" "Сез үзегез дә каботажда эшлисез бит", дип кабатлады Боцман. "Мин вакытлыча. Кадрлар бүлеге бераз монда эшләргә кирәк тапты. Теләсәм, иртәгә үк чит ил линиясына күчә алам". "Капитан да нәкъ шулай. Начальство кемгә кайда эшләргә кирәклекне бездән яхшырак белә". Шахзуарзадә бераз кыза башлаган иде. "Аны Америкага йөзгәндә төшерделәрме, әллә соңракмы?" Лохмачевның карашы сабыйларча бер катлы иде. "Ул турыда кадрлар бүлегендә эшләүчеләрдән сорагыз. Мин аның личный делосын күргәнем юк". "Боцман, сез үзегез дә бит озак Америкага йөзгәнсез бит. Тормыш анда ниндирәк?" диде икенче штурман бик нәзакәтле итеп. "Газета укырга кирәк. Ул турыда газеталарда бик әйбәт аңлатылган", диде Боцман. Җавап Лохмачевны канәгатьләндермәде булса кирәк. Ул кабат сорады: "Газеталарның мин һәр номерын укып барам. Син миңа үз күзең белән күргәнеңне сөйлә. Яшәү шартлары ничегрәк анда?" "Яшәү шартлары? Шартлатып яшәүчеләр дә бар инде анда. Хезмәт ияләрен санга суккан кеше юк. Шул эксплуатация, эшсезлек, негрларны җәберләү. Буларын мин син әйтмәсәң дә беләм. Миңа конкрет фактлар кирәк. Анда бер буханка ипи күпме тора? Бер кием ботинка ничә сум? Боцман аена күпме ала да штурманга күпме түлиләр?" Боцман эшеннән туктады. Ярдәм сорагандай миңа карап алды. Җиңе белән маңгай тирен сөрткәч, бераз уйлап торды да, ашыкмыйча гына җавап бирергә тотынды. "Зиһенем начар минем. Андый нәрсәләрне гомумән белмим мин. Ипигә безнең кеше кызыбыз йөри. Америкада менә шушы миндәге шикелле ботинка $200 тора. Ә синеке ишесе ким дигәндә $30. Икенче штурман кинәт җитдиләнеп китте. Пешкән алма шикелле матур алсу яңаклары бераз агара төште. Зәңгәр күзләрен каплап торган озын соргылт кирпекләре еш-еш селкенеп алды. "Хәйләкәр син, Боцман. Син миңа ирләрчә әйт.
Amerika боцманы айлық ақшасына баштан-аяқ киіне аламы? Киіне алмай, Виктор Филимонович, киіне алмай. Аларның налоглары көп, вилла тұтқаны үшін налог, дача үшін тағын налог, машина үшін, телевизор, бензин, хауа сафландыра тұрған жилеткіш үшін, тағын әлі нәрселер үшін налог төлейлер алар. Анда яшәргә Худай язмасын инде. Виктор Филимонович урыныннан тұрды. Темнеш боцман. Тутық шистартқанда матросларға башқаша сөйлейсің сен. Лохмачев шығып кеткеш, боцман тағын маңғай терін сүртті. Уф, шоны көру білән зихенім бұтала. Нәрсе сөйлегенімні білмей башлайым. Мен аны-мұны әйтіп жибәрмәгәнмендір бит. Білмейм. Оны нәрсе қызықсындырадыр. Сіз аңа дұрыс жауап бердіңіз дедім мен. Сақ бол Лохмачевтан, стукач ол. Аның тұзағына іләгә көрмә. Жиденші бөлек. Пүқтәлік Лохмачевның табиғатында. Біздің пароходта үйіріліп ерген тузан оны урап үте. Біз көп вақыт миш қырымы тазартқан кіші шикілі ерейбіз. Ол әр вақыт таза, шиста, пүқті. Вақ көмір тузаны тиріні тишіп кіреді, сілтіліп юсаң да тәнні ағартып болмай. Икенші штурманның келешлі ойылған, қабарыңқы сизгір ирінлері, ақсыл көрфіклі зәңгәр көзлері, тәнінің әр миллиметрі парлы мұншадан әлі яңа шығып, бал білән шәй ішкен кішінікі шикілі алсуланып тұра. Әлі оның тәнінде тузанны үріп жібере тұрған бірер хикмәтлі нәрсе бар инде. Виктор Филимоновичның костюмы банкетқа барыға жиынған дипломатнықы шикілі. Туфлиінде құяш нұрлары ойнай. Портта тұрғанда біз мойыннан балшыққа батып қайтқан шақларда. Аның ботинкісіна шық та тимеген бола. Матрослар Лохмачевны доска почета деп мысқыллайлар. Деңгізшілер таққан қушамат көмір тузаны шикілі. Бір ілексе, оннан бір нешікті құтылып болмай. Лохмачевның каютысын жиыштырыға кіргенде, ол ялтырауқылы алтын түк басқан аяқларын кәнәфиден тумбычкы үстіне сузып, ақ шиста трусик таңғына иял етіп ята еді. Кейфей бәт көріне. Ол миңа көрсетмә дә бермей, оқырға кірге дә үгітләмей. Аның дневальный белән борын шүймейше дусларша сөйләшәсе килә. Сөйләшергә уңай булсын өчен ул миңа таба борылып ятты. Зәңгәр күзләрен нурлар белән балкытып җибәрде. Рахманкулов, син безнең доктор белән танышкансыңдыр инде. Ул көн сайын минем эшемне тикшереп тора дидем мин. Сиңа ошыймы ул? Ошый. Миңа да ошый. Безнең доктор бик галим кеше. 3-4 тел белә. Нәрсәдер яза. Син аның нәрсә турында язган белмисеңме? Юк, белмим дидем мин. Алар боцман белән бик ахири, капитан белән дә бик дус, ләкин ни өчендер экипажга дус булуларын күрсәтмәскә тырышалар. Менә ничә ел инде һәр кичне бергә үткәрәләр. Син дә аларның әңгәмәләренә катнашасың бугай. Нәрсә турында сөйләшәләр алар? Дөнья хәлләре турында. Конкрет әйтергә өйрәнергә кирәк, Рахманкулов. Диңгезче алай беспредметно җавап бирергә тиеш түгел. Дөньяның нинди хәлләре турында? Каюта хуҗасының сорауларына җавап бирүе уңайсыз иде миңа. Палубаны чылатканнан соң чүпрәгемне сыгып алам да корытканчы сөртәм. Иелгәндә сөйләшү кыен, үпкә тамак төбенә килеп тыгыла. Мин керү белән алар шып туктыйлар. Хак сүз сөйләгән кеше туктарга тиешмени? Башка штурманнарның каютыларын мин былай ук тырышып юмыйм. 3-нче штурман Лагуткин бөтенләй юарга рөхсәт итми. Виктор Филимонович сораштыруын дәвам итә.
Син, Рахманкулов, виза ашарга документлар җыеп бирдеңме соң? Биргән инде, белмим, ашарлар микән. Биографияң чиста булса, туганнарыңның төрмәдә утыручы, чит илдә яшәүче булмаса, ашачаклар. Только синең бер начар пунктың бар. Сине институттан куып чыгарулары дөрес булса, семафор ачылмаячак. Мин аннан үзем теләп киттем, дидем мин. Ләкин ни сәбәптәндер бу дәлилемә үзем дә тулысынча ышанып бетмәдем. Гадәттә, без үзебезгә мөхиттәге кешеләр карашы белән карыйбыз. Сәләтебезне аларча бәялыйбыз. Билгеле, әгәр коллектив сине начар кешегә санаса, бу фикер белән бер дә килешәсе килми. Ләкин коллектив фикере синекеннән көчлерәк, ул җиңә. Аны инкар итәргә барыбер көчең җитми. Үз иркең белән китүеңә мин ышанам, диде Лохмачев. Шулай да аннан киткәндә характеристика сорарга кирәк иде. Әгәр кадрлар бүлеге сорау буенча начар характеристика бирсәләр, семафор ачылмаячак. Иллюминатордан йод исе килгән саф диңгез һавасы керә. Дөнья тыныч. Кара диңгездә әбиләр чуагы. Университеттан начар характеристика язып бирсәләр, мәрҗән атаулары ярында үскән җилпәзә яфраклы сылу пальмаларны төштә генә күрергә кала. Нигә начар характеристика бирсеннәр? Мин бит бернинди начарлык эшләмәдем. Идән юган пычрак суны бәдрәфкә кертеп түктем, чүпрәгемне чайкап юдым да, исләнмәсен өчен палубага чыгарып киптерергә элдем. Армиядә чакта да яхшы хезмәт итәргә, тәртип бозмаска тырыштым. Университетта көчемне кызганмыйча укыдым. Әле дә вазифамны гадел башкарырга тырышам. Шуңа карамастан нишләптер җаным тыныч түгел. Лохмачев шикеллеләр белән сөйләшкәннән соң кузгала эчке тынгысызлык, йөрәгемне шомлану кыса башлый. Сигезенче бүлек. Әле сентябрь азакларында гына җил күбрәк көньяк көнбатыштан исә иде. Октябрь урталарында еш кына салкын нордост кузгала башлады. Көләч диңгез кинәт тынгысызланып китә. Безне озата килгән дельфиннар тирәнлеккә төшеп югалалар. Диңгез өсте кәефе бозылган кеше битенә охшап китә. Җыерчыкларына, кырысларына чырае сытыла. Җил көчәя башлый. Диңгездәге җыерчыклар эреләнеп, дулкынга әвереләләр. Җил тагын да шәбәя, дулкын гайрәтләнә. Дулкыннар сыртында дөрелдәп торган ак ял барлыкка килә. Җил тагы да кытырына. Дулкын сыртындагы яллар өзелеп, һавага күтәрелә башлаганда, шторм көче 8 балга җиткән була. Диңгезчеләр кинәт җиттеләнеп китәләр. Аларның шаярып сөйләшүләре ишетелми. Су давалы карапны төрле яктан урап ала. Диңгезнең астамы, өстәме икәнлеген айырып булмый башлый. Ул аста да, өстә дә, синең як-ягыңда да диңгез. Дөньяда диңгез авыруыннан да газаплы нәрсә бар микән? Күңел булгана, аяк-куллар хәлсез, күз алдында яшькелт шәүләләр уйный. Шторм озакка сузылган чакларда диңгез авыру белән интеккән кешенең бер генә теләге кала. Дулкыннар астындагы тыныч тирәнлеккә чумып тизрәк газаптан котылу. Шушы теләк җиңәр дип куркып, шторм вакытында палубага чыкмаска тырышам. Диңгез ширен белмәгән кешеләр әллә нинди акыллы киңәшләр бирәләр. Берәүләр аша диләр,
Икенчеләре ашамаска кушалар, ятмаска, саф һавага чыгып йөрергә өндиләр. Кайберәүләр киресенчә, тезне ашказанына кысып, кыймылдамый ятарга кирәк диләр. Бу киңәшләрнең берсе генә дә газаптан коткара алмый. Иптәшләрең биргән киңәшнең дә ярдәме тимәгәч, газап икеләтә арта. Матрослар шторм вакытында штурвалга ябышып саф диңгез җиле сулыйлар. Тозлы җил ничектер айнытып җибәрә. Машина бүлегендә һава тынчу. Әмма анда эшләүчеләр утырып ял итә алалар. Ә син кочагыңа тәлинкә төяп камбуз белән ашхана арасында юыртып йөрисең. Иптәшләрең аш көтеп утырганда ял итеп булмый. Юк, булмый. Палуба каядыр төшеп югала да аягың бушлыкта асылынып кала. Тукталмаска тырышып, икенче аягың белән палубаны капшарга керешәсең. Нәкъ шушы мизгелдә палуба үзе синең аягыңа килеп бәрелә. Шулай да диңгез авыруы белән интегүемне беркемгә дә сиздермәскә тырышам. Пароход чайкала башлау белән бәдрәфкә кереп, ике бармагымны тирәнрәк итеп тамагыма тыгып җибәрәм дә ашказанымны бушатып чыгам. Шуннан соң көч-хәл белән газаплануымны яшереп, елмайган сыман итеп, эшем беткәнче йөгереп йөрим. Эшкә тәмам күнегеп җиткән идем инде. Хәзер минем үземә дә җылырак карый башладылар. Диңгез авыруына бирешүемне сизеп алсалар, көләчәкләр. Түзеп кенә булса ярар иде. Эшемне бетергәч, каютыга кереп авам да, күземне дә ачмыйча мәет булып ятам. Хәлем бөтенләй начарланып киткән чакларда кызыл почмактагы шкафтан китап алып чыгып укып карыйм. Лев Толстойның Хаҗи Моратын укыганда чайкалуны бөтенләй онытып тордым. Күңел булгануда басылды шикелле. Юк, басылмады. Китапның тәэсире бу. Шторм кытырганын тыңлап ятканда диңгезнең нәрсә икәнлеген аңларга тырышам. Бер карасаң, диңгез ул тамчыдан җыелган су гына. Сабыр табигатьле көләч тамчыдан җыелган су сахрасы гына. Тыныч чакта ул сине иркәли, назландыра, ә дулый башласа, дөньяны тетрәтә, җаныңны ала. Аерым шәхес тә тамчыга ашаган. Тамчылардан җыелган кеше диңгезе, халык та кайчакларда ярсып китә. Җир шарын тетрәтеп дулкынлана, революция ясый. Ясый һәм үкенә. Шторм кытыруы сине җиргә сабыштыра. Диңгез авыруыннан берничек тә котылып булмый. Бар ихтияр көчеңне бергә туплап, шторм вакытында туктаусыз эшләргә кирәк. Аяктан егылганчы бирешмәсәң, җиңүче булып чыгасың. Бирешсәң, беттең. Диңгез буе курортларына шыксыз, салкынча көз һөҗүм итә. Кояш кабарынкы соры болытларны тишеп чыга алмый. Көн кояшсыз, караңгы. Төньяк җиле җылымса диңгезгә юш салкынлык ташый. Диңгез буендагы санаторийларда дәваланучыларга җылылык кирәк. Аларга без Ждановтан таш күмер алып киләбез. Таш күмергә моннан 100 миллион ел элек яктырткан кояшның нурлары сеңеп калган. Без китергән күмердән курорт биналарына рәхәт җылылык таралачак. Керчь бугазына керү белән Кырым ярлары күренде. Октябрь азакларында да Кырым үзенең яшеллеген югалтмаган иде. Тау битләрен диңгез җиле иркәләп үстергән күксел урман каплаган. Кырымга төньяк җиле керә алмый. Анда җылы, рәхәт. Вакытыдан бушаган диңгезчеләр палубага җыелып Кырым ярларын күзәтәләр. Диңгез буендагы кыяларга, түбәләре болытларга тиеп торган тауларга озак карап торсаң, шушы Яраматау тарихын аңлап булыр шикелле тоела. Яңа портка бару хәбәре экипаж тормышын җанландырып җибәрде. Егетләр күлмәкләрен юып белделәр, чалбарларын үтүкләп матрас астындагы фанер тактасы арасына кыстырып куйдылар. Кычыгар Емельянов планширга күкрәге белән ятып, әкрен генә җырлый. Поют над городом сирены, гудки над городом гудят.
Припортовые невесты к ребятам временным спешат. Күперчектә җитди әзерлек бара. Өлкән штурман бригаз пеленгатор кылын ярдагы маякка төбәп пеленг алды да рубкага кереп картага билге куйды. Мин рубка тәрәзәсеннән эшкә карадым. Матрос Кривенко рульдә тора. Дели Медведь белән Билаштан яшел паста белән ышкып машина телеграфын ялтыраталар. Күперчектә гирокомпас репетера бал кырты очкан тавыш чыгарып безелди. Карл Яныч судно журналына нәрсәдер язды да күперчеккә чыкты. Әллә рульдә торып карыйсыгыз киләме, Рахманкулов? Рөхсәт итсәгез торып карар идем. Бригаз рубка ишеген ачып штурвалда торучы матроска кычкырды. Кривенко, рульны Рахманкуловка бир дә, үзең лоцман чакыра торган флагны әзерләп куй. Мин рулевойның сул ягына барып бастым. Кривенко миңа карамыйча гына әйтте. Курс 98 градус, рульны тапшырдым. Курс 98 градус, рульны алдым, дидем мин. Голландиядә эшләнгән штурвал көпчәге минем әбиемнең җеп эрләү чыгырына ошаган иде. Матур охшашлык. Пароход сулгарак кайыра, 3 градус чамасы уңдарак тот, диде Кривенко. Нигә кайырган белмисеңме соң? Дидем мин. Винт шул якка әйләнгәнгә, диде Кривенко көлемсерәп. Агым да шулайга ага. 6000 тонналы корыч карапның дилбәгәсе минем кулда. Пароходның карынында машина пышкыра, тәне калтыранып киткәли. Мин гирокомпасның циферблатка охшаш түгәрәк репетерындагы 98 цифрын кызыл ук астында тотам. 98 саны сулгарак тәгәри башлаганда штурвалны сулга таба барып куям. Цифрлы түгәрәк калай теләр-теләмәс кенә әйләнүдән туктала. Аннан соң кирегә таба бара башлый. Мин дә штурвалны уңга таба барам. 98-ле сан кире урынына кайта. Без нигә машина йөртүне болай яратабыз икән? Ерак бабаларыбызның ат яратулары каныбызда калганмы? Юк, аннан гына түгелдер. Кешеләрдә башкаларны буйсындыру инстинкты яши. Буйсындырыр кеше юк чакта машинаны буйсындыру да юаныч бирә безгә. Безнең күпме вакытыбыз машина янында үтә. Шушы пароходны гына да айлар, еллар буе туктаусыз майлыйбыз, юабыз, тутыгын чистартабыз, төзәтәбез. Бер генә минутка да игътибарсыз калдырмыйча вахталарга бүленеп, аның иминлеген саклыйбыз. Мин әле шушы көнгә кадәр аңлап бетерә алмыйм. Без машинаны эксплуатациялибезме, әллә киресенчә, ул безнеме? Диңгезгә су эчәргә төшкән җәнлеккә охшаш аюдак күренде. Җилкәнле карапны хәтерләткән таш кыя яныннан уздык. Айтодор борынына җитәрәк, баруыбызны әкренәйтеп уңга борылдык. Пароходны фарватердан портка алып керү өчен тәҗрибәле кешеләр кирәк иде. Штурвалга өлкән рулевой Барсуковны куйдылар. Күперчеккә капитан үзе күтәрелде. Машина бүлегенә өлкән механик төште. Безгә акка буялган зур пассажир лайнеры яныннан причал бирделәр. Мәхәббәт зур ак кышка охшаган дизель электр пароход янында безнең шулман нефтька буялган каз бәбкәсен хәтерләтә иде. Ак карапның биек мачталарында сигнал флаглары җилферди. Судноның һәр иллюминаторы, һәр винты мин пароходчылыкның флагман карама дигәндәй масаюлы горурлык белән күзгә бәрелеп китә. Швартовка бетеп, трап төшерү белән пассажир лайнерында эшләүче дустым Эдик янына керергә өлкән штурманнан рөхсәт сорадым. Ул каршы килмәде. Дизель электроходның трабында вахтада торучы матрос нинди йомыш белән килүемне ишеткәч, телефон трубкасын алып Эдикка шалтыратты. Техника гасыры, телефон белән генә эш итәләр. Ә без берәр кешене чакырыр өчен шыбыр тирегә батканчы, көңгерә шикелле бер траптан икенчесенә сикереп чабып йөрибез. Вахтадагы матрос трубкасын куюга ишектән Эдик килеп чыкты.
Без аның белән кочаклашып күрештек тә, артка чигенеп бер-беребезне тикшерергә керештек. Ябык калсың, диде Эдик, минем җилкәләремне капшап карагач. Бик йончыган шикелле күренәсең. Авырмый торгансыңдыр бит. Юк, киресенчә. Монда эшли башлагач тазарып киттем. Мускулларым ныгыды, сулыш алу җиңеләйде, дидем мин. Эдик түгәрәкләнеп киткән иде. Өстендәге кара шевиоттан теккән униформадан корсагы беленә. Дустым ничектер ышанычлырак итеп атлап йөри башлаган. Хәтта сөйләшүендә дә тормышның җаен тапкан кешеләрдәге ныклык, тотрыклык сизелә. Җылы урын тапты. Төп палубадан өскә күтәрелеп, Эдикның каютысына кердек. Монда дәрәҗәле кеше яшәгәнлеге күзгә ташланып тора иде. Койка бәрхет чыбылдык эченә яшеренгән. Өстәлдә телефон, вентилятор. Каютаның переборкалары лак йөгертелгән затлы агачтан. Палубада кыйммәтле келәм. Эдик мине өстәл янындагы йомшак кәнәфигә утыртты да, тумбочкасыннан матур гына этикеткалы бер шешә чыгарды. Рестораннан закуска китертимме? Рәхмәт, дидем мин. Әле күптән түгел генә ашаган идек. Мин бит үзем аш эләшүче. Ашау шутлы түгел. Эдик сүземне аңлап җиткермәгән шикелле бер тын текәләп карап торды да ашыгып сорады. Шаяртмый торгансыңдыр бит? Мин дневальный булып эшлим. Киттаннан. Син бит югары квалификацияле белгеч авиация штурманы. Мин сине шушы дизель электроходка навигатор итеп күчерү турында сөйләшергә җыенып йөри идем. Берәр җинаять эшләп ташламагансыңдыр бит? Син аңламыйсың шикелле, Эдик. Эшнең нинди дә хезмәт бит инде. Ә бездә хезмәт ихтирамга лаек. Анысы шулай. Ну барыбер белемең, үзләштергән һөнәрең була торып, савыт-саба җыештырып йөрү әллә ничек мәсхәрәле чигенү бит инде. Дустым тумбочка тартмасыннан штопор алып шешә ачарга кереште. Эдик, ачма. Мин барыбер эчмим. Булай гына сөйләшеп утырыйк әле. Юк инде. Сугышчан дустым полкташым белән 5 айга бер очрашып, аны сыйламыйча җибәрергә мине кем дип беләсең? Әйткән нәзерем бар, Эдик. Ждановның бер ресторанында булган вакыйгадан соң бер тамчы авызыма алмам дип ант иттем. Син мине уңайсыз хәлгә куйдың. Гадәттә берне салу белән тел ачылып китә, уртак сүз табыла, бер-береңне җиңелрәк аңлый башлыйсың. Ә булай кырлата, валлаһи мин үземне ничек тотарга белмим. Берне генә салып алыйк, ә? Кирәкми дус кеше. Юлдан яздырма. Кинәт арабыздан ниндидер салкынлык йөгереп узгандай шикелле булып китте. Аерылышканнан соң бары 5 ай вакыт үткән иде. Шушы вакыт эчендә кеше берничек тә үзгәрергә тиеш түгел. Шуңа карамастан, элеккеге уртаклык, бер-беребезне сүзсез аңлау әз иде арабызда. Эдик, миннән соклануны, шундый әйбәт урынга урнаша алдың, молодец дип мактауымны көтә иде шикелле. Көтеп арыгач, бу турыда ул үзе сөйләргә кереште. Бу судныда эш булай әйбәт булыр дип өметләнмәгән идем. Трансляция бүлегенә кереп көненә 2-3 мәртәбә радио алгычны көйләп җибәрәм дә, берничә тапкыр магнитофонга язылган музыканы бирәм. Аппаратура әйбәт, ничә ай эшләп, бер нәрсәнең ватылганы юк. Ашау кунак сые кебек. Карапта 70-тән артык яшь стюардесса эшли. Лайнерның 3 рестораны, йөзү бассейны, музыкаль салоны, берничә бары, теннис уйный торган корт, тагын әллә нинди күңел ача торган җирләр бар. Ә пассажирлар арасында нинди генә кешеләр очрамый. Әле күптән түгел генә Леонид Утесов, кинорежиссер Григорий Александров хатыны Любовь Орлова белән люкста сәяхәт итеп йөрделәр. Язучы Константин Симоновны күрдем. Мондагы тормыш гел әкияттәге шикелле. Эдик сөйләвеннән туктап миңа карады. Ни өчендер Эдиктың мактануы миңа ошамый иде. Үз карабын мактап әйткән һәр сүзе минем Шылманның абруена таш булып килеп бәрелә иде. Кинәт
Үз пароходым миңа шиксез кадерле, газиз булып китте. Ниндидер катлаулы кичерешләр эчендә буталып калдым. Һәр кеше хезмәтенең, яшәвенең уңай якларын табып, эшем дә, яшәвем дә башкаларныкыннан ким түгел дип юанып йөрергә тырыша. Шушы җайланыш тормышның нинди генә авырлыгын да җиңеп чыгарлык көч исти. Аның мактануы инде теләгемә ирешә башладым дип ышанып йөрүемә шөбһә салды. Әмма мин үз эшемнең абруен сакларлык дәлил таптым. Дөрес, дустымның эше бәйрәм итү шикелле күңелле, җиңел дип уйладым мин. Аның тормышы да бәйрәм шикелле, ләкин озакка сузылган бәйрәм туйдыра. Бәйрәмнең кыйммәте аның сирәк булуында. Мин Эдик урынында эшли алмас идем. Шулай дип уйлаганнан соң миңа ничектер җиңел булып китте. Инде шулманымны да кызганмый башладым. Мин дустымнан сорадым: "Училищега керергә әзерләндеңме соң?" "Һаман җыенам, вакыт табып булмый." "Эш җиңел дидең бит." "Эш авыр түгел, вакыт барыбер юк. Кичләрен танцлар оештыралар. Көн сайын диярлек салонда мәшһүр кешеләр белән очрашу булып тора. Аннан соң Кырым, Кавказ курортларына туктаганда ярга чыгасы килә. Тирә-юньдә гөш килеп, ял итеп, күңел ачып йөрүчеләр булганда, каютага бикләнеп, кагыйдә ятлап утырасы килми." Дустымның мондый хәлгә юлыгуы ничектер кызганыч булып китте. Ныклап эшкә җигелгәндә генә кешенең сәләте исән саклана. Җил давылсыз тынычлыкта яшәгәндә теләкләрне, омтылышларны май каплый башлый. Бу турыда Эдикка әйтергә кирәк иде. Тора салып кына сүз кузгатсам, көнләшә дип уйлавы бар. Әйтмәдем. "Эшүдән баш тарттың инде", диде Эдик. "Әллә ярга чыгып керәбезме?" "Әйбәт булыр иде", дидем мин шатланып. "Минем бит әле Ялтада булганым юк." Эдик телефон шалтыратып, кем беләндер сөйләшә башлады. "Мин шәһәргә чыгып керәм. Әгәр белдерү ясарга кирәк булса, трансляция бүлегенең ачкычы ишек өстендә." Дустым фуражкасын киде, кителен парад тужуркасына алыштырды. Диңгезчеләр формасы аңа гаҗәп килешә иде. Порттан чыккач, яр буе урамына борылдык. Асфальт тротуарлар, урам юллары чиста итеп юылган. Тротуар буена утыртылган агачларны тигез итеп кырыкканнар. Читтән караганда, алар яңа гына парикмахерскийдан прическа ясап чыккан зур түрә хатынын хәтерләтәләр иде. Шәһәр урамында пөхтә киенгән вакытлы кешеләр кайнашып йөри. Кырымның шифалы һавасы кәефне күтәрә, дәрт кертә, яшәртеп җибәрә. 24 көннән булар урынына башкалар килер. Алар да яшәрер. Ялта шатлык шәһәре. Ял һәм кәнтәйләнү шәһәре. Без сөйләшергә сүз таба алмыйча, яр буеннан акчарлакларның мал бүлүче варислар тавышы чыгарып шәрелдәшүләрен тыңлап барабыз. Дулкыннар ярга бәрелеп уфылдыйлар. Нигә ыңгырашалар икән дулкыннар? Аларның телен беләсе иде. Дулкыннарның телен белсәң, шушы ярлар астына күмелгән тарихны аңлап булыр иде. Күмелгән татар тарихын. Сай җиргә каккан субайлар өстенә салынган ресторан каршысындагы эскәмиягә барып утырдык. Ресторанның ачык тәрәзәләреннән музыка тавышы агыла. Ялтыда ял итәләр. Безнең янга 4 ир килеп туктады. Ирләр җиңелүне, артка чигүне белми торган кешеләр токымыннан иде. Аларның хәрәкәтләре салмак, тавышлары күтәренке, шактый гына кызмача да күренәләр. Каршыдагы ишек ачылып китте дә, урамга ак нейлон блузка һәм зәңгәр трикотаж чалбар кигән хатын килеп чыкты. Үтә күренмәле нейлон тукымы аша хатынның һәр әгъзасы "Карагыз, мин монда" дип кычкырып, күзгә бәрелеп тора. Аяк атлаганда калку күкрәк, дәртле ян башлар биеп тора.
Ирләрнең аяк асларына ут яккан шикелле булып китте. Ниндидер мәкерле көч аларны урыннарыннан кузгатты. Диңгез һавасы, көньяк кояшы хатыннарны чамадан артык яшәртеп, җилкендереп җибәрә, диде Эдик. Хатын кызга әйбәт ял кирәк. Алар безгә караганда күбрәк эшли, дидем мин. Башка хатыннарның монда ял итеп йөрүләрен мин дә хуплыйм. Әмма өйләнсәм, хатынымны курортка ялгыз җибәрмәячәкмен. Әллә Кырым-Кавказ линиясендә йөрү үзгәрттеме сине? Яңаша фикер йөртә башлагансың, дидем мин. Курорт һавасында кешене вәсвәсәли торган ниндидер микроблар бар. Диңгез һавасы кешене аздыра. Эдик урамда йөрүчеләргә ымлап күрсәтте. Мин кинәт Эдикны кызганып куйдым. Аның кешеләргә ышанычы кими башлаган. Чолманда күмер тузанына батып яшәсәк тә, безне үзара ышанычлы кырыс мөнәсәбәт берләштерә. Пассажир лайнеры тантаналы тембр белән гудок бирде. Гудок тавышы тауларга бәрелеп кире кайткач, Эдик урыннан кузгалды. Ярый, саубуллашыйк. Быргы пароходка чакыра. Безнең Одессага кайту билгеле түгел. Әбиңгә Таня апага сәлам әйт. Дустымның сеңлесе Галя турында сораштырасым килгән иде, нигәдер кыймадым. Аның турында сүз кузгату урынсыз шикелле тоелды. Эдик йөгерә атлый портка таба китте. Бираздан ул тротуар буена утырткан агачлар артына кереп югалды. Әллә ничек яман су иде. Киләчәккә барасы юлларыбызның аерыла башлавы шушы түгел микән дип уйлап куйдым мин. Тугызынчы бүлек. Штурман Лагуткин белән механик Дончуковскийның телефон шалтыратып сөйләшүләрен йокымда ишетеп ятам. Чолман карчык ничәне титаклый, дип сорый 4нче механик машина бүлегеннән. 11,5 узел пан Дончуковский. Винт әйләнүе 97, 97 оборот 13 узел бирергә тиеш диелгән инструкцияда. Калган тизлекне кая куйдың, Гардемарин? Лагуткин лак угына карап алды да, штурман рубкасына кереп, тизлекне тикшереп чыкты. Төгәл 11,5 пан. Исеңдәме, Гардемарин? Бер мәртәбә синең хисаплавың буенча пароход Краснодар шәһәре янында булырга тиеш иде. Ә без ул чакта нәкъ Туапсе белән Сухуми арасында идек. Телефон трубкасыннан 4нче механикның кыткылдап көлгән тавышы ишетелә. Андый гына ялгышлар була инде ул, пан Дончуковский. Ә син үзең машинаның оборотын плоскогубцы белән үлчисеңме? Хәзер телефон трубкасын авызы янына китереп, Лагуткин рәхәтләнеп көлә. Әйләнү тизлеген тәҗрибәле бармак белән үлчим. Минем бармак сезнең секстаннарыгыздан сизгеррәк. Лагуткин кабаланып трубканы элеп куйды. Ходовой рубкага капитан Курбатов килеп керде. Юрий Петрович, вахтада сөйләшергә ярамый дип мин сезгә ничә мәртәбә кисәткәнем бар. Капитан миңа таба борылды. Кинәт куркыныч итеп үкергән тавыш ишетелеп китте. Күз алларым караңгыланды, тәнемә салкын тир бәреп чыкты. Уянганда пароход гудогы һаман ишетелә иде әле. Шушы тавыш балачакның бер хатирәсен җанландырып җибәрде. Урманга җиләк җыярга баргач, мин поши баласын очраткан идем. Хәзер төшемдә шул бузауны күрдем. Менә мин куркудан дер калтырап торган бузауның нәни муеныннан кочаклап, аңа агач савыттан сөт эчерәм. Бузау шәбәләнә, йомшак йонлы маңгае белән касыгыма төртә.
Бакчалар артында ана пошый үзгәләнеп баласын чакыра. Пошыйның мөгрәве шундый моңлы, шундый аяныч, бу тавыш урманда адашып калган баласын эзләүче ана тавышын хәтерләтә. Пошый баласын әнисе янына чыгарып җибәрмәкче булам, кыймылдый алмыйм. Мине нәрсәдер тота. Бозау кинәт кычыгар сукачка әйләнде. Ул минем бугазымнан кысып тоткан да, тешләрен ыржайтып көлә. Кычкырга энем чыкмый, кыймылдарга көчем юк. Тынчыгам, тәнемне күзән җыера, аңымны югалта башлыйм. Кинәт уянып киттем. Җәймәм бөтерелеп муеныма уралган. Җәймәне йолкып ыргыттым да, рәхәтләнеп һава суладым. Икенче кат төш күреп бастырылып ятам икән. Кайда икәнлегемә төшенә алмыйча бер тын ятканнан соң, түшәмдәге пыяла плафонга төшкән ай яктысын күреп алдым. Иллюминатордан тулы ай карап тора. Менә җир йөзен тетрәндереп нәрсәдер үкерә башлый. Тавыш чыннан да бозавын чакыручы ана пошыйныкына охшаш иде. Нәкъ шундый тыгыз тембрлы калын контральто. Бу бит пароход гудогы. Я Алла! Ә мин әллә нинди кыямәтле хисләргә бирелеп шомланып ятам. Пароход бер тынычланып тора да, тагын үкерә башлый. Күңел тагы шомланып китә. Әллә берәр нәрсә булды микән? Бәлки, берәр төрле хәтәр нәрсәгә якынлаша торганбыздыр. Бу тавыш коткарыгыз, һәлак булабыз дип ярдәм сорап ялварудыр бәлки. Ятагымнан сикереп тордым, тиз генә киендем дә спардыкка мендем. Гакаборт утлары тирәсендә бүрек зурлыгында гына яктылык җимелдәп тора. Ут шәүләсе сыргылт куе томанга килеп терәлә дә, аны тишеп чыга алмыйча Салават күперендәге төсләр калдырып кире чагыла. Томан белән караңгылык бергә кушылудан тирә-як ниндидер куе сыйыклык астында калган шикелле тоела. Пароходның дәрелдәве, бортка ышкылып шыбырдаган су тавышы ниндидер шомлы, күңелдә хәтәр көткәндәге тынгысызлык уята. Йөрәк ашыгыбрак тибә, нервлар әрнеп тора. Пароход гудогы тагын үкерә башлады. Күз алдыма зәңгәр спорт костюмы киеп, купе ишегеннән карап торган Валерия килеп басты. Күземне йомып карадым. Юк, югалмый, киресенчә ачыграк күренә. Дустым Өмет Галинең кара түбәтәе күренгәч кенә, Валерияның сыны бераз тыныкланды. Өмет Гали артыннан күз алдыма Баграт килеп басты. Ул һаман туктаусыз шөһрәт артыннан куа микән? Бәлки, бу дөньяда иң бәхетле кеше Маштаковтыр. Аның кайгысы да, шатлыгы да юк, бары тик җыйган коллекциясе генә бар. Һәр яңа экспонат аңа чиксез куаныч китерә. Бу гудок тавышы Маштаковны коллекционерлык мәртеннән уята алыр иде микән? Пароход тагын озын итеп ялварып елап алды. Кемнән нәрсә сорый икән бу кызганыч тавыш? Бәлки синең дә зәңгәр диңгезләр артындагы мәрҗән атауларында үскән пальмаларның җылы пассат җиле белән сөрләшеп утырганын күрәсең киләдер. Балтык диңгезендәге Гданьск верфендә ясалып ятканда, син дә яшел тау битендә утырган ак шәһәрләрне, күккә төтен өреп торган янар тауларны күреп йөрермен дип өметләнгәнсеңдер. Бәлки син үзең белән бер верфтә ясалып, хәзер ерак океаннар гизүче туганнарыңны сагынып елый торгансыңдыр. Зарланма, түз. Ир егеткә зарлану килешми. Без дә бит сугыш алдыннан 6 бала идек. Сугыш елларында төрлебез төрле якка таралып бетте. Хәзер әнием картлык көнендә ялгыз яши. Моңлы тавыш белән никадәр зарлана белсәң дә, син бары тик тимер пароход кына. Болын пешәне тиягән йөк өстендә чалкан ятып урманнан кайту рәхәтлеген белмисең син.
Пішән еге үткәндә, юл шитендәге ак чәчәкләрнең сиңа баш иеп калуларын, арыш басуының диңгез шикелле салмак кына дулкынлануын күргәнең юк синең. Кичке кызгылт шәфәккә карап, койма буендагы җылы бүрәнәләр өстендә гапләшеп утыруның рәхәтлеген дә белмисең. Белмәсәң дә, кемнәрнедер сагынасың, моңаясың. Спардактан өске палубага күтәрелдем. Томан әзрәк сыйгая башлады. Өстән караганда пароходның борынын күреп була. Өлкән матрос Гаевой форштевенга томанда якын тирәдәге пароходларга кисәтү сигналы бирү өчен куелган кыңгырау рындыга тотынып алга карый. Штурвалда өлкән рулевой Барсуков. Капитан йөзе белән радар экранына капланган килеш пароход барасы юлны күзәтә. Өлкән штурманның сул кулында гудок бирә торган рычаг. Минут сайын рычагны тартып гудок бирә дә, рубкага тирәнлекне карарга йөгерә. Чиф, тирәнлек? Капитанның кискен итеп соравында, җаваплы авыр эшкә күнеккән кешеләрдә генә очрый торган сер бирмәскә тырышу сизелә. 350 диелгән штурман. Тирәнлек үзгәрмиме? Юк, әлегә шул килеш тора. Капитан Курбатов тирәнлекне пароходның юлын чамалау өчен сорый. Ләкин аның сораулары тыңлап торучыларга тыныч булыгыз, гомердә минем моннан да көчле туманнар күргәнем бар, моннан күпкә катлаулы манзараларга юлыкканым бар. Озакламый яктылыкка чыгабыз дигән юату булып яңгырый. Белепме, әллә инстинкт белән генә сизепме, капитан үз тирәсендәге диңгезчеләрнең күңелләренә тынычлык салырга тырыша. Карл Янович Бригас та үзен капитан шикелле тыныч һәм ышанычлы кыяфәттә тотарга тели. Ләкин ул яшерәк әле. Аның тәҗрибәсе дә капитанныкы кадәр үк түгел. Никадәр күрсәтмәскә тырышса да, аның дулкынлануы ара-тирә тышка бәреп чыга. Тынычсызланган чакларда ул капитаннан сорап куя. Василий Степанович, әллә средний ход бирикме? Тизлекне киметсәк, план яначак. Капитан Бригаска карап елмая. Аңа өлкән штурманның сак булырга өндәве ошый булса кирәк. Аның сакланып эшләргә хакы юк. Әкрен йөреп, план үтәлми калса да, тизлекне киметмичә каршы килүче пароходка бәрелеп авария ясаса да, барыбер капитан җавап бирәсе. Ә премия акчасын портка алданрак килеп, йөкне алданрак бушаткан очракта гына түлиләр. Капитанның экипаж агзаларын премия белән куандырасы килә. Исеме генә премия инде аның. Акчасы урысча әйткәндә кот наплакал, ә куанычы бәләкәй түгел. Дымлы салкын һава тәнгә үтеп керде. Ишетә башлады. Мин аскы палубага төшеп, боцманның ишеген шакыдым. Унынчы бүлек. Төне буе браншпиль янынан китми сакта торган боцман йокларга ятмыйча боерык көтеп утыра иде. Гудок тавышы сезне дә шомландырамы, дидем мин боцманга. Без бит күпне күргән кешеләр, дип җавап бирде ул. Бу турыда сөйләшәсе килмәгәнлеген белгертеп. Яктырган сайын томан сыйгая барды. Хәзер инде пароход тирәсендәге су да күренә башлады. Бераздан горизонт тулысынча ачылды. Шахзуарзадә эш киемен салып, майкадан калды да юынырга кереште. Башта озак итеп кулын сабынлап юды, аннан соң беләкләрен, муенын, ниһаять битен юды, аркасын, күкрәкләрен юш сөлге белән сөрткәч, караватына менеп кырын ятты. Абдрахман, син сукачка Борис патша дигән кушаматны ни сәбәпле такканнарын беләсеңме? Юк, белмим. Бу турыда мин дә сөйләмәдемме ни? Юк, сөйләмәдегез.
Шылманға билгеләнгәнчә, ул Черняховскида өйрәнчек кычыгар булып эшләгән. Шул пароходта бәйрәмдә суяр өчен 2 дуңгыз симерткән булганнар. Пароходта дуңгыз тотарга рөхсәт ителәмени? Ул елларны тыймыйлар иде. Әлдә каботажда эшләүчеләргә катгый рәвештә тотмагыз дип әйтүче юк. Бер көнне иртән вахтадагы матрос дуңгызларга бирергә дип калган аш кертсә, чучканың берсе аякларын сузып каткан ди. Матрос начальстводан үләксәне диңгезгә ташларга буйрык алып китәккә керсә, сукач үлгән дуңгыз тирәсендә уралып йөри ди. Бераз икеләнеп торганнан соң ул матростан сораган: "Ташлама диңгезгә, мин аны пешереп ашыйм" дигән. Матрос билгеле каршы килмәгән. Камбузга алып кереп, чучканы бөтен килеш кыздырып пешергән дә, теге неандерталец шикелле теше белән умырып, чиле-пешле итне бөгә икән. Дуңгызны ашап бетергәч, сукачтан сораганнар: "Ну, ничегрәк? Тәмлеме?" "Патшалар ашы" дигән сукач. Шуннан соң аны Борис патша дип йөртә башлаганнар. Икенче көнне исән калган дуңгызга ашарга кертсәләр, ул да аякларын сузган ди. Борис патшага кереп әйткәннәр: "Дуңгызның икенчесе дә җан биргән, бар пешереп аша" дигәннәр. "Тойдым, ашыйсым килми" ди икән сукач. Черняховскидан киткәндә ул серне шишкән. Пешерер алдыннан үләксәне кире кертеп куйдым да, тере дуңгызны суеп алып чыктым дигән. Хәзер инде Черняховский пароходның портта торганын күрсә, ярга чыкмыйча каютасында бикләнеп утыра. Боцман урыннан күтәрелеп умывальникка төкерде. Бәйрәмдә шулпа ашар өчен Шылманда бер дуңгыз симертеп караган идек. Экипаж бик тиз күнегеп китте дә, суяр вакыт җиткәч бирмәделәр. Диңгезче халкы хайванга бала чага шикелле күнегә бит ул. Нилектән сукач шундый явыз икән соң? Бөтен семьясын, әти-әнисен Лубянкага алып киткәндә аңа 4 кенә яшь булган. Ятим калгач, аны әнисе белән бер туган абыйсы тәрбиягә алган. 8нче класста укыганда ул кеше акчамны урлады дип Борисны үсмер җинаятьчеләр колониясына урнаштырган. Сукачның сөйләвенә караганда, абыйсы соңыннан ул акчаны тапкан, ләкин бу турында бер кемгә дә әйтмәгән. Җавапка тарттырырлар дип курыккан. Колониyaдан чыккач, Борис сугышып төрмәгә эләккән. Аның белән бергә Шылманда эшли башлаган диңгезчеләр инде күптән чит илгә йөри торган пароходларга күчеп беткәннәр. Ә ул һаман монда. Шәфкатькә ышанмый ул, диде Шаһзуарзадә сүзен йомгаклап. Кояш чыккач, томан бөтенләй таралып бетте. Һава саф иде. Зәңгәр күктән яшькелт су сахрасына нур коела. Пароход янында дельфиннар чумып уйный башлады. Дөнья матур, яшәү рәхәт иде. Беренче бүлек. Пароходта урын шикле. Шуңа күрәме, диңгездә чакта аяклар каты җиргә басып йөрүне сагына башлый. Портта торганда эштән бушап булмый. Рәхәтләнеп җирдә йөрү безгә сирәк эләгә иде. Шәһәргә чыксаң, тиз генә кайтасы килми. Анда һәр нәрсә тансык, һәр нәрсә зарыктырган. Пароход диңгезгә чыкканда, экипаж агзалары ярда калмасыннар өчен җыелу вакытын капитан алдан билгеләп куя. Үлчәп биргән нәрсә кадерле була. Җир йөзендә һавадан да кыйммәт нәрсә юк. Адәм баласы бер генә минутта сулыш алмыйча тора алмый.
Шуңа карамастан, үлчәүсез бирелгән һаваның кадерен белмибез. Вакыт та нәкъ шулай. Үлчәп биргән вакыт кинәт кадерлегә әйләнеп китә. Шәһәрдә йөрү өчен бирелгән санаулы сәгатьләрнең һәр минутыннан файдаланып каласы килә. Нәфес дигән нәрсә тиешледән артык алырга котырта. Ждановта торганда капитан экипаж әгъзаларына кичке 6-га кадәр шәһәргә йөрергә рөхсәт иткән иде. Шама буенча нәкъ сәгать 6-да пароход төялеп бетергә тиеш иде. Йөкне без төямибез, кранчылар төйи. Краннар төзек булып, вагоннар вакытында килеп торганда, гадәттә без вакытында диңгезгә чыга идек. Кран ватыласын кем алдан белә ала. Вагоннарның вакытында килеп торуы да Донбасс шахтерларының эшләренә бәйле. Аларның эшләрендә тагын әллә нинди алдан белеп булмый торган очраклы нәрсәләр булгалый. Шунлыктан докерлар еш кына күрсәтелгән вакытка йөкне төяп өлгерә алмыйлар иде. Бу очракта без дә билгеләнгән сәгатькә диңгезгә чыга алмый калабыз. Капитан күрсәткән вакытта портка кайтасың, карап аннан соң әле никадәр портта тора. Сәгать кичке 6-да кузгалуның буйдак егетләргә генә аңлашыла торган бер газаплы ягы бар. Нәкъ сәгать 6-да портта яшәүче кызлар эштән туктыйлар. Эштән кайтып, аннан-моннан гына капкалап алу өчен генә дә сәгатьтән артык вакыт кирәк. Инде битне акбурлап, иренне кызарта башласаң, сәгать 8 җиткән сизми дә каласың. Бу турыда капитан Курбатов та белә торгандыр бәлки. Чөнки ул кайчандыр буйда кеше булган, кайчандыр порт кызлары белән очрашуга йөргән. Ләкин капитан единоначальник булуына карамастан, югарыдан килгән күрсәтмәгә буйсына. Буйсынучылар үзләре дә мөстәкыйль түгел. Алар да диңгез транспорты өчен төзелгән кагыйдәләрне боза алмыйлар. Ул кагыйдәләрдә диңгезчеләрнең йөргән кызлары булуы искә алынмаган. Гомумән, кагыйдә кешенең җаны бәгыре белән шутлашмый. Төш вакытында докерлар Потидан алып килгән руданы бушатып бетерделәр. 2 буксир пароходны җилтерәтеп күмер причалына сөйрәп илтте. Тияу бушатудан җиңелрәк. Кичке 6-лар тирәсендә без порт белән саубуллашырга тиеш идек. Порт кызларының теләкләре кабул булды күрәсең. Эшкә керешү белән кранның берсе ватылып туктады. Һава сулар өчен кычыгаркадан палубага менгәч, Емельянов шушы вакыйгага карата кыска гына философик трактат сөйләп алды. Шәһәр кызларының безне күрәсе килү хисләре радио дулкын булып пароходка агып килә. Бу кран шул агым юлында булган күрәсең. Аннары траптан менеп килүче дусты сукачка карап өстәп куйды. Боря, эш пеште, әйдә рванули. Вахта алышыну белән трапта 2 кычыгарның клёш чалбарлары җилфердәгәне генә күренеп калды. Сукач белән Емельянов шәһәргә киткәндә, боцман матрослар онытып калдырган буяу савытларын, пумалаларны җыеп йөри иде. Ул искәрмәсез түзә алмады. Үкшәләре кызган бу малайларның, күзләре акайган, хәзер аларга җыелышта расланган йөкләмә әллә бар, әллә юк. Гасим Мәмәт улы ватык кранга төртеп күрсәтте. Пароходны ярышка чакыру кәгазен китерделәр. Йөкләмә кәгазьләре винокурның өстәлендә ята. Причалда янәшә торган Италия флагы астында йөзүче пароходны төяп бетерделәр. Шул пароход урыныннан кузгала башлау белән безнең яндагы ватык кранны сөйрәп алып киттеләр дә, аның урынына Италия пароходын төягән 2 кранны дөбердәтеп, Шылман янына китереп куйдылар. Икенче механик Русаков иллюминатордан башын тыгып, кранчыларга карап тора иде. Ул боцманга кычкырды. Әллә тилерделәр инде. Монда 2 кранга урын җитми. Бу ахмаклар 3-не куялар. Сыер дуласа аттан яман диләр. Синең урында булсам, мин кычыгарларны чакырырга шәһәргә кеше җибәрер идем, диде Гасим Мәмәт улы. Башта чыннан да эшли алмый газапландылар. Борылганда грейферлар бер-берсенә бәрелеп эшләргә комачаулый иде.
Пыяла кабинадан башларын тыгып, кранчылар үзара бераз шәпшеп тә алдылар. Әкренләп аларның эшләре көйләнә башлады. Ниһаять, йөк тияүчеләр үзара уртак ритм таптылар. Кранчыларның күмер тияүләре шабагач белән эш куллап ашлык сугуны хәтерләтә иде. Беренче грейфер күмер сысканда, икенче кранның грейферы күмерен трюмга илтә башлый, ә өченчесе күмерен түгеп кире өемгә таба юнәлә. Безнең өчен яңа күренеш иде әле бу. Бәлки портның үзендә дә мондый хәлне күргәннәре булмагандыр. Кран тирәсендә тамашачылар җыела башлады. Портның партоешма секретаре траптан менеп килә иде. Аны каршы алырга чыккач, безнең партгруппа җитәкчесе өлкән механик Черногорский әйтте: "Булай эшләсәләр, ярты сәгатьтән йөк төялеп бетәчәк." "Давай, егетләр." Оешма секретаре Черногорскийга кулын биреп исәнләште дә аңлатырга кереште. Яңа башлангыч, краннарның эшләвен тизләтү юлын таптык. Грейферларны да зурайттык. Бер төшүдә 6 тонна суса башладылар. Грейферлар чыннан да гадәттәгеннән зуррак иде. Краннар да җитезрәк эшли. Трюмга коелган күмер өеме күзгә күренеп үсә башлады. Пароходның су өстендәге өлеше һаман тәбәнәкләнә. Бераздан ватерлиния суга тигезләнде. "Павел Андреевич, машина бүлегендә эшләүчеләр шәһәрдән кайтып беттеләрме?" диде Черногорский икенче механикка. Русаков трапта порт краннарның эшләгәнен күзәтеп тора иде. Ул ашыгып җавап бирде: "Менә шуңа борчылып торам. Емельянов белән Сукач әле күптән түгел генә чыгып киттеләр. 4нче механикта кайдадыр йөри." "Шара күрергә кирәк", диде Черногорский. "Күрмисезме ничек кыздырганнарын? Ярты сәгатьтән төя бетерәчәкләр." Кранчыларның эш ритмы экипажны да җанландырып җибәрде. Лохмачев причалга төшеп, пароход корпусына суккан йөк маркасын тикшереп чыкты. "Эй, егетләр, артыгын төйи күрмәгез. Тагын 70 тонна тирәсе аударсагыз, шул җиткән", диде ул кранчыларга. Портфелен култык астына кыстырып, 3нче штурман портназорга йөгерде. Йөк төялеп бетүгә, диңгезгә чыгарга рөхсәт алып өлгерергә кирәк иде. Коридордан боцман килеп чыкты да, декорларның эшләвенә күз салып алгач, "Вахтенный, матросларны чакыр, трюм капкачларын яба башларга вакыт", дип кычкырды. Радист антенна чыбыгын күтәрергә әзерләнеп йөри. Диңгезгә чыгарга әзерләнүчеләрнең ашугылары миңа да йокты. Швабрымны алып коридорга кердем дә, палубага кунган күмер тузанын юарга керештем. Эшемне бетереп палубага чыкканда, пароход төялеп беткән иде инде. Матрослар 4нче трюмның капкачын яуып азапланалар. Краннарның укларын өскә күтәргәннәр, грейферларны җайлап җиргә куйганнар. Кранчы трюм капкачын су кермәслек итеп кысып азапланучы матрослар белән сөйләшә. 12 сәгать тиесе йөкне 6 сәгатьтә төяп бетерербез дигәч, ышанмаганнар иде. "Менә 190 минутта тәмамладык", диде безнең Лагутинга охшаш таза кранчы. "Сез биргән темпны без сакларга тырышырбыз инде", диде боцман. "Уңыш телибез сезгә. Хәерле юл. Кил астында һәр вакыт 7 фут тирәнлек булсын." Порт капкасы янында вакытлыча ясалган трибуна тирәсенә халык җыелган иде. Кранчылар шул якка юнәлделәр. Аларның аяк атлауларында мәйдан тотуда җиңеп чыккан көрәшчеләр горурлыгы сизелә иде. 3нче штурман портнадзордан диңгезгә чыгарга рөхсәт алып кайту белән, матрос Деремедведь грот мачтага лоцман чакыра торган флагны күтәрде. Корылманың төрле почмакларына беркетелгән репродукторлар җанланып китте. Башта чатырдаган тавыш ишетелде, аннан соң тамагын кырып алгач радист белдерү ясады. "Капитанның әйтәсе сүзе бар, 2 минуттан кызыл почмакка җыелырга. Кабатлыйм, экипажга кызыл почмакка җыелырга боерык бирелде." Белдерүне тагын бер мәртәбә кабатлагач, радист музыка уйнатып җибәрде. Мин кергәндә кызыл почмак шыгырым иде инде. Өлкән механик кулындагы кәгазьне укырга тотынды.
Poti portining dokерлары bizning paraxodning ekipajын һәм Жданов портының эшчеләрен Бөек Октябрь бәйрәмен каршылау хөрмәтенә ярышка чакыралар. Һәр пунктны укып тормыйм, вакыт тар. Жданов портының кранчылары нинди тәм белән эшләвен күрдегезме инде? Бу башлангычны кабул итәбезме? Итәбез, диде кемдер. Кем сүз ала? Сөз куертып торырга вакыт юк, кузгалырга кирәк, Владимир Александрович. Команда членнары үз урыннарындамы, диде капитан. Кычыгарлар шәһәрдән кайтып җитмәделәр әле, Василий Степанович. 4нче механик Дончуковский да ярда йөри, диде Черногорский. Кем рөхсәте белән? Капитан кызыл почмакка җыелган диңгезчеләрне җентекләп карап чыкты. Җыябыз, матур йөкләмәләр алабыз. Партгруппорг яңа башлангычка кушылу турында сүз куерта, кычыгарларыбыз шәһәрдә юбкага ябышып яталар. Увольнение төгәл 6-га кадәр иде. Чиф Аврал уйна. 6 кычыгарның 4-се шәһәрдә, Дончуковский кайтып җитмәгән. 2 кычыгар белән ничек диңгезгә чыгып китмәк кирәк, диде өлкән механик. 4 түгел 3 кенә кычыгар шәһәрдә, диде машинист Шмаков. Әнә, Емельянов траптан менеп килә. Шәһәрдәге кычыгарлар урынына электрик белән токарьны куегыз. 3нче кешене палуба командасы билгеләр. Әнә лоцман килде. 5 минуттан кузгалабыз, дип капитан ишеккә таба юнәлде. Шторм кузгалып китсә нишләрбез, Василий Степанович, диде өлкән механик елар хәлгә җитеп. Шторм вакытында тәҗрибәсез кеше пар тота аламыни? Әгәр шторм пароходны ярга чыгарып ташласа, икебез дә җавап бирәчәкбез. Увольнениедән соңга калып кайту гадәткә керә башлады. 5 минуттан кузгалабыз, диде капитан. Капитан чыгып киткәч, өлкән штурман бригаз палуба командасына 1 генә минутка кызыл почмакта калырга кушты. Кемнең үзе теләп кычыгар булып эшлисе килә? Үз иркеннән кычыгар булып эшләргә теләүче юк иде. Ну, егетләр, палубадан кемне булса да барыбер билгеләргә кирәк. Кем тели, диде өлкән штурман. Без 15 кеше бер-беребезгә карап нәрсәдер көтә идек. Эх, беткән баш беткән дип уйлап куйдым. Мондый чакларда туктала алмыйм мин. Шамай кала. Ихтыярым тыелгысыз дуамаллыкка буйсына. Минем эшләп карыйсым килә, дидем мин дулкынланып. Шыдарсыз микәнсең, Рахманкулов? Кычыгар эше бик авыр бит. Парны маркада тотуның нәрсә икәнен белмәгәнгә шулай кылана, диде 3нче механик Горбенко. Шторм вакытында мәет булып ятсаң нишләрсең? Юк, дуамаллык эшлибез. Кычыгарларны ярда калдырып диңгезгә чыгарга кирәкмәс иде. Күрерсез, капитан үкенәчәк. Капитан булсам, мин дә шулай эшләр идем, диде 3нче штурман Лагуткин. Кычыгарларның бер кайчан күрсәтелгән вакытта кайтканнары юк. Ярый, Рахманкулов, ял итегез. Бу рейста сезнең урынга вакытлыча Став Буненканы куеп торам, диде өлкән штурман. Уникенче бүлек. 12 тулырга 30 минут кала Шмаков мине йокыдан уятты. Йокының иң тәмле чагы иде. Күз ачылмый, буыннар камырга әйләнгән, бармакларны кузгатырлык та көч юк. Бала чакта да мондый хәл булгалый торган иде. Ялынып, ялварып, әтидән Турай базарына барырга рөхсәт алам. Мин бәхетле, йокым шул кадәр тәмле, бер дә торасы килми. Нигә сорадым икән дип үкенә башлыйм. Менә әлдә үзем теләп вахтага чыгарга риза булуыма үкенә идем. Бәлки уяттым дип чыгып китәр дә онытыр. Юк, онытмады. Кичә вахтада торырга риза булганда герой идең бит. Бүген шинеп төшкәнсең. Шмаков өстемнән одеялны тартып алды. Тәнкыйть бераз җиңеләйтеп җибәрде. Ниһаять урынымнан тордым. Барсуков изрәп йоклый иде.
Аны уятмас өчен ут алмыйча гына киендем дә коридорга чыктым. Экипаж йокламый. Камбуз каршысындагы тимер ишекне ачып эчкә кердем. Майга буялган тайгак траптан сакланып кына аска төшә башладым. Аста нәрсәдер арылдый, каяндыр пар пышкырып чыга. Дөп-дөп итеп насослар эшли. Пароход сизелер-сизелмәс кенә чайкала. Шторм башланса, бетте баш дип уйлап алдым мин. Шторм диңгез турында язылган китап битләрендә генә матур була ул. Андый китапларда шторм вакытында диңгезчеләр геройлык күрсәтәләр. Ә чын барлыкта киресенчә, диңгез дулаганын яр башыннан гына карап торасы килә. Ждановта калган Дончуковский вахтасында Черногорский үзе тора иде. Ул Русаковка машина пультының өстәлендә яткан диаграммага күрсәтеп, нәрсәдер аңлатып газаплана. Яннарыннан узганда, алар икәүләп миңа карадылар да, бер-берсенә күз кысып куйдылар. Бу кешеләр минем кычыгар булып эшли алуыма ышанмыйлар шикелле иде. Аралыктан үткәндә, пар казаннарыннан бөркелеп чыккан кайнар һава кабыргаларымны пешереп алды. Тузан катнаш газ исе борыныма килеп бәрелде. Топкаларда дөрләп ут яна. Берничә җирдән сызгырып пар чыга. Аяк астындагы тимер плитәләргә бәрелеп су чапылдый. Эссе, бөркү, һава җитми. 5 минуттан күлмәгем суга манып алган кебек булды. Кым тартмасы өстендә электрик Рожнов белән токарь Винокур селем киретеп утыралар. Мине күргәч, Рожнов иптәшенең кабыргысына төртте. Менә тагын бер доброволец дурак. Дневальный. Коркынычсызлык техникасына өйрәттеләрме сине, диде токарь Винокур. Соравым шуңа, топканы ачу белән Рожновның өстенә кайнар күмер куелды. Профсоюз боссы безнең капитан өстеннән жалуя язмакчы була. Аңа материал кирәк. Минем өстемә бер нинди күмер куелмады, диде Рожнов. Егетләрнең битен күмер тузаны каплаган иде. Сөйләшкәндә аларның тешләре генә ялтырап күренеп китә. Кычыгаркага Шмаков белән Емельянов килеп керделәр. Топкадан чыккан шлакны чистартмасалар, вахтаны кабул итмим, диде Емельянов. Давай, егетләр, тизрәк шлакны чистартып бетерегез, диде Шмаков, топка алдындагы өемнәргә күрсәтеп. Кулларымны кузгата да алмыйм. Беләгемә кан төште. Винокур кулы белән беләген сыпырып күрсәтте. Ярты сәгать көтеп торган булсак, кычыгарлар кайтып җитә иде. Нотыгымны җыелышта сөйләрсең. Давай, шлакны түгә башлагыз, диде Шмаков. Валлахи, кулымны күтәрә алмыйм. Винокур тартма өстеннән төште. Кычыгарларны ярда калдырган кеше шлакны үзе түксен. Җыелышларда син икенче төрле сөйлисең. Шлакны түгеп бетермичә, мин вахтаны кабул итмим, диде Емельянов. Рожнов белән Винокур шлакны переборкага беркетелгән транспортерга ташый башладылар. Чыгып китәр алдыннан Шмаков Емельяновка Габдрахманны көрәк тотырга өйрәт, диде. Менә бу синең инструментың була инде, диде Емельянов сусқы көрәккә күрсәтеп. Мин көрәкне кулыма алып күмәргә батырдым. Алай түгел, диде Емельянов. Скрипканы ничек тотканнарын күргән бармы? Шул формада тот. Сул кулың көрәкне күмәргә батыра, уң кулың кайырып ала. Җиңелчә йөрт, мускулларың арырлык булмасын. Көрәк тотуның да кагыйдәсе бардыр дип белми идем. Емельянов мине уң як бортка алып килде. Менә бу ике топка синеке. Көрәгеңнең чите белән эләктереп мич авызын ачып карале. Мич капкачының биген көрәк белән өскә күтәрдем дә, мич авызыннан кыйылган күмердән читкә тайпылдым. Булай эшләсәң, ярты сәгатьтән лазаретта булачаксың. Булгатканнан соң күмерне түргәрәк итеп җибәр. Топканы ачканда мич каршысында торма. Ну, тутырып карале. Мин бер көрәк күмер алып мичкә ыргыттым.
Көмір топкының қапқашына бәріліп палубаға қиылды. Емельянов қолымнан күрәгімні алды. Ашықма. Көнігіп жеткенше әзірәк ал. Көмірні башта мешінің түріне арғат. Түрден башлап, оны топкы түбіне тигізләп жайып салда, қапқашыны яғып, ялқын алғанын бір тын күтіп тұр. Емельянов күрәкні кире берді. Қапқашыны япқаш, оның яна башлағаны көрінмәз бет дедім мен. Міне бұл тишікні не үшін қойғаннар деп білесің. Емельянов меш қапқашы ортасындағы түгәрек қолайны шуыштырды. Яңа ташлаған көмір қарасу қызыл болып яна. Оннан соң әкірінләп ақсыллана башлый. Ялқын ағара башлау білән, топкыңны аш та, әріп уқмашқан көмір қатламын лом білән қайырып сындыр. Астан хава кіріп тұрсын үшін шулай ішлейлер аны. Көмір қатламын ватқалап тұрмасаң, топка әкірінләп сүне башлый. Аңладың мы? Диамат мұннан да қатлаулырақ еді. Айырма шунда, диалектик материализмны практикаға әйләндірәсе юк. Үзләштіргәннән соң да ул қағида килеш қала. Пар қазаны астындағы мишләргә ягу қағидасын ғәмәлгә әйләндерергә кирәк. Емельянов үзенең топкалары янына китү белән мин эшкә керештем. Ерактан ыргытканда күмер миш авызына эләкмичә палубага коелып бетә. Топкага якынрак килсәң, ялкын битеңне ялый, кайнар һава тын юлларын кидереп ала. Көч хәл белән бер топкага күмер тутырдым. Миш карасу сыргылт төтен чыгарып пыскый башлады. Минем уңышларны карарга кычыгаркага Шмаков керде. Топкаңның астын ешрак тазартып тор. Көл күп җыелса, һава үтми башлый. Шунлыктан начар яна мишең, диде ул. Әллә күмер юш инде янмый дидем мин. Синең юш күмерең Емельяновның топкаларында мылтык дарысы шикелле яна, диде Шмаков, чыгып китәр алдыннан. Җәһәннәм турындагы әкиятне кычыгарлыкта эшләгән кеше язган булса кирәк. Юләр булган бу руханийлар. Гаеткә җыеп, минбәрдән нутык сөйләп бушка вакыт уздырганчы, дингә ышанмаучыларны җитәкләп, кычыгаркага төшерә торсалар, тамухның барлыгына инанмаган кеше калмас иде. Ярты сәгатьтән мин кайнап торган казандагы шамбы балыгы хәлендә идем. Өстемнән шыбырдап суага, эшем тамактан алып шәгеләргә кадәр чатнап кипте. Күземне бер генә мәртәбә ялкын ялап алган иде, тиздән бер нәрсә күрми башлады. Аның каравы, шушы ярты сәгать эчендә мин анатомия фәнен үзләштереп өлгердем. Элек мин үпкәмнең кайда икәнлеген белми идем. Үпкәм дә үзен белгертте, бавырым да, йөрәкнең дә кайда икәнлеген ачык сизә башладым. Әйтерсең күкрәккә утлы кирпич тыгып куйганнар. Бу эштән исән-сау котылып, үз вазифама тотынсам, табак савыт җыештыру бәйрәм генә булып күренер иде. Емельяновка диңгез тубыктан. Бер тан күмер өймә белән топкалар арасында твист биюен башкара да, ком тартмасына менеп җайлап утыра. Тамагын переборкага аскан чәйнектән җылымса су белән чылатып алганнан соң, 1905 елда революцияны башлап җибәргән матросларның җырларын көйләргә тотына. Товарищ, я не в силах на вахте стоять, сказал кочегар кочегару. Топкаларда дөрләп ут янганда, билең авыртып, кул башларың сызлаганда гына бу көйнең моңын тулысынча аңлап була икән. Кочегаркага механик Русаков килеп керде. Эшләр ничек бара, Рахманкулов? Механик минем топкаларымны ачып карады. Син үзең карап торуга арыгына күренәсең. Да, безнең Емельяновның борыныннан тотсаң, җаны чыгарлык. Аның топкаларында пар һәр вакыт маркада тора. Давай, Рахманкулов, кыймылда. Мостиктан тизлек юк, графиктан чыгабыз дип кычкыралар. Пар юк, Рахманкулов. Син яга торган пар казананың температурасы, әбиләрнең култык астындагы җылылык чамасы гына. Давай, шуруй, Рахманкулов, шуруй.
Әйе, сыр бирмәскә кирәк. Көч булса, сыр бирмәс идең дә бит. Бездән урам аша гына яшәүче Шәрифулла абзый карчыгы исемә төште. Мин балачакта шул карчык күршеләрендә чәй эчеп утырганда, аның өе яна башлаган иде. Пожарниклар килеп җиткәндә, ялкын йортны бар яктан да чорнап алган иде. Янгынны күрү белән, карчык атылып ут эченә кереп китте дә, берничә минуттан бизәкле калай сандыгын сөйрәп алып чыкты. Янгынны сүндергәч, 2 таза ир шул сандыкны көчкә күтәрделәр. Мескен карчык садакадан кергән 5 тиенлекләренә әзерләгән кәфенлеге янар дип курыккан икән. Курку көч өсти. Мин дә көлкегә калудан курка идем. Әллә шул ярдәм итте. Көчәнә торгач, пар басымын тиешле атмосферага күтәрдем. Манометр угы кызыл сызыкка җиткәч, көчкә сөйрәлеп ком тартмасы янына килдем. Емельянов читкәрәк шуышып миңа урын бирде. Тавыш кузгатмыйча син дөрес эшләдең. Әләкче кешене диңгезчеләр яратмыйлар. Борис патша әле һаман синнән шөлли. Аулаграк җирдә саклап түбәсенә кундырырсың дип курка. Игорь, син бит гел башка төрле кеше. Ничек аның белән уртак тел таба аласың, дидем мин. Емельянов урыныннан торды, минем топкаларны тикшереп килде. Укмаша башлаган, сындырырга вакыт. Капкачны ачып, топкага лом тыктым. Емельянов килеп кулымнан тотты. Кичәне эшлисең. Ломыңны менә монда төрәп, рычаг итеп кенә кайыр. Күмер ыргытканда да бүтән гәүдәң белән талпынырга тырыш. Емельянов җиңел генә итеп минем топкалардагы күмерне ваткалап ташлады. Шушы үсмер балага охшаш нечкә беләкле какча егет ломны карандаш шикелле генә итеп уйнатып йөртә иде. Манометр угы тиешле сызыкка күтәрелүгә, тагын кым тартмасы өстенә барып утырдык. Миңа сукачның кыюлыгы ошый, диде Емельянов. Мин үзем нишләптер кыюсыз. Юаш кешене беркем яратмый. Бигрәк тә юашлыкны кызлар өнәми. Борис патшага кызлар тагылып кына йөри. Белмим, аның кайсы җире аларга ошый торгандыр инде. Ул үзе кызлар минем ирлегемне яраталар ди. Сөйгән кызы бармы соң аның? Юк. Ул үзе тол хатыннарны ярата. Аның порт сайын сөйәркәсе бар. Ждановта да ул бер хатын янында калды. Мин аны чакырдым. Пароходның кузгаласын белсә дә, кайтырга теләмәде. Гел ике тирлек шарасындагы дуслык гаҗәпләндерә иде мине. Сез соң ничек үзара уртак тел табасыз? Мин аның белән дуслаша алмас идем. Бергә вахтада торып, бер каютада яшәгәч, ничек дуслашмый торып булсын инде, диде Емельянов. Уртак караш, уртак фикере булырлык кешене читтән эзләп йөрмичә, янында эшләүче яки янындарак яшәүчеләр белән дуслашкан бәндәләрне мин еш очрата идем. Без утырган тимер тартма әкрен генә искә күтәрелә башлады. Кинәт сул як бортка дулкын килеп бәрелде. Тартма астыннан егылып төшмәс өчен переборкадагы торбага ябыштым. Иске палубада нәрсәдер гөрсөлдәп ауды. Минем лом палубада тәгәрәп йөри башлады. Шәншелде, диде Емельянов көрәгенә ябышып. Шторм безнең кара диңгезгә чыгуыбызны гына сагалап торган икән. Аш казанымнан күтәрелгән ут суы тамагымны ачыттырып алды. Баш әйләнә, күңел булгана башлады. Әллә диңгез шире тияме сиңа, диде Емельянов. Бераз утырып тор. Ялның да ярдәме тимәсә, палубага менеп саф һава сула. Мин синең топкаларыңны карап торырмын. Аякларымны көчкә сөйрәп спардыкка мендем. Диңгез кытырына башлаган иде. Дулкыннар шашынып пароходка ташланалар. Төн караңгы, йолдызлар күренми, бераз һава сулап алгач, әзрәк көч хәл кергәндәй булып китте. Мин кычыгаркага төштем. Емельянов минем топкалар янында кайнаша иде. Мине күргәч, елмаеп куйды. Күңелең булганса, 2 бармагыңны бугазыңа тык та эчеңне бушат. Вакыты бетәргә сәгать ярым гына калды инде.
дүрттә безне алмаштырырга тиешләр. Бер катлылыкның шиге юк. Күпме бәндә өстәл янына утырып, рюмкалар чәкештерә шүдән дуз булып китәбез дип алданып йөри. Башкалар дуслык бер-береңә матур сүзләр әйтүдән туа дип ышаналар. Ә мин бүген чын дуслык тудыра торган чыганакның үзен таптым. Җаваплы авыр эшне бергәләп башкару күңелдә ниндидер ләззәтле хис уятып җибәрде. Әйтерсең, мин Емельяновны туганнан бирле белә идем. Әйтерсең, ул минем иң якын туганым. Дуслаштырырга теләгән кешеләрне кочегаркага төшереп, кулларына лом тоттырып берничә сәгать эшләтсәң, бу турыда документ төзеп, карар чыгарып торуның кирәге дә калмас иде. Кочегарканың кайнар тузанлы һавасыннан бергәләп сулыш алып, чәйнектәге җылымсал суны бүлеп эчсәң, битарафлык, хәтта дошманлык та әллә кая китә. Ашык диңгезгә чыгып көньякка таба борылгач, чайкалу тагын да көчәйде. Хәзер инде мин көчкә басып торам. Емельянов пароход борыны аска таба төшкәндә, көрәген күмер өеменә батыра, чайкалу койрыкка таба авышканда, күмерне топкага томыра. Шторм аңа ярдәм итеп кенә тора иде. Мин Емельяновтан калышмас өчен генә кыймылдап йөрергә тырышам. Топкаларда дөрләп ут яна, казанда зур басым астында пар кайный. Казаннан ургылып чыккан пар машинаның поршынын хәрәкәткә китерә. Мотельләр валны әйләндерәләр. Ә валның учына винт беркетелгән. Винт пароходны алга сөйри. Без эштән туктасак, топкалар сүнәчәк, машина әйләнүдән туктаячак, пароход хәрәкәтен югалтып, давылга буйсыначак, давыл безне яр буендагы кыяларга илтеп, йомырка кабыгы ваткан шикелле итеп шәлпәрәмә китерәчәк. Моңа кадәр мин язмышыбыз пароходчылыкта утыручы начальниклар кулындадыр дип ышанып йөри идем. Кочегаркага Шмаков килеп керде. Түзеп буламы, Габдрахман? Түзмичә нишлисең, бирешмә. Әз калды инде. Ярты сәгатьтән 3нче механик вахтасы чыгачак. Табигать адәм баласын нинди генә авырлыкка да чыдарлык итеп эшләгән. Чыдамлык бирү белән генә чикләнмичә, анабыз табигать бөгелсәк тә сынмаслык итеп эчтән рух белән ныгытып куйган. Менә шушы хакыйкатьне аңлау шатландыра иде мине. Университетта дәрес тыңлап әллә нинди акыллы фикерләр, кызыклы мәгълүматлар җыярга була. Анда үзеңнең кем икәнлегеңне белә алмыйсың. Бары тик менә шушындый сыналу вакытларында кеше үзенең сәләтен һәм дуслыкның бәясен аңлау дәрәҗәсенә ирешә. Вахтаны тапшырып траптан өскә менгәндә, мин менә шуны аңладым. Унөченче бүлек. Вахтадан алышынганда, алдагы 8 сәгатьлек ялга шул кадәр шатланган идем, ял тиз узып китте. Көндезге 12дә тагын вахтага төшәргә кирәк иде. Кояш калка да бата, вахта башлана да бетмичә интектирә. Без һаман барабыз. Ә кайсы якка барабыз без? Без алга барабыз. Кочегаркада горизонт күренми. Кара эш кешесе белми кая барганын. Кулыңны күрсәт әле. Икенче механик Русаков бармакларымны ачтырып учыма карады. 2 учым да кабарып чыккан иде. Кабарган җирләр сытылган. Кулыңның тиресе 7 мәртәбә яңарганнан соң гына кочегарлык гыйлеменә төшенә башлыйсың, диде ул. Узакламый пароходларны сыйык ягулыкка көйләп бетерәчәкләр. Көрәк тоту гыйлеменең тиздән кирәге калмаячак, диде машинист Шмаков.
Мазут ягып йөргән пароходта эшләү лафа, диде Емельянов. Вакыты беткәнче 2 мәртәбә форсункаларны чистартасың да, мичнең януын карап тик ятасың. Бу юлы без килүгә шлакны җыештырып, вахтаны тапшырырга әзерләп куйганнар иде. Чайкалу да бераз басыла төшкән. Без Емельянов белән мичләрнең төпсез карыннарына күмер тутырырга керештек. Бил авырта, беләкләр сызлый, кулның кабарган урыннары үтереп ачыта. Шуңа карамастан, мин 4 сәгатьлек вахтаның эшен башкарып чыгуыма ышана идем. Әз булса да минем тәҗрибәм бар иде. Тәҗрибә. Дөньяның алга баруы тәҗрибәгә бәйләнгән. Өлкән буын аны туплап өлгергәндә, яшь буын үсеп җитә. Яшь буында көч бар, тәҗрибә юк. Өлкәннәрнең тәҗрибәсе бар, ә көчләре бетеп килә. Шушы 2 иң кирәкле сыйфатны өлкәнлекнең эш белүе белән яшьлек гайрәтен бергә куша бергәндә генә дөньяны алга илтеп була. Ял итәргә утырган сайын чәйнекнең борыныннан җылымса су чимерәбез. Емельянов эшнең җаен алган. Ул һаман җырын суза. Товарищ, я не в силах на вахте стоять. Топкаларда утлар яна. Шул утларга карап, ярак бабаларыбыздан калган яшәүнең үзенә охшаш озын матур көйне сузасым килә. Шәмдәлләрдә генә утлар яна, Гөлҗамал, җиткән кызлар киндер җеп эрлиләр. Әйе, шәмдәлләрдә утлар сүнмәсен иде әле. Шул утлар безгә йөрәк җылылыгы биреп, адашканда юл күрсәтеп торсыннар иде. Җепләр дә эрләнә торсын иде. Шунысы кызык. Грек мифологиясендә кеше язмышы эрләнгән җеп сурәтендә бирелә. Шушы җырны чыгарган кешеләр дөньяда грек мифологиясе бар икәнен белә иделәр микән? Гөлҗамал шикелле көе, шушы җырдагы моңы булган халыкны артта калган кыргый халык итеп күз алдына китереп буламы? Гөлҗамал көе белән Брамс язып алган венгр биюләре мелодиясендә ниндидер уртак авазлар бар. Ул көйләрне композитор ассимиляцияләшкән кыпчаклар яшәгән җирдән язып алган. Ә топкаларда утлар һаман яна. Җиткән егетләр мичкә күмер ыргыталар. Пароход та һаман алга бара. Алга дигән сүзне ишетсәк, кайсы якка дип сорамыйбыз без. Алга бару безгә бәхетле, тигез тормышка бару булып аңлашыла. Күнеккәнбез. 3нче мәртәбә чәйнек бушагач, Емельянов чечетка сиптереп алды. Ярты вахта үтте, диде ул. Вахтаны тизрәк үткәрәсең килсә, киләчәктә үзеңә насыйп буласы шибәр кыз турында уйла. Шул кызны күз алдына китерә алсаң, вахтаның үтеп киткәне сизми дә каласың. Гомеремдә 1нче мәртәбә колыма винтовка тотып сакта торуым искә төште. Самолетлар стоянкасында буран улы иде. Һәр шәүлә самолет шартлатырга килгән шпион булып күренә. Һәр тавыш стоянканың 2нче очын саклаучы курсант Тайганны җиргә егып бәйләп азапланучы диверсантларның кебек тоела. Дөньядагы иң ялыктыргыч нәрсә 1нче мәртәбә постта торганда узган вакытның чиксезлеге. Аралыктан машинист Шмаков килеп чыкты. Каршы алыгыз, ярдәм килә. Шмаковка ияреп, кочегаркага доктор Левицкий килеп керде. Өмәгә килдем, көрәкнең зуррагын бирегез. Инвалид кешене кочегаркада эшләтергә безне дивана дип беләсезмени, диде Емельянов. Минем протез исән аягымнан да ныграк. Ул утта да янмый, суда да батмый, диде Левицкий. Доктор бер көрәк күмер алып топкага таба юнәлде. Кая карама хезмәт энтузиазмы, ә миңа укол кадар кеше дә юк. Егетләрнең барысы да үгез кебек таза. Әнә бункердан күмер килми башлаган. Шунда кереп бункер авызына күмер кереп карыйсызмы әллә, диде Шмаков. Керә торган җире каясы аның. Шул күмер ага торган тишектән керәләр инде. Шмаков бункер авызына төртеп күрсәтте. Доктор үрмәләп бункерга кереп китте. Ярты сәгать чамасы вакыт үткәч, мин Емельяновтан сорадым. Нишләптер докторның тавышы ишетелми? Бункер су кермәслек итеп өстән ябып бикләнгәнме?
Мин көрәк сабы белән переборканы шакып карадым. Борис Яковлевич, җитәр инде, чыгыгыз. Чыгып булмый бит. Кергән тишегемне күмер каплады. Хәзер аңа һава керми, тончыгып үлә күрмәсен. Емельянов күмер агатырган тишекне каплаган өемне казырга тотынды. Бер тын янып пешеп эшләгәннән соң, күмер тузанына буялган докторны кычыгаркага сөйрәп чыгардык. Юләр кеше икәнсез сез, Борис Яковлевич, диде Емельянов. Коткармасак, тончыгып үлә идегез. Башкалар шушындый темп белән эшне кыздырганда катнашмыйча калып буламыни? Анда, диде доктор өскә таба ишарәләп күрсәтте. Штурм бара. Сәгать сайын ничә мил үтелгәнен радиодан кычкырып торалар. Матросларның штурвал тотуларын күрсәтер өчен курсограммаларны кызыл пычмакка элә баралар. Черногорский миңа ярышка багышланган стен газета чыгарырга кушты. Левицкий кесәсеннән көзгө алып, битенә кунган күмер тузанын сөртте дә, кычыгаркадан чыгып китте. 14-нче бүлек. Поти портының біз туктаячак причалына токтадан трибуна ясап куйганнар. Трибуна өстендә лозунг җилферди. Без, порт эшчеләре, удар эшкә удар эш белән җавап бирәбез. Комплекслы ярышка кушылган хөрмәтле чолман экипажына дан. Пароход причалга якынлашуга оркестр уйнап җибәрде. Чиф, микрофоннан әйт, швартовка биткәнче уйнамый торсыннар, диде капитан. Өлкән штурман оркестрны туктатырга кушып кычкырды. Аның тавышын барабан дөпелдәве труба кычкыруы басып китте. Ярдагылар пароходтан җавап бирделәр дип уйладылар булса кирәк, тагы да көчлерәк уйнарга тотындылар. Пароходны ярга беркетеп бәйләп кую белән экипажны митингка чакырдылар. Эштән туктаган диңгезчеләр трибуна янына төштеләр. Трибунага порт начальнигы күтәрелде. Иптәшләр, Бөек Октябрьне каршы алу уңайына социалистик ярыш вакытысына баскан порт эшчеләре көнлек норманы 170% үтәргә йөкләмә алдылар. Сезнең экипаж исеменнән бирелгән радиограммада удар темп белән эшләп, Поти портына җиткәнче графикны 8 сәгатькә кыскартабыз диелгән иде. Ә сез, иптәшләр, 11 сәгатькә алдан килдегез. Без, докерлар, пароходыгызны 5 сәгатькә алдан бушатып, 6 сәгатькә иртәрәк төяп җибәрергә йөкләмә алабыз. Партгруппорг Черногорский җавап сүзен сөйләгәннән соң, трибунага ударниклар күтәрелә башлады. Сүз безнең Шмаковка бирелде. Мишка Шмаков сөйли генә башлаган иде, янымда утыручы матрос Барсуков кабыргама төртте. Кара әле, Габдрахман. Карыйм бит инде. Виктор трибуна артындагы күмер өеменә төртеп күрсәтте. Таныйсыңмы? Безнең кычыгарлар түгелме соң? Ну, күмер өеменә пысканнар, шайтаннар. Кайчан килеп өлгерделәр икән? Алар Ждановта калганнар иде бит. Самолетка утырып килгәннәрдер. Мин үземне шул кычыгарлар урынына куеп карадым. Бергә эшләүче иптәшләреңнән аерылып, портта калуны бернинди сәбәп белән дә аклап булмый шикелле иде. Начальство безне һәр вакыт каты тота, диде Барсуков минем колагыма. Кай вакытта куйган таләпләрне үтәп тә бетермисең. Әмма пароход диңгезгә чыкканда, ярда калудан да мәсхәрә юк йөзү эшендә. Краннар урыннарыннан кузгалу белән трибунаны сүтеп ташладылар, лозунглар калды. Йөк бушату җайланып киткәч, Черногорский безне кызыл пычмакка җыйды. Иптәшләр, кич белән портта ударниклар хөрмәтенә банкет оештырыла, диде ул. Без анда иң лаеклы экипаж әгъзаларын сайлап җибәрергә тиешбез. Гадәттә, мондый мәсьәләне җитәкче эш пычмак хәл итә иде бит, диде штурман Лагуткин. Дончуковский Ждановта калгач, эш пычмакның бер пычмагы кителде шул, диде Шахзуарзадә.
Банкетка барга палуба командасыннан Шахзуарзаданы, Барсуковны, өлкән матрос Гайвойны сайладылар. Машина бүлегеннән икенче механик Русаков, машинист Шмаков һәм кычыгар Емельянов эләкте. Пищи блоктан Анастасия Аристарховна белән Кок Практичкинны билгеләделәр. Комсомол секретаре урынына аның ярдәмчесе икенче штурман Лохмачев барга булды. Егетләр шәһәргә чыгып киткәч, мин дәрес әзерләргә утырдым. Диңгез практикасы дәреслеген укып чыгып, конспект төзегән идем инде. Навигация һәм лоция, метеорология һәм океанография, электронавигация приборлары, диңгездә йөк ташуны оештыру һәм тагын берничә фәнне үзләштерәсе бар иде. Мин диңгез астрономиясе дәреслеген ачтым. Авиация училищесында йолдызларга карап самолетның урынын табу кагыйдәләрен укыган булсак та, оча башлагач бер мәртәбәдә секстан белән эш итәргә туры килмәде. Диңгезчеләр бу приборга аеруча зур ихтирам белән карыйлар иде. Көндәлек тормышта диңгез штурманы гади генә кеше. Ул бер казанда пешергән ашны ашый, синең белән бер өстәлгә утырып домино уйный. Кулына секстан тотып өске палубага менү белән, әлеге гади штурман 7нче кат күкнең серен белүче фәрештәгә әйләнә. Бәлки шунлыктан мин бөтенләй таныш булмаган дәресләрне соңыннан үзләштерергә ниятләп, астрономияны өйрәнергә керешкәнмендер. План төзегәндә мин бу фәнне азакка калдырган идем. Астрономия дәреслеген ачтым. Беренче параграф күк йөзе сферасы. Үзәге ирекле радиусның фараздагы сферик өсте күк йөзе сферасы дип атала. Кай вакыт үзәк үзе, ә кай чакта күзәтүченең күзе үзәк санала. Табак савытны бу кагыйдәне белмичә дә юып була. Ә секстан белән эш итү өчен шактый катлаулы кагыйдәләр ятларга кирәк. Фикернең кабыгын ярып, төшен тотып карый алмасаң, эш хөртигә әйләнә. Шунлыктан күк сферасының нәрсә икәнлеген аңлар өчен китаптан йолдызлар картасын эзләп таптым. Менә бала чактан таныш җидегән йолдыз. Йолдызлыкның альфасы тимер казык йолдызы. Бәлки кайчандыр күк йөзендәге йолдызларның татарча исемнәре күп булгандыр. Мин җидегәннән тыш иләк, чулпан йолдызларын гына беләм. Безнең балаларыбыз бәлки аларны да белмәсләр. Ә ерак бабаларыбызның тормышында йолдызларга урын күп бирелгән. Димәк, алар да күккә караганнар. Ә күккә караган кеше фәлсәфәсез яши алмый. Димәк, минем бабаларымның катлаулы фикерләре, фикер йөртү кагыйдәләре булган. Аларның йолдызларга бәйләнешле хыяллары, риваятләре, җырлары калган. Хәзер алар әкренләп онытыла. Һәр халык киләчәккә багланган хыялларын йолдызларга элеп куярга тырышкан. Күктәге йолдызларда күптән җир йөзеннән юкка чыккан халыкларның эзләре бар. Әнә борынгы греклар заманындагы фаҗигале бер миф берничә йолдызлыкка сыеп беткән. Эфиопия патшасы Цефей, аның хатыны Кассиопия, аларның китка корбан ителәсе кызлары Андромеда. Андромеданы коткарырга баручы Персей батыр, аның канатлы аты Пегас. Грек мифын дәвам итеп, шушы йолдызлыкларга гарәпләр үзләренең теләкләрен язганнар. Кассиопия йолдызлыгының альфасы шигар гарәпчә күкрәк дигән сүз. Каф – тау исеме, Рукбах – тез. Андромеда йолдызлыгы да гарәп исемнәреннән җыелган. Әл-Суррат ал-Фарас – ат кендеге. Мирах – бил кайышы. Әл-Амак – шүл йомраны. Гарәпләрне артта калган кара халык дип әйтергә теләүчеләр хәтсез. Ләкин гарәпләрнең йолдызларга язып калдырган тарихларын бернинди көч җуеп ташлый алмый. Мунчаның нәрсә икәнлеген белмәгән бетле Европа рыцарьлары тәре походлар оештырып, шәрык җирен канга батырырга барганда, Гарәбстанның дәүләт учреждениесенә писарь булып урнашу өчен генә дә математика, матур язу, риторика, философия, эстетика фәннәреннән имтихан тотарга кирәк булган.
Колонизаторлар үзләренең кабахәтлекләрен аклар өчен яулап алган җиргә коелган канны яшерү нияте белән әллә нинди теориялар уйлап чыгаралар. Илбасарлар үзләренең кул астындагы халыкларның тарихын юкка чыгарга тырышалар. Кайчандыр күкне 5 бармагы кебек белеп яшәгән халыкның тарихын корал белән дә, сатлык галимнәр тудырган теориялар белән дә юкка чыгарып булмый. Астрономия гыйлемен өйрәнергә утыргач, тагын хыялга кирип киткәнмен. Ишек шакыдылар. Рәхим итегез, дидем мин. Каютага өлкән штурман бригаз килеп керде. Укуыгызны бүләм, гафу итегез. Кранчылар эштән туктадылар. Портның йөкләмәсен тутыру өчен 400 тонна йөк бушату кирәк булган икән. Шуны эшләү белән кранчылар мәҗлескә киттеләр. Маны хәзер үк капитанга әйтергә кирәк. Ул портның культура сараенда банкетта утыра. Мин китабымны ябып портка йөгердем. Культура сараендагы мәҗлеснең кызган чагы иде. Безнең капитанны порт начальнигы белән горком секретаре арасына утыртканнар. Порт начальнигы тоз сөйли. Матур итеп, грузиннарча, җиренә җиткереп, сәнгатьчә итеп сөйли. Мин өстәлләр арасыннан үтеп капитан янына килдем. Мине күргәч, Курбатов гаҗәпләнеп куйды. Василий Степанович, йөк краннары туктады. Кранчылар бәйрәм итәргә киттеләр. Мин почмактагы өстәлгә утырышкан егетләргә төртеп күрсәттем. Әнә алар. Курбатов бер сүзсез кире залга кирип китте. Икенче мизгелдә алар порт начальнигы белән икәүләп килеп чыктылар. Порт начальнигы капитанның терсәгеннән тоткан, икенче кулы белән аның җилкәсеннән сыпыра. Алай кирәкми, капитан. Ярамый алай. Оркестр уйнатып, лозунглар язып каршылыйлар. Халтура бу, күз буяу. Порт начальнигы Курбатовның аркасыннан сыпырып югатырга кереште. Юкка гауга чыгармый әле, капитан. Сезнең дә йөкләмә үтәлгән, безнеке дә борчылма. Әйдә кирик, бәйрәмне бозмый әле. Күз буяу бу, Шалва Илларионович. Ярыш комедиясы ясау. Гафу ит, миңа мондый бәйрәм кирәкми. Пароходка кайтып, өлкән штурманга буйрыкны үтәвем турында әйттем. Карл Янович вахтадагы 2 матрос белән йөк бушата торган укларны көйләп йөри иде. Поти шәһәрендә яшәүчеләр бәйрәм каршылыйлар. Илебезнең төрле почмакларында тимер юлда тепловоз йөртүче машинистлар, самолет штурвалын тотып кабинада утыручы пилотлар һәм диңгез гизүче моряклардан башка кешеләр бу минутта бәйрәм өстәле тирәсендә җыелганнар иде. Бишенче бүлек. Партгруппорг буфет ишеген бикләп куярга кушты. Мин ишекне бикләдем, өлкән механик миңа утырырга ишара ясады. Үзе тәлинкәләр саклый торган шкафка барып сөялде. Бүген кич комсомол җыелышы буласын беләсеңме? Беренче мәртәбә ишетүем, дидем мин. Җыелышны диңгезгә чыкканчы уздырырга уйладык. Син каршы килмисеңме? Дед сынаган шикелле итеп текәлеп миңа карап алды. Каршы килергә минем ни хакым бар? Комсомол оешмасының эшен ничегрәк дип саныйсың? Владимир Александрович, минем обедка әзерләнәсем бар, дидем мин, сөйләшүнең тиз генә бетмәячәген чамалап алгач. Сине комсомол секретаре итеп сайларга дигән фикер бар, диде өлкән механик. Бу турыда без коммунистлар бергә җыелып сөйләштек. Сине өлкән штурман тәкъдим итә. Капитан да шул ук фикердә. Владимир Александрович, беренчедән, минем тәҗрибәм юк. Диңгезчеләр тормышына күнекмәгән әле. Икенчедән, ничек дневальный штурманнарының, механикларының эшләренә катнашып, ул турыда фикер әйтә алсын. Михаил Иванович Калинин кем булган? Токарь булган.
Ә ул нинди эшне алып барган? Ул безнең илнең президенты булган. Белмәгәнеңне өйрәтербез, сорасаң, киңәш бирербез. Ялкаулана башласаң, чакырып кыздырырбыз. Өлкән штурман әйтә, кыска вакыт эчендә ашханәдә тәртип урнаштырды ди. Оешманың эшен яхшыртырга да көче җитәчәк ди. Владимир Александрович, секретарьны җыелыш сайлый бит, дидем мин. Болай булгач, каршы килмисең булып чыга. Ярый булды. Диңгезчеләр минем аш китергәнемне көтеп торалар иде. Камбуздан шулпа алып кереп өстәлләргә куя башладым. Башта кычыгарларны ашат, диде боцман. Алар 2 тәүлек аш йөргәннәр. Самолетка билет алырга акча тапкан кеше аш йөрми инде, диде Бурсуков. Безнең кычыгарлар самолет миченә ягып торырга ялланганнар бит, диде Шмаков. Аларны бушлай утыртып алып килгәннәр. Самолетта очканда бушлай ашаталар, диде матрос Деді Медведь. Юк, ашатмыйлар, диде Билаштан. Сукач кошыгын палубага ыргытты. Җитте. Тагын берәр кеше китәген ачып сүз чыгарса, тәлинкә белән гүмбәзенә кундырам. Егетләр ашап чыккач, ашханәне җыештырып алдым да түрдәге өстәлгә кызыл җәймә яптым. Сәгать кичке 6-да комсомолның отчет җыелышы башланды. Дончуковский докладын комсомолның революция вакытында күрсәткән эшеннән башлады. Бираздан гражданнар сугышы башланды. Донбасстагы җимереклекне бетереп, Магнитогорскига күчте. Днепрогэс төзи башларга иртәрәк иде әле, Барсуков докладчының сүзен бүлеп сорады. Иптәш секретарь, вахтыга таралыр вакыт җиткәнче, комсомолның бүгенге эшләре турында сөйләргә өлгерерсез микән? Вакыты җиткәч, ул турыда да сөйләрмен, диде Дончуковский. Станислав Семенович, тынычлык саклау өчен көрәш, чит илләрдәге забастовкаларга тукталып торма. Үзебезнең оешма эшләренә күч тизрәк, диде партгруппорг. Докладның оешма турындагы өлеше тиз бетте. Сайланачак бюроның алдында торган бурычларны санап чыкканнан соң, Дончуковский урынына утырды. Кемнең сораулары бар, диде җыелышта рәис булып утыручы 3нче штурман Лагуткин. Сорауларны язма рәвештә бирергә дигән тәкъдим бар. Фикер алышуга күчәбез, кем сүз сорый. Ашханәдә тынлык урнашты. Сүз алырга теләүче юк иде. Озакка сузылган тынлык авыр тойгы уята башлагач, Черногорский урыныннан торды. Иптәшләр, комсомол оешмасының уңышлары җитәрлек. Бу турыда кабатлап торасым килми, докладчы буларның барысын да әйтеп үтте. Минем кимчелекләргә тукталасым килә. Кимчелекләр бездә принципиаль караганда шактый. Спорт эшен җанландыру турында докладта бер сүз әйтелмәде. Читтән торып укуны оештыру турында. Буларның берсе дә докладка кермичә калдылар. Чөнки безнең комсомол оешмасы әлегә йоклап ята. Секретарьның пароход диңгезгә чыкканда өлгерә алмыйча ярда калуы очраклы хәл түгел. Моннан соң чыгыш ясарга теләүчеләр бюроның эшенә принципиаль бәя бирерләр дип уйлыйм. Минемчә, бюро канәгатьләнерлек эшли алмады. Шушы җыелышта сайланачак бюро күрсәтелгән җитешсезлекләрне бетерү өстендә эшләргә тиеш. Тагын кем сүз сорый, диде Лагуткин. Ашыгыйк, иптәшләр, озакламый вахтага чыгар вакыт җитә. Иптәшләр, минем менә нәрсә әйтәсем килә, диде машинист Шмаков. Без пароходтагы авырлыкларны бергә кичереп, шатлыкларны үзара бүлешеп эшлибез. Әгәр ул бу була калса, балыклар янына да бергәләп китәчәкбез. Ләкин уйлап карасаң, чын диңгезчеләр бердәмлеге юк безнең яшьләр арасында. Бердәмлексез яшәп булмый безнең эштә. Машина белән палуба командасы арасында, вахталар, экипаж агзалары арасында зур дуслык булмаганда, эшебездә һәр вакыт осечка булып торачак. Шмаковтан соң электрик Рожнов күтәрелде. Безнең дед дөрес әйтте. Юк бездә спорт. Комсомол оештырып җибәрмәсә, булмаячак та. Шылманга кадәр мин Украинада эшләдем. Анда авыр атлетика, бокс, самбо түгәрәкләре бар иде.
Амында көне-төне домино да домино. Өстәлләр какшап бетте инде. Бокс секциясе генә ачып җибәрсәк тә, эш пошканда бер-беребезнең ипи шүрлегенә менеп төшәр идек. Шушы сүзне протоколга языгыз. Ражнов халыкны көлдереп алды. Электрик артыннан матрос Белаштан күтәрелде. Эшегез пошса, безнең кубрикка килеп, Зери Медведьнең концерт биргәнен тыңлагыз. Севастополь янынан узганда, хәрби крейсерның гидроакустигі безнең Зери Медведьнең гырылдавын ишетеп, су асты көймәсе дип уйлаган. Лагуткин өстәл шакыды. Җыелышны базарга әйләндерәсең, Белаштан. Көн тәртибеннән читкә тайпылдың. Бюроның еллык эшенә нинди бәя бирәсең? 3 тиен ярымлык аның эше. Белаштан урынына утырды. Бюроның эшенә канәгатьләнерлек дигән бәя бирелде. Шушы бәяне кул күтәреп раслаганнан соң Лагуткин бюрога ничә кеше сайларга дигән тәкъдим бар дип сорады. 5 кеше, диде икенче штурман Лохмачев. Персональны кемнәрне тәкъдим итәсез? Сайлау исемлегенә түбәндәге кешеләрне кертергә тәкъдим итәм. Дневальный Рахманкулов, машинист Шмаков, штурман Лохмачев, матрос Барсуков, кок Протычкин. Сайлау беткәннән соң Лагуткин көн тәртибенең 3нче мәсьәләсенә күчү турында белдерде. Хәзер иптәшләр, пароходка өлгерә алмыйча Ждановта калган кычыгарларның персональ эшләренә күчәбез. Кем сүз ала? Башта үзләре сөйләсеннәр, диде өлкән механик. Стас, башлап син сөйлисеңме, диде Лагуткин. Сүз кычыгарлар турында бара бит. Шулардан башларга кирәк, диде Дончуковский. Юк, Стас, син үзең башла, диде җыелыш рәисе. 4нче механик басынкы гына сөйли башлады. Увольнение бетәргә 1 сәгать кала пароходка кайтып карадым. Ул чакта йөкнең яртысы да төялеп бетмәгән иде әле. Насосның прокладкасы тотмый иде. Шахтинский пароходына текстолит сорарга киттем. Анда минем сабакташым эшли. Шуның белән 2-3 сәгать чамасы сөйләшеп утырганнан соң, әйләнеп кайтсам, пароходтан җилләр искән. Кая киткәнлегеңне берәрсенә әйткән идеңме? Диде икенче механик Русаков. Юк, әйтмәгән идем. Син кычыгарлар белән түгел идеңмени? Диде штурман Лохмачев. Түгел идем. Мин аларны портка килгәч кенә очраттым. Сүз Сукачка бирелә, диде Лагуткин. Сукач бер тән урыныннан кузгалырга теләмичә боргаланып утырды да, терсәгенә таянып күтәрелде. Аягына баскач иснәнеп алды, күзләрен акайтып, җыелышта утыручыларга карап чыкты. Нәрсә сөйләргә? Әйттеләр бит инде, Ял итәргә дә ярамый башлады. Ярга чыккан өчен җыелыш җыеп җаза бирәләр. Җазалагыз, Билгеле, һәр вакыт швейк гаепле. Кранчылар төн урталарында төя бетерәбез, диделәр. Сукач урынына утыргач, моңа кадәр сабыр гына тыңлап утырган капитан Курбатов урыныннан кузгалды. Миңа сөйләргә рөхсәт ителәме? Рәхим итегез, Василий Степанович. Капитан тамагын кырып алды. Кайчаннан бирле экипаж кранчыларга буйсына башлады. Минем буйрыгымда сәгать 18:00-дә экипаж пароходта булырга тиеш диелгән иде. Шунысы аңлашылмый. Гел ярда күңел ачу турында гына кайгыртучыларга диңгез эшенә ялланырга кирәк түгел иде. Мин мөмкин кадәр экипажга ял бирергә тырышам. Диңгезче ни кадәр көч җыйса, шул кадәр эшли ала. Кайбер иптәшләр минем шул гадәтемне йомшаклык дип аңлыйлар. Йөк төялеп беткәч, кычыгарларның кайтканын көтеп торырга өндәүчеләр булды. Пароходчылыкка кычыгарларның шәһәрдән кайтканнарын көтеп, диңгезгә чыга алмый торам дип хәбәр итсәм, экипаж капитанга буйсынмый икән дип мине эшемнән алырлар иде. Порттан чыгар өчен экипаж үз урынында дип расписка биреп киттем. Теләсәгез, жалоба язып бирегез. Бу турыда белсәләр, мине капитанлыктан төшерәчәкләр. Җинаять эш эшләдем мин. Әгәр шторм вакытында Ражнов, Рахманкулов, Винокур эшләрен башкара алмаган булсалар, рейс авария белән тамамлана иде.
Бүгіннен соңға қалып қайтушы диңгізшіні портта қалдырып кетешекмін. Андый кішіні башқаша тәртипкә кертеп булмый. Капитан урынына утыргач, икенче механик Русаков сүз сорады. Скоропад белән Ивановның моңа кадәр тәртип бозганнары юк иде. Эшләрен дә алар әйбәт башкаралар. Белмим, ни сәбәпле пароходтан калдылар икән. Минем тәкъдим аларга шелтә бирү белән генә шикләнергә. Дончуковскийны шелтә белән генә калдырмас идем мин. Комсостав булуына карамастан, аның турында әйтәсем килә. Ялкау ул. Мин инженер, мин кара эш эшләргә тиеш түгел дип кенә җибәрә. Үзенең югары белеме белән масаеп йөри. Секретарь итеп тә сайламас идем мин аны. Гитарада буги-вуги уйнаудан башка җәмәгать эше башкарганы юк аның. Кочегар Сукачны бүре билеты тоттырып пароходтан куарга кирәк. Тагын нинди тәкъдимнәр бар? Кем иптәш Русаковның тәкъдимен яклый? Мөмкинме берничә сүз әйтергә, диде өлкән штурман Бригаз. Иптәшләр, кадрлар бүлегеннән килгән соңгы күрсәтмәдә пароходтан куылган диңгезчеләр диңгез флотыннан бөтенләй чыгарылып ташланачак диелгән. Күп начарлык эшләсә дә, Сукач безнең коллектив кешесе бит. Шәфкать күрсәтеп, аңа соңгы мәртәбә төзәлергә мөмкинлек бирсәк ничек булыр икән? Минем тәкъдимем менә ничек. Ставбуненко 2 ел ял итмәгән. Мин аның урынына Рахманкуловны күчереп, Габдрахман урынына Сукачны билгеләр идем. Тәртип бозмаса, вазифасын гадел башкарып барса, бераз вакыт узгач кире кычыгарлыкка кайтару шарты белән. Өлкән штурманның тәкъдиме бер тавыштан кабул ителде. Җыелыш беткәч, парк-группорг бюрога сайланучыларны үзенең каютысына чакырды. Бюроның беренче утырышында секретарьны, аның ярдәмчесен сайларга кем нинди сектор белән җитәкчелек итәчәген ачыкларга кирәк, диде Черногорский ишектән керү белән. Секретарь итеп иптәш Рахманкуловны сайларга дигән тәкъдим бар, диде Барсуков. Башка кандидат тәкъдим итүче юкмы? Өлкән механик Лохмачевка карап алды. Мин каршы түгел, диде икенче штурман. Шулай да кисәтеп куясым килә, Рахманкулов яңа кеше. Без аның кем икәнлеген белеп бетермәдек әле. Аннан соң ул безнең спецификаны да аңлап бетермәде шикелле. Үзеңне тәкъдим итәсең киләме, диде Шмаков. Юк, алай дип уйлый күрмәгез, диде Лохмачев. Мин Барсуковның тәкъдименә кушылам, диде Шмаков. Габдрахман кыска вакыт эчендә ашханәдә тәртип урнаштырды. Эшен әйбәт башкара. Хәзер аш вакытында беркем әшәке сүз әйтеп сүгенми, беркем пычрак киемнән өстәл янына утырмый. Белеме дә бар, күп укый, тырыша. Алай булгач, кул күтәреп расларга кирәк, диде партгруппорг. Лохмачевтан башкалар кул күтәрделәр. Мин битараф, диде икенче штурман. Секретарь ярдәмчесе итеп Лохмачевның үзен сайладылар. 16-нчы бүлек. Кызыл пычмакка матрос Барсуков килеп керде. Габдрахман, сине өлкән штурман чакыра, диде ул. Күперчеккәме? Юк, каютысына. Мин өлкән штурман янына кердем. Алдындагы кагазьләрен өстәл тартмасына салып куйгач, Бригаз миннән, мин сезне нигә чакырганны беләсезме, дип сорады. Юк, белмим. Шылманга матрос итеп билгеләнү турындагы приказны тотып, мин туры шушы каютыга кергән идем. Шушы каютада мине матрос булып эшли алмас дип куркып, дневальныйлыкка күчерделәр. Әллә шунлыктан бу каюта мине бераз куркыта иде. Өлкән штурман миңа кагаз сузды. Менә укып карагыз. Приказга капитан кул куйды. Сез бүгеннән 2нче класслы матрос. Рәхмәт әйтергә тиеш идем мин, ялагай булып күрүнүдән куркып, бер сүз дә әйтмәдем. Карл Янович дәвам итте. Боцман янында эшләргә телисезме? Әллә вахтада торасыгыз киләме? Белмим, каушап киттем әле.
Читтән торып укучыга вахтада тору кулайрак булыр иде, диде өлкән штурман. Штурманнарның эшен һәр вакыт күреп торасың. Кирәк чакта кайбер авыррак материалны үзләштерергә дә ярдәм итәрбез. Көчләмим, үзегез сайлагыз. Боцман белән палубада эшләү дә матроска күп тәҗрибә бирә. Киләчәктә тутык чистарту, буяу колеры сайлый белү, текелаж эшенә төшенү сезгә бик кирәк булачак. Үзегез нинди киңәш бирәсез, Карл Янович? Авиацияда штурман булып хезмәт иткәнсез дип ишеткән идем. Сез радиокомпасның нечкәлекләрен белергә тиешсез. Радиокомпас авиацияда күптән кулланыла, ләкин анда техника бик тиз үзгәреп тора. Хәзер авиацияда әллә нинди яңа приборлар бардыр инде, дидем мин. Миңа андагы яңа техниканы белү кирәкми. Хәзер мин Кара диңгез бассейнында йөзү өчен Лорен системасын куллану мәсьәләсен өйрәнәм. Шуның өчен миңа авиацияда кулланыла торган привод станцияләренең эшләве турында мәгълүматлар кирәк иде. Онытмаган булсам, приводлар турында мин яхшы белә идем, дидем мин. Без алайса менә булай эшлик, диде өлкән штурман. Сез бүген үк буфет әйберләрен Сукачка тапшырыгыз да, иртәгә сәгать иртәнге 4-тә Барсуков белән минем вахтага чыгарсыз. Гайвойны кая куясыз? Өлкән матрос боцман белән палубада эшләргә тиеш. Ул бит штат буенча плотник санала. Пароходның агачтан ясалган җирләрен ремонтлау аның өстендә. Рәхмәт инде, Карл Янович. Игелегегезне бер кайчанда онытмам, дидем мин. Приказга буйсынып, сезне матрос итеп билгелесе урында Дневальныйлыкка куюны игелек дисезме? Ул чакта мин сезне кадрлар бүлегенә жалоба язарсыз дип уйлаган идем. Дөресен әйткәндә, приказны үзгәртергә безнең хакыбыз да юк иде. Ну ярый. Дневальныйлыкта эшләп карау бер вакытта да зыян итми. Кешене тулысынча шундый эштә генә сынап була. Мин коридорга чыктым. Аягым палубага тими иде. Минем шатлыкны хәтта пароход та сизә иде кебек. Диңгез суыда ничектер шатлыкларак ялтырый. Сөенешемне кемгәдер сөйлисем, кем беләндер бүлешәсем килә иде. Мин боцман янына йөгердем. Шахзуарзада уң як шлюпкадагы авария вакытында тотыла торган запас суны һәм азыкларны тикшерә иде. Яңалыкны ишетү белән эшен ташлап минем яныма төште. Тәбриклим, Габдрахман. Шыма егет икәнсең. Мин сине бер катлырак кешедер дип йөри идем. Үз файдаңны тиз эләктерә беләсең икән. Комсорг итеп сайланудан файдаланып та өлгердеңме инде? Кинәт уңайсыз булып китте. Башкалар да шулай уйларлар бәлки. Чыннан да, секретарь итеп сайлаганга күрә, матрослыкка күчерделәр дип уйлаучылар булырга мөмкин. Бу очракта аклану кирәк түгел иде. Ә мин боцманга бригаз вахтасына ничек эләгүемне аңлата башладым. Мине бит кадрлар бүлегеннән үк матрос итеп җибәргәннәр иде. Хәтта Дневальныйлыкка риза булмаска хакым бар иде ул чакта. Шахзуарзада серле итеп елмайды. Газапланма. Молодец. Кайберәүләр шундый урынга сайланудан файдаланып калырга тырыша. Шунысын исеңдә тот. Булай тиз күтәрелеп киткәч, матрослыкның тәмен сизми калуың бар. Өлкән штурман вахтасына иң тәҗрибәле матросны куялар. Онытма, эшеңне җиренә җиткереп эшли алмасаң, бригаз күп тотмас. Боцман шлюп балкага ябышып, шлюпкага күтәрелде дә, авария вакытында куллану өчен куелган коралларны тикшерергә кереште. Бәлки чыннан да ашыкканмындыр. Бәлки боцман янында бераз эшләп карарга кирәк булгандыр. Киләчәк планнарны көндәлек эшемә яраштырып кыра белмим ахры мин. Күп хата шуннан. Мәскәүдә укыганда Өмет Галинең кунагы Газиз Хуҗа карт белән очрашу исемә килеп төште. Менә ул бер вакытта да ялгышмый торгандыр. Миңа бала чакта ук туктаусыз тукып тордылар. Укы, надан калсаң югалырсың. Укыган кеше генә кеше була ала. Мин Спардыктан төп палубага төштем. Бер тын икеләнеп торганнан соң Емельянов яши торган каютының ишеген шакыдым. Мөмкинме? Җавап бирүче булмады.
Мин тагын бер мәртәбә шакыдым да ишекне этеп карадым. Ишек җиңел генә ачылып китте. Каюта уртасына куйган урындыкта, кулы белән шигәләрен кысып, Борис патша елап утыра иде. Сукачның кара төк баскан юан беләкләре дерелди. Дөньяда үксеп елап утырган ирләрдән дә котычкычрак күренеш бар микән? Артка шигенеп чыгып китә башлаган идем, ул башын күтәреп миңа карады. Нәрсә кирәк сиңа? Дневальныйлыкны сиңа тапшырырга килдем. Буфет әйберләрен барлап ал, дидем мин, тынычрак күренергә тырышып. Ул бер тын, ниндидер зәһәр аңгыралык белән карап торды да, кинәт сикереп торды. Каныңны... Кабахәт сүзләр каютыга сыймыйча, коридорга бөркелеп чыкты. Куркытып чыгардым дип уйларга урын калдырмас өчен, бер тын туктап тордым да ишеккә таба борылдым. Тизрәк умывальникка кереп юынасым килде. Аның сүзләреннән күңел булгаткыч сосы ис аңкый шикелле. Ишекне ача башлаганда Сукач аңгырашып җибәрде. Тукта, нигә качасың? Качмыйм. Синең әшәке сүзләреңне ишетәсем килми. Нигә Ждановта булган хәлдән соң судка бирмәдең? Мин утырып чыккан кеше. Миңа ышанмыйлар хәзер. Гаеп миндә дә бар иде. Мин үзем башладым бит. Сукач бераз йомшара төшкәндәй булды. Әллә карьераңа зыян килүдән куркасыңмы дип уйлаган идем. Менә сине тиз арада матрослыкка күтәрделәр. Дөресме шул? Белмим. Дөрес түгел. Син әле диңгезчеләрчә сүгенә дә белмисең. Мин Шылманда 4 ел эшлим. Инде миннән соң килүчеләр дә чит илгә йөри торган корабларга күчеп беттеләр. Ә мин һаман күмер руда линиясендә шиләнәм. Сукачның күзләреннән яшь бөртеге килеп чыкты да, бите буйлап авыз читенә агып төште. Ул аны төрсәге белән яңагына буяп куйды. Хәзер бу кеше миңа кызганыч та, җирәнгеч тә тоела иде. Мин 12 ел әнием белән бер туган абыемның йортында үстем. Ул икмәкне сандыкка бикләп тота иде. Шуларда торганда бер мәртәбә туйганчы ашаганымны хәтерләмим. Шушы яшькә җитеп миңа бер җылы сүз әйтүче, акыллым дип башымнан сыйпаучы булмады. Бу да дөресме? Нигә син миңа шундый сорауларны бирәсең? Мин каян белим аның дөресме түгелме икәнлеген? Дневальныйлыкны аласыңмы, юкмы? Юк, алмыйм. Бригасы үзе эшләсен. Мин аның... Сукач хәзер яшереп тә тормыйча елый иде. Өченче кисәк. Беренче бүлек. Ждановның портнадзорыннан Лагуткин бер сәер хат алып кайтты. Хатның кайсы шәһәрдән җибәрелүе, салучының кем икәнлеге күрсәтелмәгән. Конвертка мөһер дә сукмаганнар иде. Кемдер Шылман пароходының Дневальныйына дип конверт тышына язган да портнадзорда калдырып киткән. Конверт эченнән вахта журналы битенә язган хат килеп чыкты. Хәрефләр кәгазь битенә ашык-пошык сызгаланган. Хатны нервлары какшаган кеше язганы күренеп тора иде. Габдрахман дус, син миңа рәнҗи торгансыңдыр бәлки. Укуыңны ташлап китергә мин котырттым.
Үкенмә, белемне йөзү эшендә дә алып була. Монда эшләгән өчен диплом бирмиләр. Әгәр инде диплом алу өчен укыган булсаң, ялгыштың, бәлки үкенерсең дә. Лагуткин синең турында җылы сүзләр әйтте. Димәк, син тормышта үз сукмагыңа, хәтта үз юлыңа төшә башлагансың. Бәлки, шушы юл максатыңа, хыялыңа да китереп чыгарыр. Шуннан соң, бәлки, мине дә изге хисләр белән искә алырсың. Ә минем эшләр начар, бик начар, дустым. Капитан кадрлар бүлегенә минем турыда жалоба язып җибәргән. Комсомол комитетыннан инструктор килеп эшемне тикшереп китте. Корреспондент белән килгән фельетон язар өчен. Аларга хакыйкатьне ачасы урынга пижоннар чакыланып, эшемне тагы да катлауландырдым. Соңгы вакытта нишләптер гел үземә зыянга эшлим. Тәм табам шуннан. Мин инде мазохистка әйләнеп беттем. Хәерле булсын. Семафор мәңге ачылмаслык булып ябылды. Ярый, күрәсен күрдем, туясын тойдым. Нора белән дә полный расчет. Ул карт профессорга кияүгә чыккан. Финита ля комедия. Теге нотадагы юләрлекне кичер. Китапларымның ошаганракларын килеп ал. Хәзер алар миңа кирәк булмаячак. Кызыксынсаң, Одессага кайткач, минем әбием янына да кирип чык. Анда безнең 3 буын җыйган китапханәбез бар. Әбиемнең адресы Чкалов урамы 12, 6 квартир. Сау бул, Габдрахман, тынычлык телим, Феликс. Сәер хат иде бу. Хат язучы үзе дә бик сәер кеше иде. Нәрсә эзли ул, ни тели, кая омтыла. Потида очрашып, шәйханәдә утырып чыкканнан соң, шушы сорауга җавап таба алмыйча мин күп баш ваттым. Университетта чакта ул миңа герой булып күренә иде. Ә хәзер ул маңгае белән бушлыкны сөзүчегә ошаган. Начар холыклы капитанга юлыктым дип зарланды. Башка пароходка күчеп булмыймыни? Тырышса күчә алыр иде. Ә ул үзенең шундый хәлгә очравыннан ниндидер тәм таба, хәтта бәхетсезлеге белән бераз ләззәтләнә шикелле. Мин вахтага чыкканда җил кузгала башлаган иде. Әле тигезлеген югалтып өлгермәгән диңгез өстеннән дулкын тәгәрәп килә дә пароходка бәрелеп ватыла. Һавага су тамчылары оча. Дулкынның аскы өлеше кире артка чигенә, ә өске ягы трюм капкачлары өстенә үк сикереп менәргә газаплана. Бераздан дулкыннар палубага менеп тәҗитә башладылар. Палубаны су каплап киткән чакларда су өстендә 2 мачта һәм корылма гына күренеп кала. Шушы чумудан пароход калкып чыга алмас кебек тоела. Судно әкрен генә өскә калка башлый. Бераздан трюм белән фальшборд арасына тулган су борттагы яраклардан агып чыга. Кырыш көймә тагын дулкыннар белән көрәшә башлый. Бирешергә, батарга теләми, аның да яшисе килә. Диңгез белән чагыштырганда, тау сыртындагы кырмыска хәтлегенә күренгән карапка утырып баручы 46 диңгезченең язмышы турында уйлыйм. Хәтәр якынлашкан саен иминлеккә ышануы көчәя адәм баласының. Шторм вакытында пароходны уйлап чыгаручыларга, аны төзүчеләргә ихтирамым артты. Карап төзүчеләр диңгездә каты давыллар, чайкалулар буласын алдан белгәннәр. Алар табигатьнең аяусыз көченнән куркып артка чигенмәгәннәр. Киресенчә, аны җиңеп чыгарга тырышканнар. Табигать белән көрәшү, аны җиңү, буйсындыру дөрес юл микән ул? Кайчандыр кол биләүчелек заманнарында көчле кешеләр үз ихтыярларына ничәшәр мең кылны буйсындыра алулары белән масайганнар. Ә соңга таба шул көчле бәндәләрне сүзсез күндәм кыллар селкеп ташлаганнар. Буйсындыру юлы белән эш итү хәтәр нәрсә. Дулкын палубага менеп, кырылмага килеп сугылганда, су тамчылары рубка тәрәзәләренә бәрелә. Пыялада тоз утырып кала. Өлкән штурман горизонтны зур тизлек белән әйләнеп торган түгәрәк пыяла аркылы гына күреп тора.
Мин штурвалга ябышкан килеш, компас угын 220 цифры өстендә тотарга тырышам. Цифр бер ничек тә урынында торырга теләми. Пароход янтайып киткәндә, инерция мине штурвалдан кубарып алып, рубка ишегенә таба томармакчы була. Мин ике кулым белән руль көпчәгенә ябышканмын да, карап курстан тайпылган саен, аны барасы юлына кире борып кайтарып торам. Беләкләр авырта, ә күңелдә рәхәтлек. Чын ирләр эше башкаруым куандыра. Карл Янович штурман рубкасына кереп бер тын юалып торды да, ходовой рубкага чыккач, тәрәзә астына беркеткән кара тактага яңа курс язып куйды. Курс 222 градус. Кинәт пароход аска төшә башлады. Ишәгеләрем өскә таба күтәрелеп китте. Йөрәгем кысылып куйды. Мин хәлсезлеккә бирелмәскә, күңел булгануын җиңәргә тырышам. Штурвалны бераз уңга таба бардым да, компас угы 3-2 цифры өстенә барып җиткәч, кирегә барып, пароходны курска кайтардым. Курс 222 градус. Шулай тотыгыз. Өлкән штурман миңа карап елмайып алды. Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап, төн вә көндез ул йөзәдер, юл бара ят ил карап. Менә каян алып язган икән шагыйрь бу юлларны. Карапка утырып, Истанбулга барганда ул шушы диңгезне, шушы дулкыннарны күргәндер. Дәртмән карабы судны гына түгел, ул символ, язмыш, ил язмышы, милләтнең омтылышы. Бригаз колакларына наушник кигән. Ул пароходның барган урынын билгеләр өчен радиопелинг ала. Рахманкулов, бер сызык нинди хәреф була ул? Т хәрефе. Нокта сызык нокта нинди хәреф була? К хәрефе. Морзе алифбасын беләсез икән. ТК позывныйын Тарханкыт маягы бирә. Тарханкыт сүзе сезнеңчә түгелме ул? Безнеңчә. Татар бугазыннан башлап, безнең Балтык буена кадәр шундый сәер исемнәр еш очрый. Өлкән штурман пароходның барган урынын ачыклый алмый иде. Тарханкыт маягының сигналы коры җир аша үткәнлектән юнәлешне ялгыш күрсәтә. Азов диңгезенең ярылары тәбәнәк, аларны радар тота алмый. Мондый чакта бригаз урынында башка кеше булса, тозлап, борычлап приборларны, диңгез ярларын, дулкын куптаручы җилне сүгәр иде. Карл Янович культуралы кеше. Ул ачуын җиңә ала. Сай диңгез дулкыны гаҗәп шәфкатьсез була, Рахманкулов. Кешеләр дә шулайрак бит. Сай карашлы, сай культуралы кеше белән эш иткәндә бик сак булырга кирәк. Чыннан да, Азов дулкыннары кара диңгездәге шикелле тигез ритм белән йөгерешмиләр. Алар үзара буталып, тузгып дулыйлар. Азов диңгезенең иң тирән урыннары да 5-10 метрдан артмый. Шунлыктан су катламы кысылып амортизация ясый алмый. Мондый дулкыннар таш шикелле каты бәреләләр. Дулкыннар кытыруына карап, Феликс турында уйлыйм. Ул безнең өлкән штурман белән бергә укыган. Күпне күргән, күп белә. Бары тик үзенең нәрсә теләгәнен генә аңлый алмый. Миңа җибәргән хатын ул нинди ният белән язды икән? Бәлки бер нинди нияте дә булмагандыр. Кәйфе кырылган чакта эчен бушатыр өчен генә язып ташлагандыр. Пароход минут сайын курстан тайбылып тора. Мин аңа юнәлешен югалтырга ирек бирмим. Күк йөзен авыр кара болыт каплаган. Су өстендә шомлы караңгылык. Тирә-юньдә ут та, яктылык та юк. Икенче бүлек. Феликсның пароходы без туктаган причалның икенче ягында күмер тиде. Аврал бетү белән өлкән штурманнан рөхсәт сорап ярга төштем. Феликсның үзен күреп сөйләшәсем килә иде.
Причал аша туры Шахтинскийга юнәлдем. Траптан менгәндә, пароходның ватерлиниясе су өстенә якынлашып килә иде инде. Торбадан куе төтен күтәрелә. Кечегәрләр пар казаннарына ягып пар күтәрә башлаганнар. Карап озакламый кузгалып китәчәк. Диңгезгә чыгар алдыннан 3нче штурманның эше тыгыз була, тизрәк сөйләшеп өлгерергә кирәк. Спардек коридорына кереп, Феликс каютысының ишеген шакыдым. Сары чәчле яшь кенә егет араларына копирка куйган стандарт кәгазьгә экипаж исемлеге төзеп утыра иде. Кабаланып берничә исемне язып куя да, тирән итеп сулыш ала. Егетнең диккатен яулар өчен тамак кырып алдым. Ул миңа борылмый гына, "Өлгермәде әле" диде. "3нче мәртәбә башлавым. Азагына җитәм дигәндә генә хата ычкындырам." Мин Феликсны күрергә килгән идем. Күрергә? Егет күзләрен акайтып карап тора башлады. "Сез аның кеме соң?" "Дусты, без аның белән бергә укыган идек." "Юк ул хәзер. Башка судныга киттемени?" "Узган рейста Потида торганда пароходны ташлап киткән." "Кая киткәнен әйтмәгәнме соң?" "Юк, әйтмәгән. Кичә кадрлар бүлегеннән радиограмма килде. Аны пароходчылыктан бөтенләй чыгарып ташлаганнар." Дуамаллык кына түгел иде бу кыланыш. Эшен ташлап пароходтан качып китүе Феликсның җавапсыз кеше икәнлеген күрсәтә иде. "Нигә алай эшләгәнен белмәдегезме?" Егет як-ягына каранып алды. Аңа капитан көн күрсәтмәгән. Белгән кешеләр капитанны гаеплиләр. Ишекне ачып кемдер кычкырды. "Капитан судовой рольны сорый." Егет ярдәм көткәндәй күзләрен мөлдерәтеп миңа карап алды. "Язып бетерә алмадым әле. Хәзер өлгертәм. Бетмәгән булса да китерсен" диде. "Капитанның кәефе юк, ачулана." Ишек шыпылдап ябылды. Яшь штурман кәгазен алды да йомарлап иллюминаторга атты. Мине дә Феликс артыннан җибәрмәкче була ул. 3нче көн инде 1 минут ятып ял иткәнем юк. Аның китаплары, көндәлекләре калмадымы дидем мин. Кәгазьләре күп булган аның. Бар нәрсәсен җыеп, капитан үзенең рундугына бикләп куйган. Коридорга чыккач, ишекне ачып, Феликс яшәгән каютыга тагын бер мәртәбә күз салдым да, саубуллашып причалга төштем. Порт краннары эштән туктаган, матрослар трюм капкачларын ябып йөриләр. Капитан каютысының ачык иллюминаторыннан кемнеңдер кискен рәсми сүзләр белән икенче кешене кыздырганы ишетелә. Бәлки шушындый җансыз камчылы сүзләрне Феликс көн сайын ишетеп торгандыр. Сүз белән кыйналганчы, камчы белән кыйналуың күпкә артык. Камчы тәнне генә авырттырса, агулы сүз бәгыргә тия. Аның дуамаллык эшләвенә мин дә гаепле. Узган очрашуда ул бит миңа хәлен сөйләгән иде. Ә мин бернинди чара күрмәдем. Бәлки ул миннән ярдәм көткәндер. Ә мин аның үзен гаепләдем. Бәлки пароходчылыкка хәбәр итәргә кирәк булгандыр. Я булмаса газетага язып җибәрүнең дә файдасы тияр иде. Дустыма ярдәм итмәү үлгәнче минем вөҗданымны газаплаячак. Гаепле мин. Аның янындагы иптәшләре нәрсә карап торганнар? Алар миннән дә гаеплерәк. Айлар буена капитанның туктаусыз каныгуын күреп торганнар бит алар. Нигә соң каршы төшмәгәннәр? Нигә якламаганнар? Моңа кадәр җир йөзендә булган бар кабахәтлек, хөкемсезлек битарафлык канаты астында эшләнеп килгән. Битарафлык безнең барыбызда да бар. Безнең күз алдында зулым, вөҗдансызлык эшләнгән чакта, без күзебезне йомып үтеп китәргә яратабыз. Катнашсам, каза минем үземә тияр, яисә ул минем эшемә зыян китерер дип куркумы, яисә битарафлыкмы? Минем бу фәлсәфәм кесәдән йодрык күрсәтү генә иде. Феликс юк хәзер. Аны бернинди аклану да кире эшенә кайтара алмый. Битарафлык булганда, мондый эшләр һаман эшләнеп торачак.
Өченче бүлек. Ждановта торганда пароходчылыктан радиограмма килде. Монда тиягән күмерне Батумига илтеп бушаткач, Одессага кайтып, 10 көнгә ремонтка туктарга тиеш идек. Яңа рейс диңгезчегә яңа куаныч алып килә. Одессага кайту турында ишетү белән тормыш җанланып китте. Һәр кемнең туган портта ниндидер эше, йомышы, ихтыяҗы бар. Күбесенең семьясы шунда яши. Буйдакларның анда якын дуслары, сөйгән ярлары калган. Күмер тиеп ачык диңгезгә чыгу белән трансляциядән белдерү ясадылар. Капитанның экипаж әгъзаларына әйтәсе сүзе бар иде. Без ниндидер шатлыклы хәбәр көттек. Белдерүдән соң 5 минут үтүгә экипаж ашханәгә җыелды. Капитан безгә тыныч кына карап алды да түрдәге өстәл янына узды. Ул ерак һәм якын портларның барысын да күргән. Авыр һәм җиңел рейсларның барысында да эшләп караган. Язмышына тагын бер порт өстәлү капитанга берни түгел иде. Василий Степанович, без ничәсендә Одессага кайтып җитәрбез икән, диде механик Русаков. Капитанның кашы җимерелде. Ул мондый сорауларны яратмый иде. Фәлән сәгатькә төгәл портка барып җитәбез дигән сүзне ишетү белән аның кәефе кырыла иде. Кайбер кешеләр аны храфатка ышануда гаеплиләр. Берничә ай күзәткәннән соң мин капитанның нигә алдан юрауны яратмаганына төшенә башладым. Аның никадәр алдан корган планнары шторм, тайфун һәм график үзгәрү аркасында юкка чыга торган. Шуңа күрә ул күңеле кайтмасын өчен бер нәрсәне дә алдан юрап куймаска тырыша иде. Теләген, максатларын да ачып салырга яратып бетерми ул. Менә әлдә ул ашханәгә җыелган кешеләрнең һәрберсенә күз салып чыкты. Одессага кайтырга ашыгасыз да бит. Анда кеше күзенә күренү уят булмас микән? Емельяновның чәче якасын каплап тора. Патша заманында псаломщикларның чәчләре шундый була торган иде. Бурсуковның ботинкасы ботка сырап авызын ачкан. Деремедведьнең курткасында бер генә төймә дә калмаган. Сезнең тышкы кыяфәтегез анархистлар көтүен хәтерләтә. Одессага җиткәнче һәр диңгезченең үз башы пынулян булырга тиеш. Башкача Дерибас урамы сезне кабул итмәячәк. Бусы аңлашылды. Минем сезгә башка үтенечем бар. Одессага кайтып җиткәнче карапны тутыктан чистартып, клотиктан алып килгә кадәр буярга кирәк. Вакыт аз калды дип әйтүегезне алдан беләм. 8 сәгатьтән артык мин авария вакытында гына мәҗбүри эшләтә алам. Боцман бригадасы бу эшнең Одессага кайтып җиткәнче 10ннан 1 өлешен дә башкарып бетерә алмый. Чулманда көчләп эшләтү гадәте юк, сез беләсез. Бәлки өмә уздырып булыр. Анысын үзегез карагыз. Шулай да Одессага кайтканда кешечә күренәсе иде. Капитан урынына барып утырды. Курбатов белән күптән бергә эшләүчеләр капитан әйткән сүзнең приказдан да катгыйрак икәнлеген аңлыйлар. Шунлыктан һәркем җитди иде. Безнең эшне болай да тавык чүпләп бетерерлек түгел. Нишли икән соң? Диде икенче механик Русаков. Машина бүлегенең эшләре турында аерым сөйләшеп карыйк, диде өлкән механик. Әйдәгез, кызыл почмакка чыгыйк. Ашханәдә палубада эшләүчеләр генә калгач, капитан урыныннан торды. Борылыр вакыт җитеп килә. Сез сөйләшә торыгыз, мин күперчеккә менеп төшим әле. Капитан чыгып киткәч, киңәшмәне өлкән штурман дәвам иттерде. Сез ничек уйлыйсыз, Гасим Мәмәдович, диде ул. Уйлап торырга вакыт калмады инде. Эшкә тотынырга кирәк иде дә, минем бу эшне оештырасым килми. Нишләп оештырасыгыз килми, диде өлкән штурман. Буяуларны кызганам мин. Тәэминат бүлеге буяуны 40 мәртәбә ялынганнан соң гына мыскаллап бирә. Әҗәл дару кадәр генә итеп. Һава юеш, туктаусыз яңгыр сибәләп тора. Минем тамчылап җыйган буяуларымны беренче шторм юып китәчәк. Дөньядагы бер нәрсә дә мәңгелек түгел.
Узакламый безнең үзебезне дә яңгыр юып ташлаячак. Саранланма, боцман, диде Дили Медведь. Әйтүе җиңел, сезгә диңгез тубыктан. Бер мәртәбә начальствога күренү өчен никадәр буяу әрәм итәргә кирәк. Кем әйтте сезгә пароходны начальствога күрсәтер өчен буйлар дип? Капитан күперчектән әйләнеп төшеп ашханәгә кереп килә иде. 40 ел диңгездә йөзеп, этикет аңлау дәрәҗәсенә күтәрелә алмадың син, Гасыйм. Уй спортыңа кайтканда кеше күзенә күренергә оят булмасын өчен буйлар пароходны. Безне семьяларыбыз каршыларга килер, дус ишләр очрар. Ябагасын куйган хайван кыяфәтендә портка кайтып керү күңелле булырмы? Машина бүлегендә эшләүчеләр киңәшүдән туктадылар. Икенче механик Русаков ашханәгә кереп әйтте. Крути, верти, верти, крути, барыбер палуба буярга кеше бирә алмыйбыз. Пар казаннарын чистартырга әзерлисе бар, машина бүлеген буярга кирәк. Одессага кадәр үз эшебезне йырып чыга алсак та ярар иде әле. Бригас икенче механикның дәлилен кабул итмәде. Алай булмый, Павел Андреевич. Без булай итик. Яңгыр яуганда бөтенебез җыелып машиналарны буярбыз. Аяз чакта палубада эшләрбез. Киңәшмә таралгач, партгруппорг мине үз каютысына чакырды. Син яшьләр арасында энтузиазм уятырга тырыш. Өмә вакытында музыка уйнап торсын, егетләрнең күңелләре күтәренке булсын. Син үзең дә эштә үрнәк күрсәтергә тиешсең. Монысын белә торгансыңдыр инде. Анысын гына белә идем мин. Һаман күтәрергә. Дүртенче бүлек. Абруйны сатып алып булмый. Дус иштән мактатып ясаган абруйның да поты бер тиен. Комсомол җитәкчесенә абруй кирәк. Комсомол эшендә буйрык белән генә берни чыгарып булмый. Секретарьлыкка сайланганнан соң егетләрнең икенче төрлерәк карый башлаганнары сизелде. Сукач ишеләргә гаеп табуына кирәк. Башкалар да хәзер синең кимчелекләрең яныннан тыныч кына узып китмәячәк. Халык җитәкче кешегә зурайтып күрсәтә торган линза аша карый. Мине армиягә кадәр дә бер мәртәбә секретарь итеп сайлаганнар иде. Ул чакта мин сабан сөрүдә районда беренче урынны алган идем. Бу турыда газетага яздылар, районга барып радиодан чыгыш ясадым. Әмма колхозда оештыру эше җиңелрәк иде. Авыл яшьләре минем сүзләргә ышаналар иде. Армиядә чакта да берничә мәртәбә комсомол оешмасының секретаре итеп сайладылар мине. Андагы оештыруның җиңеллеге турында сөйләп тә торасы юк. Буйсынырга өйрәнгән хәрби кеше һәр әйткән сүзеңне үтәп тора. Пароход экипажы уставка буйсынып яшәсә дә, мондагы буйсыну хәрбичә түгел иде. Монда үрнәк алырлык кешегә генә чын күңелдән буйсыналар. Сугыш чоры белән чагыштырып караганда кешеләр дә шактый үзгәрде. Мин үзем дә үзгәрми калмаганмындыр. Ул чакта бар нәрсә гади, аңлаешлы иде. Һәр эштә омтылышта ниндидер кырыс, гади тырышу сизелә иде. Тормышның матди ягы җиңеләйгән саен, аның нәрсәседер катлаулана бара. Хәзер миңа комсомол өмәсе оештыруда ничектер ясалма күренә. Ышанмый башладылар комсомолга. Партияга да ышанмыйлар. Вахтада торганда 4 сәгать буена мин шул турында гына уйладым. Алышыныр вакыт җиткәндә, өмә оештыру программасы төзелеп бетә язган иде. Иптәшләр, фәләнчә эшлик, тегәнчә эшлик дип кычкыра башлау белән сабын куу гына әйләнәчәкмен. Башкаларга үрнәк күрсәтү өчен диңгезнең 7 пот тозын йотарга кирәк әле миңа. Барсуков, Шмаков шикелле егетләргә таянып эш итәргә туры киләчәк.
Боцман ише тәҗрибәле кешеләр тирәсенә тупларга кирәк яшьләрне. Энтузиазм кабызу авыр булмаячак. Кабынган энтузиазмны сүндермичә тоту менә кайда эшнең иң катлаулы җире. Дары тиз кабына, тиз яна. Ләкин тимерчеләр корычны дары белән кыздырмыйлар. Бу турыда да онытмаска кирәк. Сәгать 7 яртыда диңгезчеләр йокыдан тора башлады. 7 тулар алдыннан ашханәдә ыгы-зыгы китте. Төгәл 8дә 3нче штурман вахтасы рубкага керде. Алар килүенә без Барсуков белән рубканы җыештырып, вахтаны тапшырырга бар нәрсәне җайлап куйган идек. Мин рульны Кривенкага тапшырдым да, Спардыкка төшеп, капитанның ишеген шакыдым. Рәхим итегез. Капитан үзе үстергән гөлләргә су сибеп йөри иде. Василий Степанович, өмә башланыр алдыннан яшьләргә бер-ике сүз әйтмәссез микән? Капитан уенчык су сипкечне ванна бүлмәсенә кертеп чыкты да, сөлгә алып кулларын сөртте. Кичәге сөйләшү генә җитмәдеме әле? Күп сөйләсәң, гайрәт сүзгә китеп бетмәсме соң? Василий Степанович, кыска гына әйтеп әйтсәгез, әйбәт булыр иде. Ярый, әйтермен, диде капитан күндәм генә. Өлкән штурман экипажны Спардыкка җыйды да, боцманга эш кораллары китерергә кушты. Коридор ишегеннән капитан килеп чыкты. Аның өстендә комбинезон, кулында брезент бияле иде. Яңа комсорг миңа нутык сөйләргә кушты. Өмә башланыр алдыннан яшьләрне илһамландырырга кирәк ди. Соңгы вакытта эшне фәнни яктан өйрәнүчеләр күбәя башлады. Боцман, кыргычның иң әйбәтен бир әле миңа. Тутыкны кайдан чистарта башларга кирәклеген күрсәт. Капитан кыргыч сайлап алды да боцманга ярып бакка таба юнәлде. Мачтага аскан динамиктан палубага җыр тавышы сирпелде. Ты одессит, Мишка, это значит, что не страшны тебе ни горе, ни беда. Шушы примитив җыр безнең егетләргә бик ошый иде. Диңгез тынлыгын берничә дистә тутык чистарта торган кыргычларның шытырдавы, чүкеш шакылдавы да җимерә алмый иде. Анастасия Аристарховна чакырырга чыккач, капитан кыргычын палубага куеп, аягүрә басты. Картайгач буыннар да ката башлый. Ул иелә турая билен уарга тотынды. Егет чакта 12 сәгать тутык чистартканнан соң, француз бульварына танцыга йөгерә идек. Сәгать иртәнге 6да нечкә сыйракларны озатып кайткач, тагын эшкә тотына идек. Хәзерге яшьләрнең буыннары йомшаграк шул, диде Шахсуарзадә. Боцман безнең эшебездән канәгать иде. Ул кыргычларны җыеп алды да, төш вакытында үткенләп кую өчен машина бүлегенә төшеп китте. Бишенче бүлек. Икенче көнне пароходны тутыктан арындырып бетергәч, шәрә металлга сурик салырга керештек. Сәгать 5ләр тирәсендә һава томаланып китте. Җил туктады, барограф төкә итеп аска төшеп килгән атмосфера басымын сыза иде. Нордост килә. Боцман трюм капкачының ролигына кысылып калган таш күмер кисәген типеп диңгезгә чырды. Салган сурикны дулкын юып китәчәк, чистарткан җирләрне тагын тутык каплап бетерәчәк. Күк йөзен караңгылык каплый башлады. Горизонт тарайды һәм тиздән бөтенләй югалды. Диңгез кәбестә су шикелле төссез һәм тонык иде. Мачталар шомлы тавыш чыгарып шыгырдыйлар. Кайдадыр аста металлга металл ышкылып ыңгыраша. Күктән юш шикәр кымына охшаш карлы яңгыр коелырга тотынды. Шабаш, туктатыгыз. Буяу савытларын, помалаларны җыеп маляркага илтегез, диде Шахсуарзадә. Боцманнан сырма сорап ал. Бүген бик салкын булачак, диде Барсуков каютага кергәндә. Вахтага басарга 2 сәгать чамасы вакыт бар иде әле. Мин боцманны эзләп Подшкиперскийга кердем.
Гасыйм Мәмәт улы инструмент саклана торган тартмаларны бау белән бортка бәйләп йөри иде. Мине күргәч, сукранырга тотынды. Хәерчегә җил каршы, өмәнең нәтиҗәсе җилгә очачак. Нордост 3 тәүлек дулый. 4нче тәүлектә туктамаса, тагын 3 тәүлек кытырына. Син өмә турында кайгыртып йөрисеңме? Юк, сырма сорарга килдем. Салкын айтып җибәрде, өшетә. Боцман почмакта өелеп яткан иске киемнәр арасыннан майга баткан сырма алып миңа сузды. Мә, иске булса да җылы нәрсә. Узган ел үзем киеп йөргән идем. Сырманың җилкәсе тар, җиңнәре кыска иде. Боцманга бу ошап бетмәде. Хөкүмәт ашы шутлы түгел. Яшьләр кылга буе булып үсә хәзер. Карашкыга охшап киттең, сал. Хәзер син начальство кеше. Начальниклар форт киенергә ярата. Боцман икенче почмактагы бау төргәкләре арасыннан яңа сырма сөйрәп чыгарды. Үз кешеңә бер нәрсә жәл түгел. Әллә сез дини кешеме, Гасыйм абый? Нордоз дөмбәсли башласа, Тәңресенә дә, шайтанына да ялварырбыз әле. Яш чакта без мәчет манараларын кисеп ташлау белән иске гореф-гадәтләр үзеннән-үзе бетәр дип ышана идек. Әллә иске гадәтләр белән аның искерми торганнарын да эләктереп ташлаганбыз. Сез яшьләр бер нәрсәгә дә ышанмыйсыз. Әнә, сукачка карагыз. Аның өчен җир йөзендә бер изге нәрсә юк. Боцман кәйфе начар чакта фәлсәфәгә керешә иде. Ничә ай аның янында эшләп, аның кәйфе бозылганын икенче мәртәбә күрәм. Шахзуарзадәне нәрсәдер борчый иде. Мин кергәндә Барсуков вахтага чыгарга әзерләнеп беткән иде. Сырма өстеннән зюйдвеска киеп җибәр, диде ул. Миңа су үткәрми торган брезенттан теккән куртка, чалбар һәм эшләпә сузды. Зюйдвестка металдан ясаган сугыш киеме шикелле хәрәкәтләнергә комачаулап тора иде. Каютадагы әйберләрне урыннарыннан кузгалмаслык итеп беркетеп куйгач, рубкага юнәлдек. Траптан менгәндә Лохмачевның тавышы ишетелде. Ул кемнедер кычкырып тирги иде. Русча әйттем, сыбызгы тавышын ишетү белән син, Дери медведь, кулыңдагы йомычканы форштевень турына диңгезгә ташла дидем. Белыштанны да кисәтеп куйдым. Дери медведь ыргыткан йомычка суга төшү белән секундомерга баз дидем. Аңладыгызмы дип сорагач, аңладык дип җавап бирделәр. Сыбызгыны сызгыртып җибәрүем булды. Белаштан секундомерын диңгезгә ыргытты. Дери медведь бармагы белән йомычкага басты. Гел кирегә эшлиләр. Карл Янович, секундомер минем исемгә язылган. Ыргыткан кеше үзе түләсен. Лак бөтенләй эшләмимен диде бригаз, тизлекне күрсәтә торган приборның пыяласына бармагы белән чирткәләп карагач. Юк, эшләми, Карл Янович. Секундомер өчен Белаштанның үзеннән түләтегез. Ул мин төзегән актка кул куюдан баш тарта. Вахтаны кабул иткәнче, без Барсуков белән пароходның бөтен почмакларын карап тикшереп чыктык. Шторм вакытында урыныннан кузгалып, ышкынып китәрлек әйбер калырга тиеш түгел иде. Без төп палубага күтәрелеп, фальшбортка беркеткән трапны ныгыттык, 3нче трюм белән корылма арасына түзеп утырткан буш мичкәләрне дулкын юып алып китмәслек итеп, трап рәшәткәләренә тарттырып бәйләдек. Яңгыр туктады, диде бригаз, рубканың ишеген ачып карап. Моңа кадәр дулкынны яңгыр сүндеребрәк тора иде. Хәзер чайкалу көчәячәк. Чыннан да мачталар тагы да катырак ыңгыраша башлады. Пароход янтайганда аяк өсте басып торырлык түгел иде. Дулкын килеп бәрелгәндә, бортның җөйләрен беркеткән заклепкалар атылып чыгар да, карап вак кисәкләргә таралып китәр кебек тоела иде. Диңгез улый, давыл үкерә. Нәрсәдер шартлап сына, трюм эчендә нәрсәнеңдер гөрсөлдәгән тавышы ишетелә. Шпангоутлар гына чыдаса ярар иде. Шторм кузгалу белән пароходта диңгезчеләрнең тавышлары тынды. Һәркемнең йөзендә аяусыз сабырлык.
Эш әкрен эшләнә, ләкин мондый чакларда җаваплылык турында әйтеп, кисәтеп торасы юк. Шторм көчәйгән саен җаваплылык тойгысы арта бара. Мондый чакларда диңгезчеләр бер-берсен сүзсез аңлыйлар. Һәр яңа мизгел фаҗига алып килер дип шомланып көтеп торганда, адәм баласында каяндыр өстәмә көч, үстәмә түземлек барлыкка килә. 4 сәгатьлек вакыты бик озакка сузылган кебек тоелды. Тагын 15-20 минут штурвал тотарга туры килсә, басып торырлык хәл калмаячак иде. Ниһаять, Лагуткинның егетләре күренде. Киләсе вакытыга кадәр яхшылап ял итәргә тырышыгыз, диде бригаз рубкадан чыгып китер алдыннан. Кәнәфигә ят, диде Барсуков миңа. Койкада йоклап булмаячак. Ә син үзең кая ятасың? Мин палубага ятам. Матрасларны сөйрәп төшереп идәнгә салдык та, йокларга урын әзерләдек. Чакыру белән палубага чыгарлык итеп киендек, башны рундукка төртеп, аякларына переборкага төрәп, түмәргә кысылган ши шикелле берегеп яттык. Якымсырый башлау белән буыннар йомшарып китә дә, чайкалу палубада тәгәрәтергә тотына. Барсуков өстәл белән кәнәфи арасына кысылып тынычланды. Бираздан аның тын алуы тигезләнде. Радио колонналы залда барган концертны тапшыра. Мәскәүдә чакта мин дә берничә мәртәбә шул залда концерт тыңлаган идем. Залның як-ягында матур мәрмәр колонналар. Түшәмдәге бәллүр люстралардан яктылык коела. Җылы, рәхәт. Карасу кызгылт бәрхет белән тышланган йомшак кәнәфигә чумып утырып, тамашачылар концерт тыңлыйлар. Тирә-якта пөхтәлек, тантаналы музыка тавышы яңгырый. Концертның азагына таба йокымсырап киткәнмен. Ниндидер таныш тавышка уяндым. Ишетеп түгел, ничектер нервлар аша йөрәккә талгын моң агып керә иде. Киек казлар кыйгылдаша, җырлашалар микәнни, туган илләр кала бит, дип елашалар микәнни. Гөрселдәп пароходка килеп бәрелгән дулкын тавышы җырның ярты куплетын каплап китте. Пароход упкынга төшкәндә, ишәгеләрем өскә күтәрелде. Күкрәк пәрдәсе аша йөрәкне нәрсәдер китереп кысты. Бер генә мизгелгә кинәт тынычлык урнашты. Тынлык эченнән таныш моң агып чыкты. Безнең дә бит шулар сыман киткән еллар бар иде. Кыйгак, илем ерак дигән чорлар бар иде. Икенче трюм турындарак авыр тимер нәрсә урыныннан купты да, дөбердәп уң як бортка барып бәрелде. Пароход бүтән гәүдәсе белән дөрелдәп куйды. Икенче дулкынның бәрелгәне кайдадыр өстә ишетелде. Әллә су астында калдык инде дип уйларга өлгермәдем. Үлем куркынычын җуярлык көчле моң бәгыремне чорнап алды. Киек казлар кыйгылдаша, сау бул якташ диләрдер. Әллә кайтыр. Җырсынды, өзелде, үлде. Җырчының тавышы шторм үкерүен басып киткән шикелле тоела иде. Җыр минем язмышымны, шушы моңны аңлаучылар язмышына китереп тоташтырды. Сүзгә һәм зиһенгә сыймаслык көчле тойгылар яши иде бу моңда. Киек казлар язмышы синең үз язмышыңа, тулайым татар язмышына якын булуы ничектер әрнетеп ләззәтләндерә иде. Таныш моң күңелемдәге сагышны көчәйтеп җибәрсә дә, җыр тудырган сагыш шифалы иде. Әле узган рейста Потидан Ждановка барганда гына без кыр казлары белән очрашкан идек. Туапсе траверзыннан узганда давыллы салкын яңгыр ява башлады. Канатлары чыланган очар кошлар күктән палубага коела иде. Алар канатларын салындырып палубада йөриләр. Талпынып очып китәргә тырышалар. Давыл аларны кире бәреп төшерә. Тәмам хәлдән тайган кошлар бер тын көч җыеп утыралар да тагын очарга талпына башлыйлар.
Давыл белән көрәшеп барган, яңгырга чыланган кошларның һавага күтәрелергә көчләре җитми. Инстинкт аларны җылы якка, Африка саванналарына, Мадагаскар атавының бөдрә урманнарына куа. Безнең пароход мискеннәрне кире төньякка алып кайта. Төн азагында кошлар бераз тынычлана төштеләр. Таң аткач, палубага чыккан диңгезчеләр хайран калдылар. Ике мачта арасына эленгән антеннага карлыгачлар тезелеп утырган. Вантларга бүдәнәләр кунаклаган. Трюм капкачлары арасындагы ышыклакка каргалар сырышкан. Өске палубада җилгә каршы муеннарын сузып, озын аяклы челәннәр йөри. Туган илләреннән, җылы ояларыннан нинди көч куа икән мескен кошларны. Фаҗигале елларда безнең халыкта кошлар шикелле еракларга таралып алыккан. Рәхимсез көч кошларны елына 2 мәртәбә ияләшкән урыннарыннан куа. Батыр кошлар, бик ихтирамга лайыклысыз. Җәен көз килүен, кышын яз килүен көтеп, ел сайын 2 мәртәбә үлем аша үтеп йөрүгезгә сокланам мин сезнең. Авиациядә вакыттагы бер вакыйга искә төште. Пилотаж зонасында очканда безнең самолетка бөркет һөҗүм иткән иде. Гасырлар буе ата-бабалары карамагында булган иркен күккә килмешәк тимер кошлар очып керә башлагач, бөркет бер генә минутта икеләнеп тормыйча үзенең 1000 мәртәбә зур самолетка ташланды. Бөркет һәлак булды. Батырларча һәлак булды горур кош. Җыр кузгаткан моңны, давыл үкерүе, диңгез кытырануы да җиңә алмый иде. Киек казлар көе тәнемнең һәр күзәнәгенә үтеп кергән. Йөрәктә газаплы рәхәтлек. Кинәт ишек ачылып китте. Коридордан төшкән яктылыкта Лохмачевның ишек яңагына асылынып торган гәүдәсе күренде. Чорт, өстегезгә баса яздым. Рахманкулов, хәзер үк бюро җыярга кирәк. Алтынчы бүлек. Мин рундукка ябышып урынымнан күтәрелдем. Нәрсә булды? Тизрәк бюро агзаларын җый, экстренны киңәшергә кирәк. Башта бюро җыймыйча гына киңәшик әле, каютага керегез. Лохмачев сул кулын ишек яңагыннан ычкындырмыйча гына уң кулы белән юнгыч читенә ябышты. Барсуков аша атлап түргә узды да, пароход янтайган чакка туры килеп шап итеп барып төште. Мин ут яндырдым. Барсуков урыныннан торып, Лохмачев янына барып утырды. Егетләр эш харап, теге тиле карт судныны туп-туры хәлакәткә алып бара. Нинди карт, нинди хәлакәткә дидем мин, Лохмачевның нәрсә турында сөйләгәнен аңлап бетермичә. Капитан грек капиталистларының пароходын коткару өчен курсны үзгәртте. Үзгәртсә ни, ул бит капитан, идарә итү аның кулында, диде Барсуков. Мин бит штурман, сездән күбрәк аңлыйм. Без үзебез аварийный хәлдә. Трюм капкачларыннан су үтә башлады. Пароход иске, әгәр шторм басылмаса, тутыгып юкарган җирдән обшивканың тишелеп чыгуы бар. Ниһаять, икенче штурманның куркуы миңа да кагылды. Мин Барсуковтан сорадым. Витя, чыннан да шулай микән, нишләргә соң? Виктор Филимонович, сез штурман, хәлне бездән яхшырак беләсез. Бу турыда үзегез капитанга әйтегез, диде Барсуков. Мин әйттем, сүзләремә 0 внимание. Комсомол оешмасы исеменнән сайланган рәсми кеше әйтергә тиеш бу очракта. Лохмачев миңа шундый көчле нәфрәт белән карады. Мин сезне куркак түгелдер дип йөри идем, Рахманкулов.
Монда бит бездән дә җаваплырак кешеләр бар. Партгруппоргка әйтергә кирәк дидем мин. Стармех Курбатовның буйрыгы буенча реверска куелган. Ул 1 секундка да урыныннан китә алмый. Һаман вакыт уза. Курыксаң әйт, капитаннан куркам, коллективның үтенечен аңа җиткерә алмыйм дигән. Лохмачев ишеккә таба атлады. Абдрахман, бар ачыкла, капитанның эшенә катнашырга хакыбыз юк безнең. Баш киселгәндә чәч турында уйлап тормыйлар. Бар. Барсуков та брас паникага бирелә башлаган иде инде. Ул кабаланып аягына ботинкасын киергә тотынды. Мин Лохмачевка ияреп каютадан чыктым. Аңа ияреп траптан мүкәләп күперчеккә мендем. Рубка эченә керү белән Лохмачев күперчекнең сул як канатына чыгып китте. Капитан ике колы белән индикатор тоткасына ябышып, радар экранын күзәтә иде. Штурман, Пелинг. Маяк күренми, диде Лохмачев рубка ишегенә башын тыгып. Радио Пелинг ал. Эфирдә магнит давылы, Пелингның минимумы юк, диде икенче штурман. Кай вакыт яр сызыгы күренеп китә, диде капитан башын күтәреп. Әмма ачык түгел. Лохмачев, давай ихалотның язгычын җибәр. Капитан артына борылып карады да мине күреп алды. Син монда нәрсә эшлисең? Василий Степанович, сезнең грек пароходын коткарга баруыгызны коллектив хупламый. Әйтергә кыюлыгым җитмәс дип артык тырышудан фикерем киеренке һәм килбәтсез чыкты. Капитан миңа ниндидер ят җәнлек күргән шикелле итеп карады. Төтрәнүдән ул авызын ачып җибәрде. Кем ул коллектив? Конкретно кем шулай диде? Ну, халык, дидем мин. Халык? Ну, экипаж. Халык исеме белән шаярма син, энекәш. Конкретно кем шулай диде? Капиталистлар пароходы бит, дидем мин башка җавап таба алмагач. Буржуйлар милке. Без шуны коткарга барабыз. Экипаж халак булса, нишләрсез? Капиталист пароходта үзе эшлимени? Мин синнән сорыйм, молокосос. Пароходта кемнәр эшли? Анда адәм балалары эшләмимени? Барлык илләрнең пролетарийлары берләшегезне шуплеккә аттыгызмыни? Соңгы сүзләр мине айнытып җибәрде. Эх, Лохмачев. Аның сүзен тыңлап, үземнең шырнадан кеше икәнлегемне күрсәттем. Грек пароходында да бит матрослар, кычыгарлар, табак савыт җыештыручылар эшли. Хәтта аның капитаны да хуҗа түгел бит ул пароходка. Провокатор бу Лохмачев. Траптан үрмәләп төшәгенә башлаган идем, җил улавы, долкын гөрселдәве аша тревога тавышы ишетелде. Пароходтагы иң көчле кыңгыраулар селпәрәмә килер хәлгә җитеп шылтырыйлар иде. Кыңгырау тавышы туктап өлгермәде, трансляция аша өлкән штурманның командасы яңгырады. Аварийная тревога, тревога. Авария расписаниесе буенча эш итәргә, һәркем үз урынына. Пароход кадәр алтын бирсәләр дә, аягыма баса алмам кебек иде. Үрмәләп төшеп барган җиремнән атылып торып, коткару поясын киеп алдым да Спардекка очтым. Мин чыкканда, өлкән матрос Гаевой лом белән бергә шлюпбалканы какшатып азаплана иде. Әллә батабызмы, диде Гаевой мине күргәч. Белмим. Шлюпка тирәсенә диңгезчеләр җыела башлады. Күперчек палубасының рәшәткәсенә ябышкан өлкән штурман шлюпкаларны урыныннан кузгатып кына куегыз. Төшерергә әзер булсын. Грек пароходын коткарырга барабыз, дип кычкырды. Үзебез кыл өстендә торганда Гаевой әшәке итеп сүгенеп алды. Алар бит страховка алыр өчен иске пароходларын юри батыралар. Капитан биргән сабактан соң мин бүтән илләрнең диңгезчеләре арасындагы корпоратив этиканы аңлый башлаган идем инде. Адәм баласы батканда алай әйтергә ярамый, дидем. Кривенко белән Середаны ияртеп палубага Лагуткин менде. Шлюпбалкалар урыннарыннан кузгалды. Стоп, кире урынына кайтарыгыз, диде өченче штурман. Шлюпканы терәгәннән ычкындырырга ярамый. Күперчек палубасыннан тагын өлкән штурман тавышы ишетелде.
Боцманны шақырығыз. Ул Пашкиперскида Зюйдвеска өләшә, диде Ставбуненко. Хәзер үк күперчеккә менсен. Линомет әзерләргә кирәк. Ставбуненко боцманны шақырырга йөгерде. Җил бераз басыла төшкәч, дулкыннар тагы да кичәеп китте. Алар тау-тау булып пароходның төп палубасы өстенә авалар иде. Бортка якын килмәгез, дулкыннан сак булыгыз, диде Лагуткин. Рульдә Зеремедведь белән Белаштан икәүләп торалар иде. Лохмачев штурман вахтасын алып бара. Өлкән штурман матросларны ике төркемгә бүлеп, берсенә гайвойны, икенчесенә боцманны башлык итеп билгеләде. Боцманга ияреп без өске палубага мендек тә, пиротехника саклана торган тартмадан минометка охшашлы юан көпшәле әйбер сөйләп чыгардык. Линомет менә шушы инде, диде Барсуков. Аның запалы юешләнмәде микән, диде боцман Лагуткинга. Юешләнергә тиеш түгел. Тартмага су утмый бит, диде Лагуткин. Линомет әзерләнеп беткәч, Лагуткин өлкән штурманнан аппаратны кайсы якка төзәргә дип сорады. Курстан 30 градуска сулгарак, диде өлкән штурман астан. Лагуткин линометның көпшәсен бригаз күрсәткән юнәлешкә таба барып куйды. Прожекторны яндырыйкмы, диде Лагуткин. Ашыкмагыз әле, диде өлкән штурман. Хәзер алар ракета атарга тиешләр. Линометны ракета күтәрелгән урынга төзәгез. Василий Степанович радиотелефон аша грек капитаны белән инглизчә сөйләшә иде. Ул өлкән штурманга нәрсәдер әйтте, өлкән штурман безгә кычкырды. Әзер булыгыз, хәзер ракета атачаклар. Сул якта бераз алдарак кызыл сызык караңгылыкны йыртып өскә күтәрелде. Яктылык бөркелеп чыкты да, бүселеп аска төшә башлады. Ракета уты яктырткан җирнең астында зур кара шәүлә дулкын сыртына менә төшә чайкалып тора иде. Боцман кабаланып шырпы сызарга тотынды. Шырпы кабынып китү белән җил өреп сүндерә иде. Атарга ашыкмагыз, якынрак килгәнне көтегез, диде өлкән штурман. Курыкмый безнең картлаш, диде Лагуткин. Без аңа барып бәрелсәк, шәлпәрәмә киләчәкбез. Һавадагы ракета янып бетеп сүнә башлау белән грек пароходыннан икенчене атып җибәрделәр. Внимание, әзер торыгыз, диде өлкән штурман. Пли! Линомет көпшәсеннән ут бөркелеп чыкты. Гөрселдәү авырттырып колак пәрдәләренә бәрелде. Баш очыбыздан сызгырып нәрсәдер очып китте. Лагуткин, прожектор, диде өлкән штурман. Черт возьми, эләкмәде, диде Лагуткин. Капитанның командасы ишетелде. Лево руля! Без басып торган җирдән палубага аудык. Самый полный, самый полный. Берничә мәртәбә машина телеграфы зыңгылдап алды. Кара шәүлә сул як бортка бәрелә язып, яныбыздан узып китте. Икенче якынлашуга әзерләнә башлагыз, диде өлкән штурман. Без ошо линометка бирегеп калган нечкә нейлон бауны судан сөйрәп чыгарып, палубага җыя башладык. Боцман көпшә эченә икенче зарядны салып куйды. Мин туп-туры аттым, диде боцман. Эләктереп өлгермәделәр, каһәрләр. Полный назад, одерживай, диде капитан. Судно грек пароходына якынлаша башлауга, тегеләр тагын ракета атарга тотындылар. Бу юлы нәкъ җил ягыннан киләбез. Турылап кына ат, диде өлкән штурман боцманга. Бу юлы да эләктерә алмасалар, икенче мәртәбә әйләнеп килгәнче, грекослар Херсонес кыяларына бәрелеп сытылган булачак, диде штурман Лагуткин. Внимание! Пли! Тагын көпшәдән ут бөркелеп чыкты. Тагын сызгырып грек пароходына таба нечкә нейлон бау очты. Грек пароходы матрослары без аткан бауны 3нче мәртәбә якынлашканда гына эләктереп алдылар. Нечкә лингә юанрак бау проводник беркеттек. Проводник грек пароходына барып җиткәч, аңа юан тимер трос, буксир бауын тагып җибәрдек. Без шушы эш белән шөгыльләнгән арада капитан маневр ясап пароходны бәрелештән саклап тора иде. Буксир тросы ниһаять грек пароходына барып җитте. Хәзер тросны койрыктагы шыгырга беркетергә кирәк иде.
Тросны құйрыққа илтірге Рахманқұловның тәжірибесі жетмәс. Дермедвеціне алығыз, деді үлкен штурман Шахсуарзадеге. 3 сағат вақтыда тұрып орыған Дермедвеціне ме? Орыса да оның тәжірибесі көбірек бет. Сіз меңа Карл Янович Гаевойны билігіз, дейді боцман. Гаевой бакта брашпил білән идарә итә, оны қозғатырға ярамый. Боцманның, Борсуковның минем билге бау тоқтылар. Боцманға тоққан бауны Лагуткин тұтты, Борсуковнықын Середаға топшырдылар, минем билге тоққан бауны Кривенко алды. Кинәт Шахсуарзаде күліп жибәрді. Бізде Юсуф китабы деген бір әсәр бар. Шундағы бір хикаят исеме төште. Юсуфның биленә бау тоқтылар. Хикаятыгызны буксир бауын электергә сөйләрсез, диде үлкен штурман. Бір-бірігізге сырышып барыгыз. Дулкын юып төшерә башласа, жаныгызны коткару ягын карагыз. Буксир бауы икенче җирдән беркетелгән, аны икенче мәртәбә сөйрәп менгергә була. Сак булыгыз. Ну, хәерле юл, егетләр. Без боцман артыннан 3нче трум өстенә төшә башладык. Кулыбыздагы буксир тросы безне диңгезгә таба сөйри. Палуба янтайып киткән чакларда аяк астында бушлык барлыкка килә. Без корылманың арткы як стенасына төрәлеп, хәл җыярга туктадык. Дулкын 3нче трум капкачыннан шуып төшү белән йөгерә башларга кирәк. Икенче дулкын килеп җиткәнче, без грот мачтага барып ябышырга тиеш, диде боцман. Борсуков белән бер-беребезгә карашып алдык. Туктаусыз кыйнап торган дулкыннар арасыннан палуба бик азга гына күренеп китә иде. Мондый эшкә керәсемне белсә, мескен әнием мине тудырмаган булыр иде. Борсуков бу сүзләрне шаярып әйтте. Шаяру ничектер урынсыз иде. Ничек кенә булса да егылмаска кирәк. Егылу белән дулкын алып китәчәк. Бер-беребездән яртыгына миллиметрга да аерылырга ярамый. Үзара кычаклашып барганда гына сират күперен үтә алабыз, диде боцман. Аллага тапшырдык. Без кузгалып киткәндә, дулкын палубадан төшеп тәлгермәгән иде әле. Мачта янына барып җиткәнче, икенче дулкын сул як кабыргага китереп бәрде. Икегез дә исәнме, диде боцман, дулкын узып киткәч. О, Господи, диде Борсуков буксир тросын кочаклап үрмәләп барган җиреннән. Хәзер туңып үләм. Ярый әле, дулкын сул яктан килә. Буксир тарткан якка бәрсә, юып алып китә иде. Шахсуарзаде грот мачтага барып ябышты. Барыгыз да исәнме, дип кычкырдылар Спардектан. Исән. Бауны бераз бушата төшегез. Билемне үзәсез бит инде, диде боцман һәм безгә карап өстәде. 4нче трюмны үтүе җиңелрәк булачак. Бер генә кыры җиремдә калмады, диде Борсуков. Минем дә калтыранудан тешләрем шакылды иде. Бераз хәл җыйгач, дулкын узганын көтеп тордык та 4нче трюм аша койрыкка ташландык. Бу юлы икенче дулкын каплый алмый калды. Буксир тросын тизрәк турачкага алырга кирәк, диде боцман. Без шәүләп тросны шыгырның барабанына урап куйдык. Хәзер ычкындырмый торыгыз. Мин буксирны тарттыра башлыйм. Боцман шыгырның рычагына ябышты. Барабан әкрен генә әйләнә. Трос барабанда шуышып йөргәнгә күрә, буксир җыелмый калды. Барабанга тагын бер илмәк салыгыз, диде боцман. Борсуков тимер тросны бөгеп, илмәкли башлады. Нәкъ шул мизгелдә пароход янтайып китте дә, трос тартылды, илмәк язылып Борсуковның кулына бәрде. Үләм кулым сынды. Тизрәк турачкага алыгыз. Өзелеп китсә, өчебезне дә үтерә. Боцман белән икәүләп тросны электреп алдык та, тиз генә барабанга 2 илмәк салып өлгердек. Боцман тагын шыгырны әйләндерергә кереште. Мин буксир тросын барабаннан чыккан очыннан тартып тотып җыярга керештем. Артык нык тартылып киткәндә шуышырга ирек бирәм. Бушый башлаганда ныграк тартып тросны җыйдыртам. Кулымны нишләтим икән? Үләм, авырта. Борсуков уң кулын кычаклап палубада утыра иде. Борсуковның кулы сынды. Докторны койрыкка җибәрегез, дип кычкырды боцман. Паратез аягы белән ничек барсын ул, дип җавап бирде Лагуткин.
Койрыктагы коридордан шахтага төш тә, машина бүлеге аша корылмага чык, диде боцман Барсуковка. Барсуков киткәч, эшне дәвам иттек. Мин хәзер ут белән су арасында идем. Буксирның асылынып торган өлеше чыгып беткәч, трос тартылды. Аның теге өчен ничә мең тонналы грек пароходы тарта иде. Әгәр шуышырга ирек бирми калсам, өзелгән буксир безнең икебезне бер юлы урталай өзеп китәчәк. Әгәр артык бушатып җибәрсәм, минем кулымны суырып алачак. Шушы яшемә кадәр җыйган тәҗрибә, эчке сизгерлек тагын әллә нинди тойгы буксирның тартылуын көйләп торырга ярдәм итте. Артык тырышудан тәнем кыза башлады. Пароход чайкалуы онытылды. Минем кулымдагы буксир тросыннан башка дөньяда бер генә нәрсә дә калмады. Мин үзем дә юкка чыктым. Бары тик әгъзаларымның җыелып ушыма тупланган сизгерлек кенә калды. Тросның теге очына 50гә якын кеше язмышы тагылган. Бауны ычкындырып җибәрсәм, аларны упкын йотачак. «Стоп, вирать!» дип кычкырдылар күперчектән. Боцман чыгарны туктатты. Буксир тросыннан ычкынып киткән тавод кисәге минем маңгаема килеп чәпәлде. «Сак булыгыз, хәзер ход бирәбез» дигән тавыш ишетелде. Без боцман белән башыбызны иеп, чыгыр артына яшерендек. Тартылып киткәндә, беләк юанлыгы тимер трос скрипка кылы шикелле зыңгылдап алды. Якындагы тау сыртлары сизелер-сизелмәс кенә шәйләнә иде. Таң яктылыгында дулкыннар арасында чайкалган зур кара шәүлә күренде. Яр буе кыялары белән пароход арасындагы ачыклык һаман киңәя. Ниһаять, грек пароходы безнең арттан ачык диңгезгә таба чыга башлады. Кыяларга бәрелеп гөрселдәгән дулкын тавышы һаман ераклаша, күкрәктә горурлык ташый. Ярты сәгатькә генә соңга калсак та грекларны коткара алмый идек, диде боцман. Без аны Севастопольга илтәбезме соң, дидем мин боцманга. Одессага булса кирәк. Севастопольны үттек инде. Буксир тросының өчен без кнехтка беркетеп куйдык. Боцман аркамнан кагып алды. Хәзер син чын диңгезче инде, Габдрахман. Бар, өстеңне алыштырып, шәй белән эшеңне җылтып чык. Мин койрык коридорыннан винт валының шахтасына төштем. Шахта аша үтеп машина бүлегенә чыктым да өскә мендем. Вахта торучылардан башка егетләр ашханәгә җыелганнар иде. Анастасия Аристарховна миңа чәй кертеп бирде. Нишләп сукач өчен эшләп йөрисез, Настя апа, дидем мин. Сукачның Ждановта калганын белмисеңмени? Ул бит больницага ятты. Кайсы җире ортты икән? Дневальный булып эшлисе килми торган җире, диде Шмаков. Шәйдән соң каютага кереп өстемне алыштырдым да Барсуковны эзләп доктор янына кердем. Виктор гипска катырган кулын муенына асып, Левицкийның каютасында утыра иде. Мине күргәч, ул елмаеп куйды. Доктор әйтә, атны 10 көннән эшкә чыгарсың ди. Ремонтка куйсалар, трап саклау вакытысын мин былай да башкара алам. Эшең җылындымы соң, дидем мин. Наркоз урынына доктор спирт бирде, диде Барсуков. Тизрәк терел. Мин боцманны алыштырга киттем. Доктор каютасыннан чыгып, койрыкка юнәлдем. Җиденче бүлек. Үз пароходыңның чайкалганын күреп булмый. Аяз чакта, кояшның күктә таган атынуына карап чайкалу көчен чамаларга мөмкин. Болытлы көндә күперчеккә менеп, янтаюны үлчи торган приборны карарга кирәк. Грек пароходының дулкын белән көрәшкәнен күргәч,
чәчләр үрә торды. Долкын өстенә менгәндә судноның борыны һавага чөелә, буксир тартыла. Мескен шылманның кыныктлары палубасы ние белән умырылып чыгар шикелле тоела. Шушындый зур пароходны упкыннан сөйрәп чыгарырга ничек безнең көчебез җитте икән? Грек карабы шылманнан ким дигәндә 3 мәртәбә зуррак. Тәмам яктырып җиткәч, мин аның исемен укый алдым. Пароходның исеме Агамемнон иде. Троя шәһәрен яулаганда грек гаскәрләренә җитәкчелек иткән Микен патшасының исеме иде бу. Илиада әсәрендәге патшаның язмышы фаҗигале булган. Трояны алганнан соң күп хәзинә белән туган иленә кайткач, хатыны Клитиместра аны кайнап торган казанга батырып үтергән. Вакытында килеп өлгермәгән булсак, бу Агамемнонда диңгезнең кайнап торган казаныннан исән котыла алмас иде. Менә бит дөнья ничек ул. Грек мифлары белән әсәрләнеп йөргән чакта, син грек кешеләрен үлемнән коткаруда катнашырсың дисәләр, һич ышанмас идем. Боцманда Агамемнонны күзәтә. Җилдән яшеренеп аркасын ведразелга төрәп утырган да уйга чумган. Нәрсә турында уйлый икән ул? Минем сөйләшәсем, эчемдәге шатлыгымны бүлешәсем килә иде. Нинди зур карап сөйлибез. Безнең шылман карчыкны алай көчледер дип белми идем. Либерти тибындагы лайба, диде Шахзуарзада грек пароходына күрсәтеп. Сугыш вакытында Америка 3,5 либертос төзеп өлгерде. Зур бер флотилия. Хәзер инде алар искерделәр. Андый пароходларны металлолом бәясенә саталар. Булай әйбәт төсле күренә бит, дидем мин. Тышкы яктан мин дә әйбәт төсле күренәм. Эшемә кереп карасаң, миңа 54 яшь. Белмим, ничек шулай тиз узгандыр бу гомер. Боцман көрсенеп куйды. Сугыш вакытында Василий Степанович белән без Либертида йөзгән идек. 10,000 тонна йөк күтәрә ала. Тизлеге 12 узел. Сугыш беткәнче шушындый пароходка төяп, Сан-Францискодан Владивостокка корал ташыдык. Ашыгып ясалганлыктан Либертиларның корпуслары йомшак чыккан. Көчле шторм вакытында әллә ничә судны урталай сынып һәлак булды. Иртәнге чәйдән соң Гаевой белән Ставбуненко килеп безне алыштырдылар. Ашханәгә дә туктап тормыйча ял итәргә каютыма кердем. Өске киемемне салып кәнәфигә яту белән Зелемедведь ишекне ачты. Сине икенче штурмын чакыра, диде ул. Нәрсәгә икәнен әйтмәдеме? Юк, әйтмәде. Мин Спардекка менеп Лохмачевның каютысына кердем. Лохмачев якты йөз белән каршы алды. Бу турыда газетага язып җибәрергә кирәк. Бөтен ил белсен безнең батырлыкны. Нинди батырлык турында әйтәсез, Виктор Филимонович? Скромный кеше икәнсең син, Рахман Кулов. Грек пароходын коткару кечкенә эшмени? Безгә дә премия тамаша күрерсең. Коткару эшендә комсомолецларның авангардта булулары турында комитетка отчет язып җибәрергә кирәк. Мин көчкә тыелып тора идем. Коткарга барганда нәрсәләр әйткәнен оныттым икәнни бу иблис? Әллә ул мине диванага саныймы? Лохмачев рундугын ачып шишә чыгарды. Коткару эше уңышлы тамамлану хөрмәтенә бераз төшереп алу да фараздыр бит, ә? Рәхмәт, Виктор Филимонович, эчмим. Озакламый вахтыга чыгасым бар. Ничего, булай гына ярый ул. Бригаз сиңа шана. Ул хәтта сине узындырып та җибәрә. Бу кешенең сәбәпсез сырышуы шомландыра иде. Нәрсә кирәк икән аңа? Лохмачев 2 рюмкага тигезләп аракы агызды да берсен миңа сузды. Туктале, монда кабамлык та булырга тиеш. Лохмачев өстәл тартмасын ачып актарынды да бер төргәк презерватив сөйрәп чыгарды. Ул бераз кызарынганда әйтте. Шунда ук үзен кулга алып миңа күз кысты. Шын ир егеттә мондый әсбәпләр булырга тиештер инде ул, дип төргәкне кире урынына тыгып куйды да, кабымлык эзләп тормыйча рюмкасын күтәреп эчте. Киләчәктә оешма эше уңышлы булсын өчен.
Авызын матур итеп биреп, озак итеп һава сулагач, Лохмачев дәвам итте. Сер сыяр кеше икәнлегеңне белгәнгә күрә генә сөйлим. Син күп кешеләрнең чын йөзләрен күреп, кем икәнлекләрен аңлап бетермисең әле. Менә бригасны алыйк. Ул шундый әйбәт кеше булып күренергә тырыша. Сиздеңме, җыелышта Сукачны үз канаты астына алганын? Шундый уголовный типларны үлеп ярата ул. Чөнки ул үзе шундыйлардан. Шуңа күрә аны чит илгә чыгармыйлар. Сезнең үзегезне ни өчен кабатажда тоталар соң, дидем мин. Мин үзем теләп күмер руда линиясына кердем. Монда бик тиз күтәрелергә була. Минем белән бергә училище бетергән егетләрнең күбесе матрос булып эшли. Иң сәләтлеләре дә 3нче штурманлыктан уза алмады. Ә мин инде 2нче. Менә күрерсең, кабатажда мин 3-4 елдан капитанлыкка күтәреләчәкмен. Чыннан да, бу капитан булачак кеше иде. Аның чибәрлеге, дипломатия нечкәлеген белүе, аны һич шиксез киләчәктә югары күтәрәчәк. Бу кешенең һәр кыланышы, һәр хәрәкәте алдан уйланган, үсү, күтәрелү бәрабәренә көйләнеп куелган. 2нче штурман минем якка борылгач, безнең күзләребез очрашты. Матур зәңгәр күзләр моның үзенеке түгел, алсуланып торган яңаклар да бары тик маска шикелле генә булып тоела иде. Бу күзләр артында шикерәеп карап торган Лохмачевның үз күзе бардыр бәлки дип уйлап алдым. Ничектер тәнем чымырдап китте. Мин тизрәк ишек тоткасына үрелдем. Лохмачев: "Утыр әле, кая ашыгасың?" диде. Төнге авыралдан соң 1 минутта ял итмәгән бит әле. Мин сине менә нәрсә өчен чакырдым. Бүген без Одессада булачакбыз. Кайтып җиткәнче син миңа рекомендация әзерләп куярга тиешсең. Җыелыр җыярга өлгереп булмас. Бәлки син аны задним числом узган җыелыш протоколына төркәрсең. Лохмачев өстәл тартмасыннан 2 бит кәгазь алып миңа күрсәтте. 2 рекомендациям бар инде. Дончуковский разгильдяй шуны оформлять итә алмыйча суза килде. Одессага җиткәнче әзерләп куй, яме? Менә кайчан мин сайланырга риза булуыма үкенеп куйдым. Юк, бирмәскә кирәк. Бирмәскә дип әйтү җиңел, ә кире кагуыңны ничек дәлилләрсең? Лохмачевның эшендә кимчелеге бармы? Юк. Ул тәртиптә бозмый, аның эшкәнен дә күргән кеше юк. Әллә җәмгыять эшендә сүлпәнлек күрсәтәме? Җәмгыять эшенә ул актив катнаша. Читтән торып училищеда укый. Әйе, капитан һәм өлкән штурман турында пычрак сүзләр сөйләде. Бәлки шуны дәлил итеп күрсәтергә кирәктер. Ә ул андый сүз сөйләмәдем дисә, каясың синең Лохмачевны гаепли алырлык дәлилләрең? Дәлил юк. Шуңа карамастан, ул подонок. Аны минем вижданым кабул итми иде. Аның теле тигән җирдә пычрак эз кала. Рекомендация мәсьәләсен җыелыш хәл итәр, дидем мин Лохмачевка. Ялган карарны узган җыелыш протоколына теркәү җинаять эш, Виктор Филимонович. Формалист икәнсең син, Рахманкулов. Мин сине чиновник түгелсеңдер дип йөри идем. Онытма, минем дә кирәк булуым бар. Башка түзәр хәлем калмаган иде инде. Дилбегәм ычкынудан куркып, тизрәк 2нче штурманның каютасыннан чыгып киттем. Сигезенче бүлек. Көзге сыргылт томан артыннан олы фонтанның биек ярлары килеп чыкты. Яр буенда үскән агачларның шәрә ботакларын салкын җил селкетә. Диңгез читендәге кумлыкта дулкын чыгарып ташлаган тактага кунып, 3 акчарлак күшегеп утыра. Олы фонтан маягы янына җиткәч, уңга борылып портка таба юнәлде. Аркадия пляжлары артта калды.
Студент халкы су куена торган Лонжерон ярларын үткәч, безне каршыларга чыккан 2 диңгез буксиры белән очраштык. Буксирлар икәүләп Агамемнонның 2 ягына килеп сырышты. Тышкы рейдка җиткәч, без буксир тросын ычкындырып җибәрдек. Агамемнонны пассажир причалына алып киттеләр, без судно ремонтлау заводының причалына таба борылдык. Без туктыйсы причалда бер төркем хатын-кыз пароход көтә. Аларның кайберләре бала җитәкләгән, кайсыларының кулларында күчтәнәч. Безнең чулманда эшләүчеләрнең хатыннары ирләренә зарыгып көткән шатлыкны алып килгәннәр. Швартовкадан соң өлкән штурманнан ярга чыгарга рөхсәт сорадым. 4-кә кадәр 3 сәгать вакыт калды. Вахтага басар алдыннан бераз ял итеп алыгыз, диде ул. Мин грек пароходын барып карыйм да кире кайтам. Йомышыгыз шул гына булса, барып та йөрмәгез. Барыбер кертмәячәкләр. Шик саклаучылар буксирга утырып килделәр. Хәзер алар пароход янында сакта торалар. Өстемне алыштыргач, 4-нче троллейбуска утырып, 18-нче трамвай тукталышына юнәлдем. Одессада эдикларга миңа хатлар килергә тиеш иде. Трамвай тукталышы тирәсендә үскән тирәкләрнең ботакларын боз каплаган. Шәкәнле кукуруз сатучы карчыклар утырган ташларда бер төркем солдат тәмәке тартырга җыелган. Кайшы белән кисеп рәсем ясаучы малай да, ялтыравыклы галстук сатып йөрүче чигән хатыннары да юк хәзер. Трамвай көтүчеләр дә шактый азайган. Одессадагы көләш хөрлекне көзге салкын яңгырлар сүндереп киткән мәллә. Трамвай эчендә дә бу шәһәргә хас булмаган сүлпәнлек сизелә. Минем артымда утыручы хатыннар җир астында калып туңган бәрәңгеләрен искә алып уфтаналар. Янымда утыручы кызыл нейлон куртка кигән егет портатив транзисторын кабызып җибәрде. Радио алгычның тимер тамагыннан чыккан кискен тавыш трамвай эченә таралды. Тавышның җырмы, елаумы, шатлыкмы, хәсрәтме икәнлеген аңлау кыен иде. Электрогитара, гавот һәм барабан транзистор аша тирә-якка әрнүле ризасызлык тарата. Менә оркестрга җырчы кушылып китте. Җырчының тойгыларын аңлау тагы да кыенрак иде. Бер карасаң, ул тормышка битарафлык белгертә кебек. Икенче мизгелдә аның кырыс тавышы ниндидер бәхетсезлеккә әзер торырга өнди шикелле тоела иде. Күңелдә ниндидер авыр тынгысызлык уянып китте. Пассажирлар сөйләшүдән туктап, җырга колак салдылар. Нейлон куртка транзисторның тавышын көчәйтте. Җырдан соң чит телдә шашынып кычкыра башладылар. Әле бу тавышлар радио алгыч аша гына ишетелә дип уйлап алдым мин. Әгәр эфирдагы зилзилә турыдан-туры колакка ишетелеп торса, бер атнадан акылдан шашар идем. Җир шары әйләнәсенә утыртылган челтәрле манаралар көне-төне эфирга тавыш тараталар. Эфирда сәясәт шашына. Һәр радиостанция үзен мактый, дошманын хурлый, ятларның гайбәтләрен сата. Атналар, айлар, еллар буе эфирда сатлык дикторлар кытырына, кытырта, яла яга, ялганлый. Эфир зарлана, шыңшый, кешеләрнең яшәвен агулый. Әгәр радиостанцияләрнең авызларында тешләре булса, дошманнарын тере килеш тотып кимерә башларлар иде кебек. Транзистор хуҗасы трамвай эчендә тавыш кубарып пассажирларны бимазалавын аңламый. Пассажирлар арасында ул бердән-бер транзисторлы кеше. Ул хәзер кешеләрнең диккатен яулап алды. Аның елмаюында бер катлылык, ахмак тупас горурлык. Трамвайдан төшеп калгач та, колагыма шул мәче чыелдаган тавышлар ишетелә иде әле. Эдикларга да көз килгән. Бәс кунган беседкага үрмәләп үскән виноград сабаклары, яфраклары кыелгач, йылан скелетына охшап калганнар. Түтәлләрдә үскән матур чәчәкләрнең сары сабаклары гына тырпайып утыра. Ишек шакыганга җавап бирүче булмады. Өтүгә ишек үзе ачылып китте. Фатима карчык намаз укып утыра иде. Шушы ят шәһәрдә
Сәждәгә китеп утыручы карчык ничектер сәер тоелып китте. Шахзуарзадә Одессада революцияга кадәр татарлар бистәсе булганлыгы турында сөйләгән иде. Алар Одессадан мөселманнарны хаҗга йөртүче пароходларда тәрҗемәче булып эшләгәннәр. Дога кылгач, Фатыйма карчык намазлыгын җыйды. Минем белән ике куллап күреште. Эдик белән бергә кайтмагансыздыр бит? Юк, мин аны күптән түгел Ялтыда очраткан идем. Аның пароходы Ялтыга да йөримени? Керәм. Доңгыз малай, ялганлап йөри икән. Мин бит кайчаннан бирле алып барып Кырымны күрсәт дип яланам. Сез дә Кырымга киреп йөрисезме? Юк, без Поти белән Жданов арасында гына йөрибез. Потины беләм, Ждановны ишеткәнем юк. Шул элеккеге Мариуполь шәһәре инде, дидем мин. Мариупольны беләм. Кыз чакта анда кунакка да барганым бар иде. Фатыйма карчык өстәл әзерләргә кереште. Утыр, Габдрахман, бергәләп чәй эчеп алыйк. Таня апа эштәмени? Эштә. Галя да эшкә урнашты. Йорт сала торган конторда. Булай зарланганы юк үзенең. Бик ябыкты. Лащинка белән югарыга таш ташыйлар. Иптәше Нина укырга керде, Галяны алмадылар. Имтихан алучы белән бәхәсләшкән. Үзе бу турыда сөйләмәде, кеше аркылы гына ишеттек. Эдикнең эше бик әйбәт, дидем мин. Татьяна апа тынычлангандыр инде. Белмим, ничектер инде. Эшли башлаганнан бирле өйгә бер тиен акча кайтарганы юк әле. Галя акча алган сайын безгә бүләк алып кайта. Карчык өстендәге акка зәңгәр чәчәк төшкән фланель күлмәген тотып күрсәтте. Галя алып биргән күлмәк. Анага алып биргән бүләккә карчыкның сабыйларча сөенүе мине ничектер уңайсызландырып җибәрде. Минем дә бит ничә ел әниемә бүләк салганым юк инде. Иң зур, иң бөек идеяләрнең дә максаты гади халыкның тамагы тук, өсте бөтен, җаны тыныч булсын өчен тырышуга бәйләнешле. Бәлки, хыялың шушы өч иминлеккә багышланганда гына бәхеткә ирешеп була торгандыр. Бу катлаулы мәсьәлә. Пароходтан чыкканда бу йортка килүемнең төп максаты Галяны күрәсе килү иде. Аның институтка керә алмавын ишеткәч, кайтып китергә ниятләдем. Кызның йөрәк җәрәхәтен яңартасым килмәде. Хатларыма мин сезнең адресны язып җибәргәләгән идем. Җавап хатлар килмәдеме, дидем мин чыгып китәр алдыннан. Онытканмын икән. Сиңа 3 хат бар иде бит. Менә бит алар. Карчык өстәл астындагы калай сандыгыннан 3 хат алып бирде. Затлы зәңгәр конвертны шундук танып алдым. Икенче хат Өметгалидән иде. Сугыш чорындагыча эчпешмак итеп төреп җибәргән хат өйдән иде. Сәгать 4-тә мин пароходта булырга тиешмен. Таня апага, Галяга сәлам әйтегез, дидем мин саубуллашканда. Көтмәдең инде, ярты сәгатьтән Таня кайтачак, диде Фатыйма карчык. Тагын кыстый башласа калырмын дип куркып, тизрәк чыгып киттем. Тугызынчы бүлек. Феликсның туганнары янына кирип чыгарга да вакыт бар иде әле. Чкалов урамы чатлыгына җиткәч, троллейбустан төшеп 12нче йортны эзләп киттем. Ишек алдан 4 яктан таш дивар урап алган. Уртада бакча. Бакча уртасында басып торган мәрмәр кызның кулындагы тар авызлы шүлмәктән кайчандыр су агып торган булса кирәк. Хәзер фонтан корган. Ишек алды борынгы римлыларның патиосын хәтерләтә иде. Киң мәрмәр баскычтан 3нче катка күтәрелдем.
Алтылы номер кадакланган ишек яңагындагы төймәгә бастым. Коридор түрендә кыңгырау шылтыраган тавыш ишетелде. Ишек тавышсыз гына ачылды. Кем кирәк сезгә? Феликсның туганнарын күрергә килгән идем. Феликс хәзер монда яшәми инде. Яшәми сүзе гадәттән тыш аянычлы яңгырады. Беләм, дидем мин. Соңгы хатында Феликс сезнең янга кирип чыгарга кушкан иде. Коридорга кергәч, минем белән сөйләшкән кешене күреп алдым. Ул кибеп беткән кечкенә генә карчык иде. Феликсның китапларын сорарга килмәгәнсездер бит? Карчык мине баштан аяк тикшереп чыкты да үз соравына үзе җавап бирде. Китаплар өчен килгән булсагыз, соңга калдыгыз. Аларны җыеп алып киттеләр. Коридорны үткәч, рококо ысулындагы якты бүлмәгә кердек. Түрдә ике зур тәрәзә арасында җиз инкрустация белән бизәлгән кыйммәтле язу өстәле. Өстәл янында сыргылт күн белән тышланган биек кәнәфи. Стеналарның калган өлешен түшәмгә тиеп торган китап шкафлары биләгән. Миңа урын күрсәтеп, үзе өстәл каршысындагы кәнәфигә барып утыргач, карчык сорады. Феликсның хаты яныгыздамы? Хатны кесәмнән чыгарып аңа суздым. Без аның белән соңгы мәртәбә Батумида очрашкан идек. Соңгы очрашуыгызда Феликс нәрсәләр әйткән иде сезгә? Карчыкның эчкә баткан төссез иреннәре калтырый башлады. Куллары хәлсезләнеп, асылынып төште. Мин бер тын сүземне ничек башларга белмичә каушап тордым. Кәефе начар иде аның ул чакта. Үзләренең капитаны турында сөйләде. Үзара уртак тел таба алмауларына зарланды. Карчык минем сүзләремне юньләп тыңламый да иде. Ул һаман батист кулъяулыгы белән керфекләре кыйлып беткән коры күзләрен сөртә, авызы туктаусыз кыймылдап ниндидер сүзне пышылдый. Елап булмау газаплый. Карчык бармаклары белән бугазын сыпырып алды. Менә шушында нәрсәдер утырган да тын алырга бирми. Феликс сезгә сөйләгән булгандыр инде. Әтисе үлгәндә ул 3 кенә яшьтә иде әле. Аның әтисе революция елларында Ласточкин, Дмитрий Ульянов белән бергә эшләгән кеше иде. Узган ел аның турында китап язып чыгардылар. Феликсның әнисе опера театры җырчысы иде. Мәрхүмәнең гомере кыска булды. Карчык сөйләвеннән туктап, коры күзләрен сөртеп алды. Менә Феликсны да саклый алмадык. Минем башка бер кемем дә юк. Шунысын аңлый алмыйм мин. Нишләп бу фаҗига безнең семьяны сайлаган икән? Мин бит Феликс өчен генә яши идем. Хәзер яшәү миңа нигә кирәк? Карчык минем яндагы шкафны ачып, күн тышлы альбом алды. Менә Феликсның мактау грамотлары. Бусы 10-чыны бетергәндә бирелгән алтын медале. Ул сезгә сөйләгәндер инде. Фортепиано классы буенча музыка мәктәбен бетерде. 7-чедә укыганда ук аның шигырьләре Яшьләр газетасында басылып чыккан иде. Училищеда укыганда яхта йөртү буенча өлкә чемпионы иде. Нишләп аның бер генә сәләте дә кирәк булмады икән? Ни өчен ул бер генә җирдә дә төпләнеп эшли алмады? Мин аны гаделлек белән яшәргә өйрәттем. Бәлки аңа шуңа кыен булгандыр. Нилектән Феликс башкаларча яши алмады? Бәлки чыннан да талантлы кешене яратып бетерми торганбыздыр без. Андый кеше янында безнең томаналыгыбыз ачылып китә. Бәлки шунлыктандыр дип уйлап алдым мин. Карчык янында утыруы миңа газаплы иде. Мин урынымнан кузгалдым. Коридорга чыккач, карчык кулымнан тотып туктатты. Аның Мәскәүдәге кызын күргәнегез бар идеме? Берничә мәртәбә очраткан идем, дидем мин. Ниндирәк иде ул? Карап торуга бик чибәр иде, дидем мин. Еласам бераз бушаныр идем инде. Карчык мин ишек алдыннан чыгып киткәнче, ишеген япмыйча карап торды.
10-нче бүлек. Бу йортка каядыр китү өчен киләләр. Моннан чыгып киткән кешеләрнең күбесе кире әйләнеп кайта. Шуңа күрә вокзал ыгы-зыгысы яртылаш кына булса да яшәүгә охшаган. Аерма шунда, дөньядан бер киткән кеше кире әйләнеп кайтмый. Гасырлар ераклыгыннан караганда, безнең гомер дә вокзалга килеп киткән шикелле генә булып күренергә мөмкин. Яныннан үткәндә вокзал эченә керәсем килеп китте. Киң баскычтан күтәрелеп, юан колонналар арасыннан эчкә уздым. Бер нинди үзгәреш юк. Әйтерсең, монда шул ук мин Одессадан кайтып китергә дип поезд көткән төнне җыелган кешеләр. Мин йоклаган эскәмиядә үз урынында. Хәтта аякларын чемоданына куеп, бала имезеп утыручы хатын да мин кабатажда эшләгән арада урыныннан кузгалмыйча шушында утырган шикелле тоелып китте. Янәшә эскәмиядә солдатлар утыра. Ул төнне алар да монда иделәр түгел микән? Фани дөньяда бит берәүләр китеп, икенчеләр килеп торганга карап үзгәрми. Исемә Фатима карчык биргән хатлар килеп төште. Таныш эскәмиягә барып утырдым да, кулыма эләккән беренче хатның конвертын йырттым. Укый башлаганчы, Валерия сөртә торган хуш буйның таныш исе борыныма килеп бәрелде. Алик. Хатыңны алдым. Шулай булырга тиеш иде дә. Син кыргыйлыгыңнан арына алмагансың. Шул кирәк миңа дурыга. Көтмә, истерика ясамыйм. Аңларсың, ләкин соң булыр. Бер үтенечем бар сиңа, хатларымны кире җибәр. Бер нинди истәлек тә калмасын. Сау бул. Порт кызлары белән булган флиртта уңышлар телим. Оныта язганмын икән, мин дурочка, сине ирек сөюче флибустьер итеп күз алдыма китерә идем. Син пароходта бәдрәфшис тартып йөрисең икән. Токым тарта торгандыр инде. Бер әйтә башлагач, әйтеп бетерим әле. Сине, җан кисәгем, университеттан вытурили, себеркеләп. Приказны үз күзем белән күрдем. Адио, сөеклем. Нинди пөхтә, матур сүзләр белән йөрәккә тондырды. Үзенең кызыл тырнаклы нечкә бармаклары белән тиремне тунап, ачылып калган нервларыма тоз сипте. Соңгы сүзенә ышанмадым. Ул минем ачуымны китерер өчен генә язган булса кирәк. Тизрәк Өмет Галинең хатын ачтым. Достым Габдрахман. Каникул вакыты бик тиз үтеп китте. Тагын лекциялар тыңлый башладык. Баграт та ширәм җирдән кайтты. Барыбыз бергә. Арабызда син генә юк. Безне Ленин тавындагы бинага күчерделәр. Һәр кем айрым бүлмәдә яши. Шундый рәхәт. Дәрес әзерләргә шундый уңайлы. Бары тик Стромынкада дүртәүләп яшәгәндәге шикелле үк күңелле түгел. Исеңдәме? Мин сиңа аттестатыңның нөсхәсен төшерү белән кире җибәр дип кисәтеп куйган идем. Син аны җибәрмәгәнсең икән. Личное делоларны тикшергән чакта синең документларың аттестатсыз икәнлеген ачканнар. Люсина эшеннән чыгарып ташлый язганнар. Хәзер аның күзенә күренергә оят. Мин бит аттестатның нөсхәсен төшерү белән кире кайтарып бирермен дип кенә сорап алган идем. Бу сүзне ишетү сиңа бик авыр булыр инде. Сине, дустым, университеттан чыгардылар. Приказны күрүгә без Баграт белән икәүләп деканга кердек. Ул әйтте, мин бер нәрсә дә эшли алмыйм, приказны ректорат язган, аннан соң гыйльми советтар расланган диде. Бу хатны уку белән отпуск алып Мәскәүгә кил. Кире университетка керү мәсьәләсен Министерство высшего образованиеда хәл итәргә кирәк. Аңла, язмышыңны үзгәртә торган мәсьәлә бу. Ничек булса да килергә тырыш. Кайнар студент сәламе белән дустың Өмет Гали. Ташлап киткәндә университет булай кадерле кебек тоелмаган иде. Әйтерсең, мине туган йортымнан урамга куып чыгарып, артымнан ишекне бикләп куйдылар. Минлек икегә бүленде. Аның берсе тәмам төшенкелеккә бирелеп беткән иде инде. Икенчесе сер бирмәскә.
юанырлык дәлил табарга тырыша. Сер бирмәскә эндәүче як мәш килеп юатырга тотынды. Юкка исең киткән икән. Алар чыгармадылар, син үз иркеңнән чыктың. Юкка исең китмәсен, алар синең 3 ел җыйган белемеңне барыбер кире ала алмаячак. Чыгаруларына үч итеп, училищены бетергәннән соң, әдәбият белемен тот та мөстәкыйль рәвештә өйрән. Эш дипломда түгел. Белем алуның асылы фәнне үзләштерүдә, мөстәкыйль фикер йөртергә өйрәнүдә. Әбу Галисинаның югары белеме булмаган. Тукайның да вуз бетергәнлеген дипломы раслап тормаган. Ә сынауларны шпаргалка белән генә аударып баручы кайберәүләр университетны бетергәч, наданлыкларын гына капларлык диплом алачак. Ә син туктама, укы. Бу дәлилләр дә мине тулысынча юата алмады. Мин тизрәк әниемнең хатын ачтым. Хат башы, языгыз каршы. Сез ки чит илләрдән ужа күреп йөрүче Бәбкәм Габдрахманга, без ки туган авылымызда сезләрне бер күрергә тилмереп яшәүче Әнкәң Миңли Фәрихәдән күптин күк шуктин күк сәламнәремне таң җилләре белән сезнең тарафка затып, хәер фатиха теләп калды дип белерсең. Сәлам тамам, дөнья хәлләренә күчәм. Улым, нишләп күптән хат язмыйсың? Әллә берәр хәвеф-хәтәр булдымы? Әллә кысталанып ятасыңмы? Соңгы көннәрдә төшемдә җылан күреп саташкан идем. Нәрсәгә генә булыр икән инде? Шигендер алганда пычак белән чавып баш бармагымны җәрәхәтләгән идем. Кулым җилкәмә хәтле шишеп чыкты. Баулы врачына күрсәткән идем, больниска салдылар. Алла сакласын, сине күрә алмаенча үлеп китүем бар. Әстәгъфирулла. Шәвәли Тимерхан әйтә, доктордан язу алып, телеграм суктырсаң, малаеңны кайтарырлар иде ди. Үлеп нитеп китсәм, бәхил булулам. Хат яздыручы Әнкәң Миңли Фәрихә дип белерсең. Хатны язучы күршегез Ыркыя. Китмир. Хатны дүрткә бүкләп кесәмә салып куйдым. Кесәмә тыккач та тырнак астындагы шырпы шикелле хаттагы сүзләр вөҗданыма кадалып әрнетә иделәр. Мәңге бәхиллек юк сиңа бәдбәхет. Һавадагы торна тавышына әсәрләнеп, кулыңдагы чыпчыгыңны очырыр алдыннан әниең турында уйлап карарга кирәк иде сиңа. 11-нче бүлек. Аңлыйм, Рахманколов, диде өлкән штурман. Әниләребез күрсәткән игелекнең 100дән 1 өлешен дә кайтарып бирә алмыйбыз без. Бер сүзсез бирер идем ялны, ләкин закон бузарга хакым юк. Сиңа ял 11 айдан соң гына тиеш. Берәр төрле итеп законны бузмыйча гына оештырып булмас микән соң, Карл Янович? Белмим шул, отгулларыңда бик аз шул. Барсуков 2 ел ял итмәгән, үзем 3 ел. Җәен резервны кая куярга белмиләр иде. Хәзер пароходчылык бер-бер артлы яңа суднолар ала башлаган. Нишләргә икән соң, Карл Янович? Әлегә безне кая җибәрәселәре билгеле түгел. Капитан кайткач сөйләшеп карармын. Ул нәрсә әйтер? Василий Степанович кая китте соң? Арбитражда коткару шартларын ачыклап утыралар. Коридорда мине боцман эзләп йөри иде. Рахманкулов, сиңа махсус миссия тапшырыла. Бу турыда беркем дә белергә тиеш түгел. Боцман каютасын алып керде дә, кулыма накладной тоттырды. Шушы кәгазьне навигацион камера начальнигына кереп раслатып чык, аннан соң баш инженер кул куяр.
Шуннан соң тәэминат бүлеге начальнигі виза салыр. Виза салынганнан соң бухгалтерияга кіріп калькуляция ясат. Анда сиңа квитанция язып бирелер. Шул квитанция белән тәэминат бүлегенең подвалына төш тә кладовщиктан 5 литр спирт ал. Кайтканда бер генә тамчысын исраф итсәң дә, башың белән җавап бирәсең. Мин әйткән сүзләрне давай кабатлап чык. Кемнәр кул куярга тиешлеген һәм кемнән күпме спирт алырга тиешлегемне җентекләп сөйләп бирдем. Шуннан соң гына боцман миңа 5 литр сыешлы зур шешә тоттырды. Аллага тапшырдык. Карчыгадан кан, ябалактан йон, кошка киеккә түмгәк булып күрен. Шешәмне кочаклап траптан төшкәндә, өлкән механик Черногорский туктатты. Комсомол комитетында булдыңмы? Юк, булмадым әле. Хәзер үк отчет җыелышының протоколларын, сайлау бюллетеньнәрен илтеп тапшыр. Секретарьнең үзе белән дә танышып чык. Аңладыңмы? Аңладым, Владимир Александрович. Боцманның йомышын башкарганнан соң керермен инде. Юк, хәзер үк кер. Комсомол эше беренче чиратта эшләнергә тиеш. Бульварда кышкы салкын җил тәмәке төпчекләрен куа. Каштан агачлары астындагы эскәмияләр буш. Хәтта кадрлар бүлеге янында да беркем күренми. Археология музее яныннан үттем дә пароходчылыкка кердем. Ишек саклаучы мин эзләгән бүлмәнең кайда икәнлеген аңлатып бирде. Мин икенче катка мендем. Ишекне ачып тәвәккәл генә эшкә атлаган идем, кабинеттагы келәмгә баскач, кыюлыгым юкка чыкты. Шикләвек агачыннан ясалган лаклы зур өстәл артында Валерияның әтисенә охшашлы, гаҗәп матур бер кеше утыра иде. Секретарь өстәл каршысындагы кәнәфигә күрсәтте. Рәхим итегез, башта кыскача гына үзегез турында сөйләп алыгыз. Эшли башлавыма әле 6 гына ай. Мин секретарьның күзенә карадым да кинәт туктап калдым. Ул минем биографиямны белә иде. Сүзсез тору ничектер авыр иде. Мин көч хәл белән тагын сөйләргә тотындым. Әлегә буйдак, милләтем татар. Урынсыз сүзләр әйтүемне аңлагач, бөтенләй каушап калдым. Университеттан китүегезнең сәбәбе нидә? Секретарьның ашыкмыйча, тигез интонация белән сөйләшүе, хәрәкәтләренең салмаклыгы, хәтта сүздән туктаган арада уйчы белән шигәсен сыпырып алуына кадәр Валерияның әтисе кыланышларын хәтерләтә иде. Булай, сәбәпсез генә дидем мин, бер тын җавап таба алмыйча торганнан соң. Вакыт дигән нәрсә синең өлкән буыннан отып алган гадәтләрең белән исәпләшеп тормый. Әле авылда чакта гына райкомол секретарьләре Павел Корчагинга ошарга тырышалар иде. Өстә гимнастерка, галифе чалбар, билдә командирлар кайышы, аякта итек, карашта ялкынлы романтика иде ул чакларда. Ә хәзер комсомол эшенә яңа, чор таләбенә җавап бирерлек әзерлекле бюрократлар килә. Бүгенге көндә җитәкчелек итү өчен лозунг кычкырып йөрү генә җитми күрәсең. Хәзерге заман кешеләрен җитәкләү өчен партия җитәкчеләренә ошый белү, әшнәлек, кешеләрнең психологиясында бик яхшы белергә кирәк. Секретарьның кабинетыннан чыгу белән навигация камерасына юл тоттым. Заявканы раслата башлагач, боцман әйткән сүзләрнең дөрес икәнен аңладым. Минем белән локаторга запчастлар алырга кергән диңгезченең заявкасына навкамера начальнигы карап та тормыйча кул куеп җибәрде. Минем заявкамны җентекләп укып чыкты, бик озак уйланды. Авызын гына кыймылдатып хисаплап алгач, 5 литрны эчкә киметеп заявкага кул куйды. Тәэминат бүлеге мөдире дә үз өлешен киметеп кул куйганнан соң заявкамны тотып кладовщик янына төштем. Ул минем заявкама карап та тормады. Юк, безнең складта спирт диде ул, заявканы күрсәтү белән. Башта миннән сорарга кирәк иде. Буш шешәне Шахзуарзадәгә кайтарып бирдем. Ул артык гаҗәпләнмәде дә.
Сәлетсіз кіші екенсің, Рахманқұлов, дейді ол. Бұлай болғаш, үзіме барыға туры келе инде. Он екінші бөлік. Үлкен штурман екінші түрлі айтты. Бәхетлі кіші екенсің, Рахманқұлов. Капитан сізге отгул беруге рұқсат етті. Шылманны ремонтқа қоялар. Ремонттан соң аны шет елге еруші линияға қойырға тиішлер деген хабар да бар. Штат қысқартыла. Шатлығым ішіме сыймады. Сіз көрсеткен игіліклеріні неше қайтарып бітірермін енді, дедім мен. Бригаз жиддиленіп кетті. Әжетке ішленген игілік болмай ол. Әгер шыннан да мен сізге яқшылық ішлей алған болсам, сіз де кімге де болса яқшылық ішлегіз. Ол кіші тағын бір кішіге игілік көрсетсін. Әгер мен көрсеткен әйбәт мүнәсәбәт шушы ел белән дүнияға таралса, мен шексіз бәхетле булыр идем. Мен бит идеалист, Рахманқұлов. Үлкен штурман мені ялға жибәру турында приказ язарға отырды. Табел кенәгәсен алып, тиешле ял көннәрен санады. Язуыннан тоқтап елмайды. Ұзақламай диңгезчеләргә айына 4 ял көне бирәчәкләр дип сөйлиләр. Әлегә 2 генә. Октябрь бәйрәменең 2 көне белән 14 тәүлек чыкты. Карл Янович приказ кагазын миңа сузды. Капитан кул куйгач, кадрлар бүлегенә илтегез. Бүген приказ алсагыз, иртәгә бухгалтериягә эләгер. Зеленовскийның кабинеты каршында 10-тән артык диңгезче чират тора иде. Мин чиратның койрыгына барып бастым. Бүген инспекторга эләкмәсәм, 2 ял көне әрәм үтәчәк. Мин ишек янында торган егеттән үтенеп сорадым. Рәхим итеп, инспекторга тапшыра алмассыз микән? Арттарак торучылар шаулый башладылар. Без дә иртәдән бирле торабыз, диде өлкән яшьтәге диңгезче. Чиратсыз керәләр дә китәләр, ә без һаман көтәбез, диде икенчесе. Рахманқұлов, тагын резервка утырдыңмыни? Ишек янында ук диярлек резервта бергә яшәгән боцман Жора басып тора иде. Ял алдым, приказны инспекторга тапшырырга килдем, дидем мин, таныш кеше очрауыма шатланып. Бас минем алга, ул монда торган иде диярмен, дип пышылдады Жора. Мин Жора алдына бастым. Эй, нахалюга, чиратсыз кермәкче буласыңмыни? Диде өлкәнрәк бер кеше. Валлахи, миннән алда иде ул. Ышанмасагыз, менә бу егеттән сорагыз. Жора ишек янындагы егеткә төртеп күрсәтте. Во дает, прохиндейлар сез икегез дә, диде ишек яндагы. Ул әле яңа гына килде. Өлкән яшьтәге диңгезче ишек янына килеп басты. Ану отваливай, кая караман нахальство. Матай, кореш. Ша, жлобня, мин аны үз чиратыма кертәм. Давай бас. Телеңне әрәм итеп сөйләшмә шантрапа белән. Жора мине үз чиратына бастырып читкә тайпылды. Миннән алдагы матрос кіріп чыккач, Зеленовскийның кабинетына атладым. Кайсы пароходтан? Шылманнан. Башка судныга күчерүне сорап килдеңме? Юк, отгул приказын китердем. Зеленовский сузылып қолымдағы приказны алды. Иртәгә төштән соң бухгалтерияга кіріп акча алырсың. Бүген үк хәл итеп булмыймы? Юк. Жора мине коридорда көтеп тора иде. Ну, синнән 200 грамм, диде ул. Жораның игелеге өлкән штурманныкына охшашлы түгел иде. Түләүле игелеге иде бу. Сатыла торган яхшылык. Кая керәбез, дидем мин. Яраграк барсак, минем вәгъдәм үзгәрер дип курыкты булса кирәк, Жора каршыдагы подвалга төртеп күрсәтте. Шәрык кухнисында бик тәмле шашлык пешерәләр. Официанткалары да миңа таныш.
Әйдә керәбез, таныштырам. Подвал шығырым толы иде. Жора таныш официанткасын эзләп тапты да, кухнядан 2 урындык алып чыкты. Бушрак өстәл табып урнашкач, Жорадан сорадым. Сергей белән Игорьнең кайда икәнлекләрен белмисең? Икесе дә танкерга эләктеләр. Новороссийскидан нефть ташыйлар. Ә үзең һаман резервтамы? Син киткәч, бер мәртәбә Франциягә барып кайттым. Яныбызга официантка килеп туктады. 200 грамм ак, 1 стакан коры шәраб, 2 шашлык. Кабымлыкка зәйтүн җимеше белән виноград дидем мин. Жора минем кабыргама төртте. Мин 2 тәүлек һава белән тукланып йөрим. Тагын берәр нәрсә ал. Шашлыктан тыш 2 лангет, табада кыздырган скумбрия, 3 өлеш ботка дидем мин. Жораның күңеле булды. Ул минем кулымны кысты. Бичта чакта да мин сине башкаларга караганда ныграк ярата идем. Син хәзер супер, Ллойд матросы. Токым бар синдә. Берләккәч, шул Марсельга йөри торган пароходта төпләнеп калырга кирәк иде, дидем мин Жорага. Кышын мин үзем дә бичта утырмас идем дә, 2нче рейска алар мине алмадылар. Марсельда ярга чыккач, иптәшләремне югалтып адашып йөргән идем. Кадрлар бүлегенә хәбәр иткәннәр. Вакытлыча визамны яптылар. Визасыз беләсең. Ярты ел эчендә Жора шактый үзгәргән иде. Ябыккан, төсе беткән, хәтта мактанмый башлаган. Бу сыйфаты миндә ниндер авыр тойгы уятты. Бу егеткә нишләптер мактану килешә иде. Мактанмый башлагач, Жора авыру кешегә охшап калган. Мин аны юатырга ашыктым. Кабатажда эшләп кара. Әйбәт эшләсәң, виза ачарлар. Төшенкелеккә бирелергә ярамый. Жора ашавыннан туктады. Йөзү эшен бөтенләй ташларга исәп. Өйләнәм. Феодосиядә бер чучендра белән таныштым. Принцесса. 3 бүлмәле квартира бар. Ире летчик-испытатель булган. Мактана башлагач, ул ничектер матурланып киткәндәй булды. Әңгәмә үзеннән үзе җанланды. Стаканын бушаткач, ул илһамланып дәвам итте. Узган атнаны шушында мине Сергей сыйлаган иде. Игорьгә карап, ул да штурманлыкка укый башлаган. Укыган булсам, мин әллә кайчан капитан булып эшли идем инде. Жора тагын стаканына үрелде дә, аның буш икәнлеген күргәч, ялварып сорады. Төшермә маркаңны, Абдрахман, тагын 200 грамм ал. Жора алдына үземнең стаканны этеп куйдым. Алмыйм. Теләгән кадәр ашатам, исертү гөнаһын өстемә аласым килми. Шушы кабактан чыккач, Сергей белән морвокзалга киттек. Ул анда үзенең чудачкасын пароходка утыртып җибәрергә тиеш иде. Шунда морвокзалга баргач очраттым мин аны. Пароходка билет көтеп утыра иде. Август азагында беләсең, билет алуның ничек икәнлеген. Мин аңа 5 минут эчендә билет табып бирдем. Рәхмәт укый. Феодосиягә кунакка килде. Беләсең инде, мин кыстатып тора торган кеше түгел. Соңыннан онытуы бар дим. Чакырган чакта барып калырга кирәк. Тоттым да киләсе атнага килергә вәгъдә бирдем. Жора сөйләвеннән туктап ашарга тотынды. Тәлинкәсендәге ит кисәкләрен ул чәйнәмичә генә йотып җибәрә иде. Шул баруыңда ярәшеп тә кайттыңмы, дидем мин Жорага. Только аның бер шарты ошап бетмәде. Заочно укырга керсәң генә чыгам ди. Ә мин туганда ук югары белемле булганмын. Яңа белем өстәп булмый, баш миендәгесе кирәгеннән артык. Үзе булай ару кешемесең? Хатын кызларның барысы да бер төсле инде аның. Жораның сөйлисе сүзләре күп иде әле. Минем кесәмне тагы бераз бушатып алуда өмете юк түгел иде. Официанткага түләгәч, касса ябылганчы билет алып куясым бар. Ярый, саубуллашыйк. Калган әкиятләреңне киләсе очрашуда сөйләрсең, дидем. Мин сиңа билетны төн уртасында табып бирә алам, диде Жора. Теләсәң, правительственный вагонга урнаштырам. Юк, Жора, миңа гади самолетта, гади урында җитә. Сау бул.
Егетнең шашлыкны да калдырасы килми иде. Мине дә җибәрергә исәбе юк иде. Ике көймәнең койрыгын тоту һәр вакыт уңышсыз тәмамлана. Ишек төбендә сатулашып торган арада калган ике өлеш шашлыкны официантка алып китеп өлгергән иде. Бу хәл Жораның тәвәккәллеген көчәйтеп җибәрде. Ул тагын миңа тагылды. 13-нче бүлек. Безнең Караяр халкы кунак ярата. Кунак табылмаганда, урамнан үтеп баручы күрше Репьевка исереген сыйлап чыгарсалар да, авылдашларымның күңеле була. Бәлки, гомер буе кысынкы яшәргә өйрәнгән авыл халкы кунак сылтавы белән үзе дә сыйланып алу җаен тапкандыр. Караярның кунакчыллыгы турында картлар бер бик мәзәк хикәят сөйлиләр. Борын заманда безнең авылга бер төркем ат менгән кеше килеп кергән. Караяр кешеләре аларны 7 көн кунак иткәннәр. Атларына солы биреп, үзләрен мунча ягып сыйлаганнар. 8-нче көнне бу кешеләрнең Караярны таларга килгән ил басарлар икәнлеге мәгълүм булган. Шушы вакыйгадан соң җирдән, мал-туардан мәхрүм булгач, бүләк алып килү шарт итеп куела башлаган. Кунакка килүчеләр, читтән кайтучылар Караярга күчтәнәч тотып керәләр. Юл никадәр ерак булса, бүләк шул кадәр зуррак булырга тиеш. Миңа һичшиксез зуррак бүләк алып кайтырга кирәк булачак. Университеттан кулган, зимагор булып йөри икән дигән гайбәтне дә күчтәнәч күләме белән генә каплап булачак иде. Авиакассадан билет алгач, туры Одессаның үзәк гастрономына киттем. Кием кибетләре ябык. Ярый әле әнигә дигән кашемир яулык белән эре шакмаклы шотландканы алданрак алып куйган идем. Әни белән бер туган апага дигән алъяпкычлык, җизнигә дигән ефәк майка, Шәрифулла карчыгына дигән яулык, миңа хат язучы Ыркыя күршегә исле сабын белән гәрәбә алдан әзерләнеп куелган иде. Бригадирның мөгамәләсен йомшарту өчен алынган пустау кепка да күптән чемоданда ята. Шуңа күрә мин Дерибас урамындагы гастрономда кондитер товарлары бүлегенә юнәлдем. Күрше хатыннарына сәйлүн чәе, бала-чагаларга конфет, әнинең ахирәтләренә кара җимеш, йөзем ише ашамлыкларны акча кызганмыйча мул итеп алырга кирәк. Күчтәнәч алучыларның күңелләре булса, алар 2нче көнне үк Фәриха малае байып кайткан, кычак-кычак күчтәнәч таратты дип сөйләячәк. 3нче көнне сайыскан койрыгы информациясе Фәриханың малае зур урында икән, башында генерал картузына әйләнәчәк. Мичпынка алып киергә дә онытмаска кирәк әле. Өстәге сырманы күн тужурка итеп күрсәтү өчен киемнән дә яхшы фуражка кирәк. Тәэминат бүлеге янында баш киемнәре тегә торган ателье күргән идем. Мин шул якка юл тоттым. Ателье үзе тавык китәге кадәр генә булса да, аның пыяласына алтын хәрефләр белән баш киемнәре ательесе дип язып куйганнар. Пыяланың бер ягында хуҗасын һавага күтәреп очыртып алып китергә әзер торган очучылар фуражкасы. Икенче ягына ялтыравыклы җир краб тагылган диңгезчеләр мичманкасы сурәте ясалган. Ательеның заказ бирүчеләрдән бүленгән өлешендә шандыр бер карт белән таза яшь тегүче утыра. Карт революциягә кадәр ясалган зингер машинасы белән нәрсәдер тегә, ә яшьрәге яңа теккән фуражканы үтүкләп газаплана. "Сёма, кара әле, клиент керде түгелме соң?" диде карт тегүче. Яшь егет бармагын төкерекләп үтү астын сыпырып карады да, "Әйе, клиент шул, дядь Лёнь", диде. "Заказчикны якты йөз белән каршыла дип мин сиңа әйтмәдеммени?" "Мин әйтмәдең дип әйтмим бит. Рәхим итеп түрдән узыгыз, кадерле клиент. Нинди йомыш белән килдегез?" Карт тегүче гаҗәп ягымлы итеп миңа урын күрсәтте.
Фуражка тегеп бирмәссезме дип килгән идем, дидем мин тегүченең мөнәсәбәтеннән ри башлап. Кайчанга кирәк сезгә ул фуражка, диде карт тегүче. Иртәгә отпускыга китәм, дидем мин. Бер тәүлек эчендә өлгерә алмыйбыз шул, хөрмәтле клиент, диде яшь тегүче. Матур фуражка кияргә теләүчеләр миллион, ә без кызганычка каршы икәү генә. Сау булып торыгыз, алай булгач, мин ишек тоткасына үрелдем. Сёма, әйбәт кешене шулай буш кул белән чыгарып җибәрәләрмени? Шибәр егет отпускыга кайтам ди бит. Анда сөйгән яра бардыр аның, танышлары, дуслары бардыр. Алай ярамый, Сёма. Сайлап бир-берәр матурракны. Үлчәп кенә булса да карасын. Тегүчеләр эшләрен читкәрәк этеп куйдылар. Яшь тегүче хәсрәтле кеше кыяфәтендә уйланырга кереште. Пароходчылык начальнигына теккән мичманка бар да барын. Башка клиентка биреп җибәргәнемне ишетсә, Одессада җир титреү булачак. Алла сакласын. Биреп җибәр дип әйтмим бит мин. Шушындый шибәр егетне буш җибәрмиләр инде. Киеп кенә булса да карасын. Сёма бармак очлары белән генә тотып, яңа үтүкләп бетергән фуражканы минем түбәмә утыртты да берничә мәртәбә өреп куйды. Кая китте теге фуражка алырга килгән шибәр егет, диде карт тегүче. Күрмисезмени, ул нәкъ сезнең каршыгызда утыра, диде Сёма. Менә бу иптәшме? Юк, бу ул егет түгел, бу бит адмирал. Карт тегүче шаккатып кулларын җәеп җибәрде. Кинәт үземә чит кеше күзе белән карап алдым да, үземнең адмирал икәнлегемне аңладым. Йөрәгем дөп-дөп тибә башлады. Я Хода, мичманканы салдырып алсалар, бетте баш. Тотлыгып сорадым. Күпме торасың бу фуражка? Кеше башында шулай матур утырган мичманканы беренче күрәм. Одесса кызлары ияреп йөри башласалар, гаҗәпләнмәгез. Сез хәзер Ив Монтан, Жерар Филипп. Салдырып алуларыннан куркып, фуражканы ике кулым белән басып тоттым. Хакын әйтегез, күпме тора? Мондый фуражканы бернинди акчага да табып булмый. Бу бит сәнгать, иҗат итеп тудырылган нәрсә, диде карт тегүче, фуражканың арзан китәсенә хәтере калыр шикелле итеп. Урамга чыккач кына арткан акчаны кайтарып алырга онытуым исемә төште. Портка җитәр алдыннан фуражкамны салып карадым. Иске тукымадан тегелгән булуына карамастан, гаҗәп матур иде минем мичманка. Траптан күтәрелгәндә фуражкамны Бурсуков күреп алды. Мичманканы кара материядан төгәләр. Син җүләр Крәнсу яшелне алгансың. Мондыйны урман караучылар гына кия бит, диде ул. Иң чибәр кызның да эзләсәң гаебен табып була. Матурлыкның нәрсә икәнлеген аңламый иде минем дустым. Матурлыкны безнең соклану ясый. Шулай да фуражканы каютада калдырып китәргә туры килде. Ул бераз чалышрак та иде. Кия башлагач, башыма да сыймады. Дүртенче бүлек. Двигательләр үкереп һава суыра. Аэродром артка таба агыла башлады. Тизлек һаман арта. Бетонкадан читтәрәк түбәләрен генә күрсәтеп торган прожекторлар тоташ сызыкка әйләнеп күренә башладылар. Ниһаять, самолетның дерелдәве йомшарды. Тәгәрмәчләр җыелып уяларына кереп утырганда, очкыч калтыранып куйды. Канатлар һавада асылынып калдылар. Ил-18 сул як виражга янтайды. Иллюминатор каршысыннан шәһәрнең соргылт кварталлары, Крәнсу бакчалар, ак яллы дулкыннар белән бизәлгән яшькелт диңгез шуышы бузды. Самолет курска ятты. Менә таныш калтырану. Очучы автопилотны кили. Дерелдәү бетте, хәзер самолетны автопилот алып бара. Хәзер алар тәмәке кабыздылар дип уйлап алдым мин.
Шушы мизгелдә салон ишеге ачылып китте дә, сәгать күкесе шикелле матур булып безнең янга стюардесса килеп керде. Уважаемые пассажиры, русча белдерүдән соң стюардессаның назлы иреннәреннән салонга серле чит ил сүзләре коелдылар. Belt fasten, no smoking, thank you. Үсә бит техника, шайтан алгыры. Без үзебез дә үсәбез. Мин университетта зур юз, бәләкәй юз, амфибрахий, анапестларны ятлап азапланганда, Аэрофлот турбореактив лайнерлар белән коралланып өлгергән, стюардессалар инглизчә сөйләшә башлаган. Тышта 50 градус салкын, ә без самолет салонында күлмәк якаларын ычкындырып утырабыз. Тышта һавасызлык, вакуум, ә без җирдәге кебек басымлы салонда калорифер өргән саф һава сулыйбыз. Әгәр шушында утыручы пассажирларга без әле моннан 5-6 гына ел элек P2 самолетына утырып, шушы биеклеккә күтәрелгәндә, каты бүлмәс өчен өскә мех комбинезон, аякка эт тиресеннән теккән унты, кулыбызга җылы крагалар кия идек дип сөйләсәм, ышанмаслар иде. 4000 метр биеклеккә күтәрелү белән кислород сулый башлый идек. Кислород маскасына борыннан аккан сыйыклык боз булып каты. Ә монда биеклек тә юк, тизлек тә. Мамык сахрасы өстеннән безнең самолеттан төшкән күләгә генә шушып бара. Әкият дөньясыдыр бу. Техника үсә, камилләшә. Техникага ияреп, адәм балаларының табигате дә камилләшер. Киләчәктә яшәячәк кешеләр ызгышу, алдашу, мал җыю, данга, властька үрмәләүне бөтенләй белмәсләр. Әгәр җир йөзендә гел уңай сыйфатлы кешеләр генә калса, тормыш ничек булыр иде икән? Тукта. Нәрсә ул уңай сыйфат? Лохмачевка уңай күренгән сыйфат минем өчен дә уңай була аламы? Берәүләргә башын иеп нәрсә кушсалар шуны үтәп йөргән кеше уңай күренә. Икенчеләр үз фикерен алга куеп, максатын эшкә ашырып, гәүдәсен төз тотып йөрүче горур кешеләрне уңай саный. Бәлки, гомер буе куштанлык, икейөзлелек белән көрәшеп, авырлыкларны җиңә барып яшәү генә адәм баласына бәхет бирә торгандыр. Фани дөньяның газаплы рәхәтенә, хезмәтнең авыр ләззәтенә ни җиткән? Юк, фәлсәфә аша гына яшәү серен аңлап булмый. Яшәүне яшәү үзе генә аңлата ала. Фәлсәфәгә бирелеп утырган арада самолет Внуково аэродромына килеп тә җитте. Привод станцияны үткәч, самолет сул як вираж белән утыру курсына чыга башлады. Стюардесса тагын ике телдә утыргыч каешын эләктерергә, тәмәке тартмаска, дулкынланмаска, тәртипле булырга кирәклеген аңлатты. Яшеренгән җирдән дөпелдәп шассилар чыкты. Канат астындагы закрылкалар лайнерның тизлеген сүндерделәр. Самолет йомшак кына итеп җиргә утырды. Двигательләр берничә мәртәбә көчәнеп үкерделәр дә тынып калдылар. Ишеккә трап куйдылар. Без Мәскәү җирендә идек инде. Билетымны бөгелмәгә очарга көйләгәннән соң, автобуска утырып, университетка дусларым янына юнәлдем. Он бишенче бүлек. Ябыккансың, диде Өметгали күрешкәннән соң. Кычкырган, кулымны сыта яздың. Эшчеләр сыйныфы таза булырга тиеш. Өметгали үзе бер тамчы да үзгәрмәгән иде. Башында шул ук ак белән чиккән 4 кырлы кара түбәтәй. Өстендә 3 арыктан киеп килгән искерә белми торган костюм. Кышкы сессиягә килдеңме, диде Өметгали. Дөрес эшләгәнсең. Үтеп барышлый гына кердем, дидем мин. Иртәгә Быководан әни янына очам.
Әйдә керик. Гали қолымдағы чемоданны алды. Арғансыңдыр, ерак юл бит. Без хәзер айрым бүлмәләрдә торабыз. Ике бүлмәгә айрым душ, туалет. Минем белән янәшә бүлмәдә болгар студенты тора. Баграт кем белән? Ул да бер үзе, аның күршесе чех малае. Мыштаков та сезнең яныгыздамы? Юк, ул Раменскийга күчте. Өйләнмәгәндер бит? Гали сәйр итеп елмайды. Теге сигара төпчегенең Черчилльнеке түгел икәнлеге ачыклангач, коллекциясын сатып, эт алды. Гади эт түгел, җир йөзендә сирәк очрый торган ниндидер затлы токым. 30-дан артык медале бар. Этнең әби-бабалары да мәшһүр булганнар. Шул турыда әллә ничә печать баскан документлары бар. Университет ишек алдында бакча аша А секторына кердек. Гади, бераз кырысрак диңгез тормышыннан соң мондагы яшәүнең үзгәлеге аеруча күзгә ташлана иде. Студентларының киенүләре дә гел икенче төрле, үзләрен тотулары да диңгезчеләрнекенә охшамаган. Алар миңа хәзер ничектер ят күренәләр иде. Лифт көтеп торучылар янына килеп бастык. Мин Галидән сорадым. Мыштаков этен югалтудан куркып тулай торакка күчмәдемени? Тулай торакта эт тотарга рөхсәт ителми. Мәскәүне бетереп бүлмә эзләп карады. Этле кешене фатирга да алмыйлар икән. Шулай интегеп йөрде дә, башка юл таба алмагач, Раменскийга күчәргә мәҗбүр булды. Күрсәң, син аны танымыйсың. Ябыкты, өз башы аламаланды. Үзе аш йөри. Этенә көн сайын 5 ши йомырка, кило ярым ит, 2 мәртәбә сөткә пешкән солы буткасы ашата. Шушы рационны бозсаң, этнең токымы начарлана башлый ди. Үз токымы начарлануы турында уйламый икән дидем мин. Безнең боцманга сөйләсәң, бу кеше үзенең арт санына мажара эзләп йөри икән дип әйтер иде. Гали елмаеп куйды. Курста сине дә тилерәк кешегә саныйлар бит. Яныбызга кырып ясаган орчыктай матур гәүдәле негр кызы килеп басты. Гали минем кабыргама төртте. Безнең Баграт Аргентинадан килгән муллаткага гашыйк, ә кыз үзенә борылып та карамый. Артык мавыга ул, басылырга да вакыт җиткәндер дидем мин. Ширәм җирдән кайтканнан бирле көне-төне сценарий яза. 12нче катка күтәрелгәч, лифттан чыктык. Багратны да чакырыйк әле. Гали туктап, бер блокның ишеген ачты. Алгы бүлмәнең уң ягында душ, сулда бәдрәф, ә түр якта һәр айрым 2 бүлмәнең ишекләре. Гали Баграт яши торган бүлмәнең ишеген тартып карады. Янәшә ишекне шакыды. Бүлмәләрнең бикле икәнлеген күргәч, Гали кәгазь кисәгенә нәрсәдер язды да ачкыч тишегенә кыстырып куйды. Галинең бүлмәсен Багратныкыннан кухнягына аерып тора иде. Без дустымның гүрнәшәсенә үттек. Уң як стена буенда өстәл, 2 урындык, сул якта кәнәфи белән секретарь урнашкан. Бүлмә якты һәм иркен иде. Мин соклануымны яшерә алмадым. Монда яшәүчеләрнең берсе дә начар укымый торгандыр инде. Шартлар нинди бит, ә? Калган булсаң, син дә шушылай яшәр идең. Ашханәсе, кафесы, рестораны үзендә. Почтасы, парикмахерская, кер юа торган урыны барысы да бар. Теләсәң спортзалга төшеп волейбол уйнарга, бассейнда коенырга була. Уку тәмамланганчы шушы бинадан чыкмыйча яшәрлек. Гали чәйнеккә су алып плитәгә утыртты. Өстәл тартмасыннан каклаган ит чыгарды, ләваш турады, кипкән җимеш куйды. Яшел чәйне чынаякларга агызганда, бүлмәгә Урта Азия мөселманнары сулышы исе таралды. Дустым хозурланып тәлинкә читеннән чәй чөмерә. Түгәрәк матур йөзендә тынычлык һәм горур канәгатьлек. Аның һәр хәрәкәтендә дөньялар бүген дә тыныч, иртәгә дә тыныч булачак, бәхетле булу өчен адәм баласына иң элек тынычлык кирәк дигән ышану сурәтләнгән иде. Галидәге сабырлык йөрәкне юатып, күңелгә иминлек тойгысы кертеп җибәрде. Минем дустым шылтырап агып яткан арык янында үскән өрек агачын хәтерләтә иде.
Бу егет тә шул агач шикелле тамырларын тирәнгә җибәргән. Шунлыктан аңа давыл да, корылык та куркыныч түгел. Еракка таралган тамырлар аша аңа туктаусыз ашлама килеп тора. Чыннан да, 3 ел эчендә Мәскәүгә килеп киткән 5-6 дистә кешенең барысы да Өметгалигә кардәш, барысы да аңа ярдәмгә әзер иде. Өрек агачы шикелле Өметгали әле чәчәк ата. Вакыты җиткәч, мул итеп җимеш бирәчәк ул. Дустымның шушындый кеше булуы мине куандыра иде. Ә мин үзем нигә шундый була алмыйм икән соң? Тыныч, канәгать яши белү кешенең табигатендә түгел микән? Юк, анда гына түгел. Минем күңелемдә яшәүнең сурәте бар. Мөхиттәге тормыш минем күңелемдәге сурәт төсле булганда, минем җаным тыныч, мин бәхетле. Сурәтләрнең тәңгәллеге еш булмый. Милләтемдә катлаулы процесс бара. Бу суфи кадерле дустыбызны үзенең сыек чәе белән сыйлый түгелме соң? Килеп керү белән Баграт мине кочаклап алды. Тукта, карыйм әле, пират тормышы нишләтте икән сине? Төскергән, егетләнеп киткәнсең. Багратның үзендә дә үзгәреш бар иде. Ул тагын да чандырланган, бакенбардларын нигәдер кырып ташлаган. Яңакылары шәрәләнгәч, дустымның кылыч борыны тагы да зурайып киткән кебек күренә. Багратның өстендә шакмаклы ковбойка һәм әле модага да кереп өлгермәгән джинсы. Әйдә, утыр, дастархан янында сөйләшербез. Өметгали чәй ясарга кереште. Чәйне теге Страмынкага сине тикшергә килгән аксакалың эчсен. Пиратлар мичкәсеннән чимереп ром эчәләр. Баграт берничә минут юк булып торды да, өстәлгә 2 зур шешә китереп утыртты. Сценарий язылып беткәнче тамчы да йотмыйм дип кем ант иткән иде? Диде Өметгали. Мин бит Габдрахман килсә эчмим дип әйтмәдем. Дөньядагы иң якын дустыбыз белән очрашканда да мәҗлес ясамасак, җир йотуы бар. Баграт өстәлдәге шешәгә үрелде. Антыңны бозма дидем мин, Багратның кулыннан тотып. Аяк атлаган сайын шушы нәрсә белән аш казанын юарга сәбәп табылып тора. Очрашканда да шуны чимерергә кирәк, аерылышканда да шатлыкны да шуның белән чайкыйсың, кайгы хәсрәтне дә. Соңгы вакытта мин бу агудан курка башладым. Өметгалинең яшел чәен чимереп, шәрык хакимнәречә салмак кына гәпләшеп утырый әле. Син дә суфилана башлагансың икән. Баграт шешәне читкәрәк этәреп куйды. Ярар, минем иҗатларны юып та бер утырырбыз әле. Китүеңә үкенмисеңме соң? Үкенмим дидем мин. Безне юатыр өчен генә түгелме? Диде Өметгали. Түгел, чын күңелдән әйтәм, үкенмим. Бүлмәдә тынлык урнашты. Дусларым миннән ихлас күңелдән бирелгән дөрес җавап көтәләр иде. Алар моңа кадәр дә бу турыда күп мәртәбә сөйләшкәннәр, минем язмышым турында уйлаганнар булса кирәк. Әгәр хакыйкатьтән тайпылып, күз буяу өчен генә сөйләсәм, шушы ихлас күңелле дусларым алдында вөҗдансызлык булыр иде. Юк, яшерә алмыйм дидем мин. Университетны күргәч, йөрәгем әрнеп китте. Дөресен әйткәндә, сезнең рәхәтләнеп укып ятуыгызга көнләшеп тә куйдым. Пароходта эшләгәндә үкенгән чакларымда аз булмады. Шуңа карамастан, университеттан китеп мин дөрес эшләдем. Никадәр тырышсам да, мин Өметгали шикелле укытучы була алмас идем. Юк, университет бетереп чыкканда, минем белемем Өметгалинекеннән ким булмас иде анысы. Бәлки, дәрес бирергә дә остарып киткән булыр идем, яисә берәр редакциягә урнашып, мәкаләләр язарга да өйрәнер идем. Эш шунда түгел. Никадәр тырышсам да, укыту эшендә Өметгали шикелле бәхетле була алмас идем мин. Чөнки педагог булу Өметгалинең хыялы. Эшләгән эшең сиңа көн сайын куаныч биреп тормаса, сине диплом гына коткара алмый. Мин моны пароходта эшләгәндә аңладым. Сездән яшермим. Мин анда табак савыт җыештырып, ком составның каюталарын юып йөрдем.
Валерия бу турыда мыскыл итеп, бәдрәф шис тартып йөрисең икән дип язса да, мин хезмәтнең зурысы һәм кечкенәсе юк икәнлеген аңладым. Әгәр эшләгән эшең башкаларга да кирәк икән, аның нәтиҗәсе җәмгыятькә файда китерә икән, синең хезмәтең зур, үзең дөрес юлда. Тагын тынлык урнашты. Дусларым бер тын дәшми уйланып утырдылар. Баграт урыныннан торып тәрәзә янына барды. Китәр алдыннан син бу турыда сөйләгән идең инде, диде ул. Син менә бу сорауга фәлсәфә куертмыйча гына җавап бир. Бу эшеңдә эзләгәнеңне таптыңмы соң? Шушы урында төпләнеп калуыңа ышанасыңмы, диде Өметгали. Аның үзеннән Мәскәүгә орден алырга килгән ишарык карты Газиз Хуҗа сөаль алган иде. Хәзер чират минем үземә җитте. Дусларың алдында намус имтиханы тоту безнең өчен кирәк нәрсәдер. Бер тын уйланып торганнан соң булай дидем. Ышанам. Авырлыклар алда күп булачак. Бик нык тырышырга туры киләчәк. Әмма төпләнеп калуыма ышанам. Мин бит бала чактан ук зәңгәр диңгезләр артында яткан Зинзибар атавы турында хыялланып яшим. Диңгезче булу чын ир егет ише. Кан тарта. Пепел класса стучит в моем сердце. Баграт минем яныма килеп утырды. Без Өметгали белән синең турыда күп уйлыйбыз. Башта без сине сукбайлыкка чыгып китте дип белдек. Ялгышуын аңлагач, кире әйләнеп кайтыр дип көттек. Сине университеттан чыгару турындагы приказны күргәч, Өметгали белән икәүләп 3 көн ректорат бусагасын таптадык. Җавабың ихлас күңелдән булса, хәзер минем җаным тыныч. Ә минеке тыныч түгел, диде Өметгали. Син бит киткәндә читтән торып укуга күчтем дидең. Ә хәзер бу турыда әйтмәскә тырышасың. Дөрес, шулай дигән идем. Чыгармаган булсалар, укуны читтән торып дәвам итәр идем. Хәзер инде мөстәкыйль рәвештә укырга кала. Ләкин башта диңгезчелек училищесын тамамлыйм. Диңгездә йөзү авыр, җаваплы эш. Вазифаңның эшләнми калган өлешең иптәшләрең башкарга тиеш. Аларның үзләренеке дә җитәрлек. Һәр кемнең эше пароходның, экипажның иминлеген саклауга бәйләнгән. Диңгездә йөзгәндә тормышны шул кадәр ачык, җаваплы итеп тоясың. Ул синең һәр күзәнәгеңә бәрелеп үтеп торган шикелле, дидем мин. Дуслык хисе чиксез. Дусларың шундый якын. Бергә яшәүчеләрнең сулышларын тоеп торасың шикелле. Өметгали алгы бүлмәгә чыгып керде. Күршем йокларга ятты. Әкренрәк сөйләшик әле, диде ул. Минем күрше еш кына таң атканчы гитара чиертеп җырлап утыра, диде Баграт. Ничә айга бер мәртәбә очрашып та шамчылар шикелле кыланмыйк әле. Ничә ай янәшә яшәп, күршемнең бер мәртәбә кычкырып сөйләшкәнен ишетмәдем. Өметгали стенага таба ымлап күрсәтте. Буш вакытларын җыелышта уздыралар. Көн сайын стен газета чыгаралар. Әйдәгез, холга чыгып сөйләшик, диде Өметгали. Иркен тыныч холга чыгып, йомшак кәнәфиләргә чумып утырдык. Нигә Муштаков турында сорамыйсың, диде Баграт. Мин аңа сөйләдем инде, диде Өметгали. Анда шизофрения башланганын әйттеңме соң? Ул бит син куйган диагноз гына. Һәр кемнең үзе теләгәнчә яшәргә хакы бар. Җаны теләгән йылан ите ашаган диләр. Юк инде, диде Баграт кыза башлап. Шушындый киң, иркен дөньяны тарайтып яшәүне тормышка санамыйм мин. Безнең капитанның әйткән сүзләре искә төште. Ул да киң дөньяны ызгыш, талаш белән тарайтасыз дип ачуланган иде. Баграт Өметгалигә күз кысып алды. Валерия турында сорашмый бит әле, диде ул. Мин аннан 2 мәртәбә хат алдым. Нәрсәләр язам? Соңгы хәбәрендә хатларымны кире җибәр дип язган, дидем мин. Уку юлы башында ул синең турында бик еш сораштырды, диде Өметгали. Хәзер нигәдер күрмәмешкә салышып уза. Хәзер ул бик җитди имтиханга әзерләнә. Лекция беткәч, аны бер машиналы кеше килеп каршылый. Галстугын күлмәгенә бриллиантлы булавка белән беркетә.
Алтын кысалы кара күзлек киеп йөри. Берәр авантюристтер әле, диде Өметгали. Тәтиләнеп йөргән егетләргә ышанычым юк минем. Идеалист син, Өметгали, диде Баграт. Шәрык идеалисты. Әле һаман кешене киеменә карап каршылыйлар. Акылыңа карап озаталар. Озату вакыты җиткәнче, синең киемеңә карап билгеләгән урында утырталар, диде Баграт. Сабакташ кызларның күбесе башлы күзле булу турында кайгырта башладылар. Без генә уку белән мавыгып, егет чакның уза башлаган аңламый йөрибез. Гомер әкренләп үтә. Күрәсеңме? Таң да ата башлады. Без ишәүләп тәрәзә янына килдек. Мәскәү елгасы дуаланып Ленин тауына таба агып килә дә, тау итәгенә бәрелеп, кире Горький паркына таба борылып китә. Елганың теге ягында бульварлар, аннан соң Садовое кольцо кыршаулары эчендә зур шәһәр. Уртада өчпочмаклы Кремль, аның сарайлары, алтын гөмбәзле чиркәүләре канлы вакыйгаларның шаһиты булып тыныч кына утыра бирәләр. Университет каршындагы яр астында, яшел чирәмлектә Валерия белән сөйләшеп утыруыбыз исемә төште. Новодевичье зираты ягыннан хатын-кыз елаган тавыш ишетелә иде ул чакта. Хәзер мин кара яр турында уйлыйм. Самолет Быковадан бик иртә китә, өлгерә алырмын микән, дидем мин. Быкова 1 сәгатьлек юл инде ул, диде Баграт. Электричкага утырганчы вокзалга барып җитәргә кирәк бит әле, дидем мин. Үзгәртмәгән булсалар, метро сәгать 5-тә генә ачылачак. Алай булгач, әйдәгез, җәяүләп киттек, диде Өметгали. Без бит Урта Азия чүлендә яшәмибез, урамга чыгабыз да такси тотабыз. Бүлмәгә кереп калган ашамлыкларны ашадык та, минем чемоданны күтәреп урамга чыктык. Быковага баручы электропоезд кузгала башлагач, Баграт кайтышлый да тукта, әйтәсе сүзләремне онытканмын икән, дип кычкырды. Хәерле юл сиңа, Габдрахман, диде Өметгали. 16-нчы бүлек. Җәяүле кеше юлның һәр адымына үзенең хәләл көчен түгә бара. Атлы юлчы үрләренең текәлеген, чокырларының тирәнлеген һәм үтеп чыгасы елгаларның суы салкынлыгын тоймый калмый. Әле машинага утырып йөргәндә генә дә февраль бураннарының мәкерен, шеллә чорындагы эсселекне белә идек без. Ә менә хәзер самолетның йомшак кәнәфиендә йокымсырап утырып, 1200 километр араның ничек үтелгәнен сизми дә калганмын. Самолеттан төшеп, Бөгелмә аэродромының туфрагына басканда, туган җиремә кайтып җитүгә бер дә ышанасым килми иде. Кайтуыма күнегеп җитмәгән идем. Җаным артымнан куып җитә алмаган. Аэровокзалның баскычында таяк кочаклап кырпу бүрек кигән карт утыра иде. Картның өстендә җилән, аягында ката. Бу күренеш төштә түгел, өндә. Мин Татарстан җирендә. 3 ел кулланылмый эшемә җыелып яткан туган тел сүзләрен беренче мәртәбә шушы картка төбәп әйттем. Автобус көтәсезмени, бабай? Кадама барырга сәмәлүт көтәм, диде ул һәм диккать белән мине баштан аяк карап чыкты. Кызыгыз үзегез белән тормыймыни? Каданда тора, дур урында, врач булып эшләй. Тәнемдәге күзәнәкләр кинәт шымырдап алды. Тамагыма килеп утырган әшкелтем кайнар төерне йотып булмагач, тирән итеп һава суладым. Шәмдәлләрдә генә утлар янаны, Равельның болеросын, Брамсның Мадьяр биюләрен тыңлаганда шушылай тетрәнәм мин. Яраткан көйләремне тыңлагандагыча бер генә минутка күз алларым томаланып китте. Туган тел сүзләренә мәгънәдән тыш ниндидер йөрәккә якын таныш тойгылар сеңгән күрәсең. Картның 7 сүздән торган җавабында аның мине үз итүе, кызы белән горурлануы,
Елларның иминлегенә шатлануы һәм тагын әллә нинди куанычлы мәгънәләр бар иде. Безнең авыл картлары да үзләренең сиңа яхшы мөнәсәбәттә булуларын белгертү өчен кая барасың дип кенә сорыйлар иде. Сорау бирүче бу турыда сораштырып торуның кирәге юк икәнлеген дә аңлый, әмма эченә җыелган яхшылыкны белгертмичә түзә алмый. Комплимент әйтү гади кешеләрнең гадәтендә юк. Тешеләнүне яратмыйлар алар. Шунлыктан син әйбәт кеше, сине чын күңелдән ихтирам итәм диясе урынга, алар кая барасың белән генә шикләнә. Үтеп баручы моны яхшы аңлый. Түбән очка төшәм әле дип җавап кайтара. Бер-берсенә әйбәт мөнәсәбәттә булуларын шул юл белән аңлашканнан соң, аларның икесенә дә рәхәт булып китә. Карт белән сөйләшеп алу миңа мул ләззәт бирде. Үдең кайсы авылдыкысың, диде карт, гади халыкка гына хас табигый сизгерлек белән минем авыл малае икәнлегемне чамалап. Караярныкы. Их, соңга калдың. Әле яңа гына Октябрьский машинасы китеп барды. Сүзгә мавыгып, Октябрьский машинасына өлгерә алмый калганмын икән. Бераз көтеп торганнан соң, рейс автобусына утырып, Бөгелмәнең автовокзалына юнәлдем. Он җиденче бүлек. Автобус як-якка кар чәчрәтеп, Бөгелмә белән Баулы арасындагы юлдан чаба. Беренче мәртәбә шушы юлдан бәрәңге йөгенә утырып Бөгелмәнең аракы заводына килгән идем. Беренче мәртәбә шушы юл авылымнан, Татарстаннан аерып армиягә алып китте. Ул чакта кеше Бөгелмә үре Каф тавы биеклеге булып тоела иде. Бу юлы автобус аның үр икәнлеген дә сизмичә менеп китте. Бәләкәй чакта Рио-де-Жанейро булып яңгыраган Бәрәшәү, Сидней булып яңгыраган Исәкәү авыллары кино кадры шикелле генә булып чагылып калдылар. Наратлы үренең түбәсендә гигант кышка охшашлы промысел насослары күренде. Юл буенда киң диаметры бетон торбалар, тимер арматуралар өеп ята. Ничәмә чакрымнарга тишеп кереп җирнең майын суыралар. Майын гына түгел, туган туфрагымның кара канын. Ник күчтем үреннән, ак үзәне күренде. Шәһәргә әйләнә башлаган Баулы тагы да зурайган. Ак аръягында, Нарыш таулары битендә Октябрьский шәһәренең утлары балкый. Автобус Акбуаны, аннан соң Иске Баулыны читтә калдырып узды да, мине юл чатлыгында төшереп калдырды. 1200 километр ара 2 сәгать ярымда үтелде дип уйладым мин. Автобус көтү белән бергә исәпләгәндә 30 чакрымга 5 сәгатькә якын вакыт китте. Калган 8 километрны күпме дә җиңеп булыр икән. Минем белән бергә төшеп калган хатыннан сорадым. Сез Караярга кайтасызмы? Мин Смуга кайтам. Хатын буш чиләген җиргә куеп, юл буенда бер-берсенә сырышып утырган баракларга төртеп күрсәтте. Караяр ягына машиналар йөри микән? Кайчакта еш йөри, кайчакта бөтенләй йөрмәй, диде хатын. Сәфәр йөреп таушалган гадел юлдашымны җилкәмә салдым да алга атладым. Юл таныш, ният изге. 8 чакрым юл 3000 ярым җирдән кайткан кешегә нәрсә ул? Әмма аяклар башкача уйлыйлар иде. Ярты сәгать чамасы барганнан соң алар әкренләп сыкрана, карыша башладылар. Мин аякларымның нигә карышканнарын да аңлап алдым. Беренчедән, ботинкам җәяү йөрергә уңайлыдан түгел иде. Икенчедән, диңгездә йөргән арада мескен аяклар җәяү йөрүне онытып бетергәннәр. Пароход эчендәге иң ерак юл бак белән койрык арасындагы ара, төгәл 94 метр. Якын дустым чемодан да гаделсезлеген күрсәтә башлады. Ул барган сайын авырая иде.
Тәбәнәк кенә үрләр дә биегәя башлады, юл кантарлары да эреләнеп китте. Ә ботинкам имансыз аягымны кырырга кереште. Ярый әле безне оптимист итеп тәрбияләделәр. Борис Полевойның Мересьевы ике аягы да яраланган килеш никадәр шуышып барган. Ял иткәннән соң атакага ташлану нияте белән юл читенә чыгып утырдым. Кар шыгырдаган тавыш ишетелде. Біраздан ират сөйләшкән тавыш колак пәрдәсенә килеп бәрелде. Әнә сөйләшүчеләрнең шәүләләре дә кыймылдый. Яныма килеп җиткәч, шәүләләр тукталды. Ике кеше чана белән нәрсәдер тартып кайта иде. Бәй, кеше түгелме соң бу? Чумаданы өстендә утыра. Катып үлмәде микән? Шәүләнең берсе йодрыгы белән муеныма төртте. Бәй, Бәкер малае түгелме соң бу? Син монда нишләп утырасың? Миңа экспертиза ясаучы күршебез Шәвәли иде. Тиздән аның юлдашын да танып алдым. Җитәкче Җәләли. Валлаһи, мәрхүм Бәкер малае, диде Шәвәли карт урынымнан торгач. Нишләп карак шикелле төн уртасында кайтып йөрисең? Әнә Җәләлинең стаханы күн пальто киеп Лиҡабайға утырып кайтты. Җәләли карт киткелдәп көлде. Минем малай Свирлауның үзендә правдум булып эшли. Аның шинына карап Лиҡабайда утыру тиешле. Дөрес булса, Габдрахманны соңгы вакытта маха биргән дип сөйләделәр. Мин чанадагы әйбергә күрсәттем. Нәрсә бу дип сорадым. Нәрсә дип? Шәһәр нәмәстәкәе инде, диде Шәвәли карт. Нәмәстәкәй түгел инде, холодильник, диде җитәкче Җәләли юлдашын төзәтеп. Чумаданыңны чанага сал, диде Шәвәли карт, һәм минем чемоданымны алып, суыткыч өстенә беркетеп бәйләп куйды. Өчәүләп чанага җигелдек. Бу ике картның төн уртасында бәләкәй чанага салып суыткыч сөйрәп йөрүләре сәер тоелды. Шушылай интегеп йөргәнче, машина белән генә алып кайтырга кирәк иде. Авылда машина юкмыни? Сорасам, берне түгел, 5-не бирәләр, диде Шәвәли карт. Бу юлдан машина белән алып кайтсаң, кара ярга җиткәнче буламыкка әйләнә бит ул. Монысы ачыкланды. Авыл күләмендә иң зур кар базы була торып, Шәвәлигә суыткыч нәрсәгә кирәк булды икән? Менә нәрсә аңлашылмый иде миңа. Түзмәдем, сорау бирдем. Даманы шундый бит, Габдрахман, диде Шәвәли карт. Ашашка урыны башка. Кар базының үз кирәге бар. Байлыкларына чыдый алмыйлар, диде Җәләли ачыклап. Акчаларын кая куярга белмиләр. Корткама иптәш булыр, диде Шәвәли карт. Телевизорыбыз бар. Теге идән тузанын суырып сиберә торган нәмәстәкәйне дә алып бирдем. Монысы да булсын инде, дидем. Җилле нәрсә бит. Ишеген ачсаң, эчендә ут кабынып китә. Самавыр тавышлары чыгарып, матур итеп килеп утыра. Ышанмассың, эчендә җиздән ясаган ишәгеләре бар. Шул ишәгеләрдән газ йөреп тора. Шул газ суыта. Бер тын эченә башымны тыгып торган идем, менә дигән итеп тымау төште. Җитәкче Җәләли көткелдәп көлде. Менә бит наданлык. Ничек газ суыта алсын инде? Аны бит электричество суыта. Электр тишегенә приборны плюс ягы белән тыксаң җылыта, минус ягы кыстырсаң суыта. Шуны да белми бит ул надан. Бу картларга хәзер 70 тирәсе җитеп килә иде инде. Шул 70 елның 50-сен алар бергә уздырдылар. Тумыштан икесе ике төрле кеше, капма каршылыктан үзара уртаклык табалар иде. Шәвәли дөнья куучы, Җәләли җәмәгать кешесе иде. Колхоз төзегән елларда Җәләли брас председательлектә дә утырган. Җәләли төзегән колхоз аның үде төсле булыр инде дип, Шәвәли колхозга күрше авылга барып язылган. Контрлык күрсәттең дип, Җәләли күршесен экспроприировать итеп тә караган. Ә үзләре һаман бергә, аерылып яши алмыйлар. Ашы чокырына җиткәндә, ак ягындагы таулар артыннан ай калкып чыкты.
Шана тартып йөрү авырдыр бит, дидем мин. Әйтсәгез, Тимерхан да алып кайтып биргән булыр иде инде. Алар бәләкәй шананы санга сукмыйлар, диде Шәвәли карт. Машинага гына утырып йөрергә үрәнгәч, баяр булып беттеләр инде. Кара ярының түбән оч зираты янына килеп җиттек. Үртәмәй үреннән авыл күренде. Кара яр йоклый. Сирәк тәрәзәләрдә генә утлар җимелди. Иренеп кенә бер эт өреп алды. Полюс өстенә килеп җиткәч, компас угы үзен нәкъ шушылай сизә торгандыр. Аяк астымда озак еллар тойгыларымны тетрәндереп торган туган җир туфрагы. Тәндә ярсулы рәхәтлек. Минем күзәнәкләрем шушы җир туфрагыннан кергән аксымнан яралган. Авыл тирәсендәге урман шаулавыннан, шылтырап аккан чишмә, кошлар сайраган тавышлардан минем тойгыларым яралган. Мин шушында тәпи йөрергә, әннә әттә сүзләрен әйтергә өйрәнгәнмен. Шуңа күрә бу урыннан никадәр ераккарак китсәм, ул миңа шул кадәр якынрак тоела. Утны сүндермәгән, карчыгымның чәе җылыдыр әле, диде Шәвәли карт. Җәләли саубулашып өенә кереп китте. Аерылышканда Шәвәли итәгемнән тотып туктатты. Җәләли алдында сорамадым. Аның сүз таратып йөри торган гадәте бар. Синең теге профессорлеккә укый торган мәктәптән куып чыгарганнар икән дип сөйлиләр. Дөресме? Пүчтәк сүз, Шәвәли абзый. Мин хәзер профессорлардан да югарырак кешеләр янында эшлим. Күршем миңа шанды. Минем һаман югарырак күтәрелүемә куана иде ул. Шунда ук мине мактарга кереште. Булуың да җиткән инде синең, Габдрахман. Элек патшаныкы шикелле кокардылар тагып кайтып шаккаттырдың. Хәзер шундый дур кешеләр янында эшләйсең икән. Бәкер мәрхүм генә синең кеше булуыңны күреп куана алмады. Махы бирмәскә тырыш инде, яме? Шәвәли карт шанасын тартып үзләренең ишек алдына кереп китте. Безнең капканы кар баскан. Капка баганалары янтая башлаган. Чемоданымны койма аша ыргыттым да, тышкы якка салган сырынды аша ишек алдына сикердем. Әнием таптаган тар сукмактан баскыч янына килеп туктадым. Төз лапас кар астында калган. Бавы өзелгән кое сиртмәсе жираф скелетына охшап ишек алды уртасында моңаеп басып тора. Баскыч баганасына маңгаемны терәп, йөрәк тибү басылганын бер тын көтеп тордым да, имән бармагымның урта буыны белән 3 мәртәбә тәрәзә капкачын шакыдым. Тынлык. Тагын тәрәзә кактым. Тагын тынлык. Әллә өлгерә алмый калдыммы? Кинәт буыннарым йомшарып китте. Кем ул? Әни, аш, мин кайттым. Тәрәзә капкачының ярыгы аша сүлпән яктылык бәреп чыкты. Габдрахман, синме? Кайттыңмы, бәбкәм? Йөрәгемә бала чактан таныш газиз сулкылдау йөгерде. Өмет җанланды, дөнья түгәрәкләнде. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.